Әхсән Баянов. Аргы яр. Рафаэль Миргаязов укый. Сәфәр. Йылтыр күзле аю карашкысын кычаклап сөйде дә Наҗар, күпмедер елларны сыйдырган тыныч биләмәсеннән киң дөнья буйлата сәяхәткә чыгып китте. Күптән түгел генә Реаль чакырып торган Парижгамы, әллә Америкагамы? Юк, туган җиренә. Үзен тудырган һәм кычагында тирбәтеп үстергән тугайларына. Елганың киселгән башын яңадан ялгау нияте белән. Бер тәүлек, 2 тәүлек барды. Ис китмәле үзгәреш күренмәде. Бердән-бер үзгәлек шул, игеннәр биегәгә куйра төшкән. Тагын бер тәүлек узгач, район җитәкчеләре бүлмәсенә килеп керде. Елмаеп каршыладылар, шатланып кунак иттеләр. Урман ышыгына сыенып утырган умарталыкта өр-яңа бал белән чәй эчерделәр. Мәйе дә булмады түгел. Мәҗлеснең тәнәфес сыман бер тукталышында рәсми төстәрәк әңгәмә дә булып алды. Район җитәкчеләре үрнәк һәм гыйбрәтле мисаллар, соннар белән үз уңышлары, хәл-әхвәлләре хакында сөйләделәр. Наҗар бодай шауына сандугач сайравы кушылса гына, тормыш җырының гармонияле яңгыравына басым ясап, урманнарда кәккүк тавышларының, бүтән кыш моңнарының тынуга якынлашканын әйтте. Химикатлар белән эшли белү кирәклеген искә төшерде. Аны елмаеп тыңладылар. Аннары Наҗар туган җирнең төп урамы булган Тымызык елга суының ак кышлары, шилдиләре, шиләннәре, торналары белән чыңлап торган яшел заманнарны, буасыз вакытларда да ат кыендырган чакларны сагынып уфтанды. Бу сүзләрне кызгану кыяфәте белән тыңладылар. Аннары табигатьне саклау хакында нутыкка охшаган сөйләүләр булды. Тиешле предприятиеләр белән бу җәһәттән алып барылган эшне туктатмаячаклары турында вәгъдәләр ишетелде. Әмма сазлар һәм күлләрсез калган шәрә болыннарны яңадан терелтү вәгъдәсе ишетелмәде. Шул сәбәп белән Наҗарның кәефе кырыла язганны сизгәч, елганың киләчәген хуҗалар матуррак итеп сүрәтләргә тырыштылар әлбәттә. Беркем кушмаган килеш, төп эшенә кагылмаган бу четерекле мәшәкатьне үзенә ирекле рәвештә йөкләгән өчен аермачык мактап, соклану тойгылары сирпеп тә карадылар. Тик хәзергә эш шуннан ары уза алмады. Елга башын тергезү өчен гыйфриттәй экскаваторлар, бульдозерлар һәм кирәксә земснаряд трубалары белән килеп, тирә-як халык арасында шау-шу куптару мөмкин дип исәпләгән Наҗар шәрә болыннар буйлап бер үзе генә йөрергә мәҗбүр булды. Ләкин бу вакытлы тынлык, вакытлыгына ялгызлыктыр. Теге чакта ярдәмче хуҗалыкта тамчылардан ташкын җыелып шаулаган икән, монда Тымызык елга шундый хәлне мәгънәле итеп кабатлый алмасмыни? Тымызык елга. Күп еллар элек Наҗар әле бик бәләкәй чакта, йөзә дә белмәгәндә, нәкъ менә шушы коры ком саргаеп торган җирдә төнбоек чәчәкләренә алданып тирәнгәрәк керде. Чәчәкне өзеп тә өлгерде. Шул ук секундта аяклары су төбен эзләргә дә кереште. Таба алмады. Аннары ни булганын ул яр буенда хушына килгәч кенә төшенде. Тымызык су үзенең бер бөртек чәчкәсен дә жәлләгән иде ахры. Әмма чәчәк кулда. Наҗар да исән, аны коткарганнар. Ул чәчәкне чытырдатып кыскан хәлдә авылына таба атлады. Бераз үсә төшкәч, язгы бозлар актарылганда, тегермән арты күллегендә кайык төслерәк көймәдә йөзеп азаплана иде, артына борылып караса,
бөтен буаны тегермәне ие белән күтәреп, елга Ножар өстенә ябырылган. Язгы елга зурлыгындагы шорлама астында калачак Ножар. Бәлки секундтыр, бетәчәк Ножар. Мизгел эчендә ул кимәдән сикерде дә, ава түнә бөтен тармаклары белән бутала-бутала карлы-бозлы суны яра-яра бата-чума чыгып ярга капланды. Тик анда да тыныч ятарга хут юк иде. Котырган аю баласыдай, дүрт аякланып, малай биек яр башына үрмәләде. Тагын секундлар коткарды. Фаллар ачканда, әҗәлең су төбендә ята. Сак бул дип куркытулар булса да, Ножар судан барыбер айрылмады. Язмыш икән, язмыш. Ул аны бүтәннәргә калдырырга тырышып азапланмас. Үзенеке үзенә булыр. Һәм Ножар әле дә менә шул суны ярата. Төнбоек чәчкәсенә яңадан ташланырга, карлы-бозлы суда яңадан бата-чума буталырга әзер ул. Тик тымызык гүзәлнең элекке кодрәтегенә яңарырга, кабат кайтырга җыенмый шул. Сай суларда, чалбар балакларын сызганмыйча да аръякка чыгарга мөмкин. Аргыяр үзе дә тәбәнәкләнгән, сүзәкләнгән, инде су белән түгел, яшел чирәм белән күмелгән. Су алкынын сагына ярлар. Су алкынын сагына. Еллар узган сайын, күргән-кишкән дәрьялар зурайган сайын, тымызыкка булган мәхәббәт тә киңәя, тирәнәя бара. Сусауга охшаш тилмертә. Гомердә беренче тапкыр аккыш күргән дәрья һаман күңелдә. Күңелдә. Тымызыктан ары Ножар киңрәк сулар күрде. Кама, Бөек Идел. Алар белән дә язмышын бәйләде Ножар. Ул суларда да таныш аккышлар эзләде, әмма таба, күрә алмады. Тымызыкны да, аккышны да гомергә бер күрмәгән кайберәүләр алар хакында җырлар язалар. Шума чыга, әмма кыен булса да әйтик, аккышлы тымызыкны Ножар аңа җаны белән генә түгел, тәне белән дә тоеп ярата. Шума кешеләрдән көнли-көнли ярата. Сүзсез генә, тын гына. Уйлары да тымызыкның үзе кебек. Безгә дә бу изге елгаларны яңадан аккышлар белән кавыштырырга кирәк. Шунда гына алар хакында җырларга хакыбыз булыр. Ножар тымызыкка шундый ният белән кайтты. Ләкин аның максатын әле җитди кабул итмәделәр. Йылмайдылар гына. Якташлары Ножарны аңламады. Шуңа күрә ул хәзер аякларын ярдан салындырып, тагын аптырап утыра. Кичке нурлардан су өсте якты ут сыман кабынмады. Юк, әкертен тоныклана гына төште. Ниһаять тора-бара кап-кара төскә керде. Төннең үзе шикелле, мәгәр әле бит кояш батып кына өлгергән. Ник булай бу? Суна кичке шәүләләр каралтыр дип, башта тыныч калса да, кара төскә кулын тыгып карагач, һәм кул кап-кара чукка әйләнгәч, кара төснең нефть икәне беленде дә, Ножарның йөрәге жу итеп китте. Елга астыннан узган торба шартлаган иде. Икенче көнне бульдозерлар белән ярны ишеп, елганың яртысын будылар да җыелган суга ут төрттеләр. Төтене күк гөмбәзенә терәлгән илаһи янгын диярсең. Шулай кытыра-кытыра янды тымызык елга. Ут белән су кавышканын Ножар беренче кабат әнә шунда күрде. Һәм бүтән елга күлләрне, Каманы, Иделне күз алдына китерде. Шул ук көнне промыселлар идарәсенә барып, тавыш куптарып караган иде. Тынычланыгыз, гаепле кешеләр җәзасыз калмас дип юаттылар. Ләкин су өстендә балыклар ул җәзадан сөенешеп сикерерләр микән? Исән калган вак-төяк ташбаштан керосин исә аңкымый башлармы? Ножар шул сорауларга җавап көткәндә, идарә башлыгы кулына пиджагын алды да гафу үтенде. Ниндидер киңәшмәгә барасы икән. Тымызыкның чыккан җиренә бүтән районга баргач та әңгәмәләр шулайрак төгәлләнде.
Юк, киптерелгән җирне яңадан сазлыкка үрелдерүне яклаучы табылмады. Беркемнең дә бурычына да керми икән бу. Катырак сөйләшә башласа, аңа тагын сәерсенеп, хәтта кызганып карадылар. Юк, аңламадылар Наҗарны. Наҗар яшел шиксезлектә адашты. Тымызыкның инешкенә булган җирендә бер ярдан икенче ярга сикерә-сикерә арыгач, аяклары кай атласа, шул таба барды. Озак, бик озак барды. Атлый торгач, бер нәрсә ачыкланды. Дөнья Наҗарны алдаган икән бит. Эштә, хыялда һәм мәхәббәттә. Ләкин нишләргәдер кирәк. Ләкин баш чатнаганчы уйласаң да, тәгаен фикергә килү мөмкин түгел әле. Көн өйләдән авышкан тирәләрдә елганың буылган бер урынына килеп җителгән иде. Наҗар шундагы карт өянке күләгәсенә барып, йөз түбән капланды. Йөрәк ачыргаланып, үзе кычкырыр сыман иде. Күз яше шишмәдәй агып, инешне тутырыр кебек иде. Ләкин алай булып чыкмады. Йөрәккә һәм күзләргә өянке ярдәме килде. Күренмәс кайгы ажгырыпмы ажгырды. Синең кулыңда нишләп әле агачтан ясалган булса да кылыч юк. Син бит хәзер җил тегермәннәре белән сугышырга тиеш. Тиеш. Наҗарга бу уйдан бәлки кычкырып көләргә кирәк булгандыр. Әмма көлә алмады. Чөнки бу эшне аннан уңышлырак башкаручылар бар иде. Хи-хи-хи. Күтәрелеп караса, аргы ярда мәгърур карама тирәсендә яшь кенә ике кыз утыра икән. Икесе дә баштан аяк ялангач. Күзләрен угалады Наҗар. Юк, чын иде манзара. Теп-тере ике гүзәл нәрсәдәндер шатланып көләләр. Нәрсәдән көләләр икән шушы хәтле чын итеп? Күк зәңгәрлегеннән, яшеллек шиксезлегеннән, дөнья хузурлыгыннан. Әйе, күк зәңгәрлегеннән, яшеллек шиксезлегеннән, дөнья хузурлыгыннан һәм барыннан да бигрәк яшьлекнең үзеннән. Яшьлек үзе сәбәп. Һәм көлә чибәрләр, көләләр. Наҗарны күрәләрме икән? Ора күп булса, 200 метр чамасы гына бит. Бөтен нәрсә күз алдында. Ләкин алар өчен Наҗар әйтерсең юк. Тартынырга, ялангач ялчыкларын яшерергә уйламыйлар да. Яшьлекнең мәңгелек тантанасы хакында яшел шиксезлеккә аваз салалар бугай. Алар өчен Наҗар кыенсына икән, кыенсына бирсен. Алар өчен Наҗар күзләрен каплый икән, капласын. Әмма монысы да озакка түгел. Карамыйча булдыра алмый Наҗар. Карый да, уйлый да ул. Аргы ярда кешелекнең бөек тере картинасы. Кайда, нинди галереяда күргән иде Наҗар бу картинаны? Хәтерлигенә алмый әле. Тик шунысы хак. Чынлап та бар мондый сүрәт. Аның авторы да тел ичендә гына. Тик әллә нишләп әйттем дигәндә генә телдән ычкына. Кызларның берсе аяк үрә басты да, куллары белән күзенә төшкән чәчләрен аралый-аралый суга таба тагын да якынрак килә башлады. Әнә инде аермачык, таррак иңбаш, чамасын белеп кенә тагылган сирень чәчәкләре сыман пар тәлгәш, аркадан түбәнрәк калын ук булган тылсымлы тормыш. Шул тормышның ышанычлы дәвамы һәм сакчысы шикелле аппак аяклар, илаһи уйлар белән яктырган саф чырай һәм хәрәкәтләр, бөтенесе бергә ялуның нәрсә икәнен дә оныттыра. Шушындый да ак, шушындый да тере мәрмәр була икәнле, шушындый да уңышлы һәйкәл була икән. Моңарчы мәңгелек дигән бу гүзәллек җансыз, хәрәкәтсез иде. Монысы теп-тере, атлый әнә, иелеп су чәчрәтә. Иптәш кызына нидер әйтә-әйтә, суга керә һәм су чәчрәгән тавыш белән көлә дә чиркан чыгала. Ай, шундый җылы су. Аккышның үзе, йөзә генә. Күпме еллар сагынып эзләгән хәтирә кайтты лабаса. Җитмәсә ул ерак та түгел.
Җитмәсә ул якынайганнан якыная. Су уртасына җиткәч, әйе, Наҗарны күрде ул. Күрде дә текәлеп калды. Алай гына да түгел, мөгаен Наҗардан сүз көтә иде. Ә Наҗар артык сихерләнүдән һәм көтелмәгән бәхетеннән ни дә булса әйтә алу дәрәҗәсеннән ерак иде шул. Наҗарның авыр хәлен җиңеләйтү нияте беләндер инде, кыз аңа тел ачкычын үзе ыргытты. Сез нишләп коенмыйсыз? Шул кадәр әйбәт ләбасасу. Бу тавышка бер сүзсез ышану фарыз иде. Бу тавыш бары тик дөреслекне генә әйтә белә, һәм бары тик бәхеткә генә дәшә ала торгандыр. Һәм аны Наҗар кайчандыр ишеткән дә иде сыман. Кызның үзен дә Наҗарның кайчандыр күргәне бар иде шикелле. Кайчан? Кайда? Шунысын гына искә төшерергә кирәк. Хыялга ярдәм итәр өчен Наҗар «Сез кем?» дип турыдан-туры сораганын сизми дә калды. Шактый ук мәгънәсез сорау булгангадыр, кыз шаяртып кына җавап бирде. Мин аны каян белим? Мин сезне таныйм ахрысы. Мин дә сезне беләм. Чынлапмы? Чынлап ахрысы. Кыз шулай диде дә үз ярына таба атлыкты. Су читендә кыюсыз гына чупырдаган иптәш кызы инде аны көтә иде. Алар козлар каңгылдашкан мәгънә белән нидер сөйләшә-көлешә, Наҗар ягына күз ташлый судан чыктылар да киенергә керештеләр. Кыяфәтләре су тар гына лабаса. Егет кеше була торып, шуны да йөзеп чыга алмыйсыңмыни дип, сүзсез генә аръякка чакыра иде. Наҗар өнсез чакыруны ишетте, әмма каккан казыктай селкенә алмыйча тик торды. Үзен үзе онытыр дәрәҗәдә сихерләнгән иде ул. Кызлар куак артындагы зәңгәр автомобиль белән гүләп күздән югалгач кына хушына килеп, инде баскан җирендә урын таба алмыйча үрсәләнеп калды. Елганы йөзеп чык та автомобильне куып җит хәзер. Тик монысы инде бары тик хыялда. Аның да бик баянда гына мөмкин хәл. Әйтелгән 2-3 бертек сүзенә һәм үзен шактый ук иркен тотуына караганда, кыз аны чынлап та беләдер. Шулай булгач, сөйләшүдән дә баш тартмаячак иде. Әмма Наҗар янкы җылдавын тыңлап, үкенүдән, уфтанудан ара бер кая китә алмады. Яр читенә килеп, тагын аякларын салындырып, аргы якка күз текәп, озак, бик озак утырагына алды. Уйлана торгач, тагын бер нәрсә ачыкланды. Дөнья Наҗарны менә шушы рәвешле ымсындырган, шушы рәвешле алдаган икән. Моның бәясен бары тик дөньяның үзен дә алдалау чарасын табып кына кайтарырга мөмкин булачак. Наҗар ничәмә еллык күзәтүләрен, өен калдырып, сәяхәткә чыккан. Гомер мәгънәсе булган эше Европада бәхәсләр кузгата торгандыр. Наҗар сәяхәтче аюдай адашып йөри. Исеме һәм гаиләсе бөтенләй юкка чыктылар шикелле. Эш һәм кеше сак белән сык шикелле, бәлки бүтән кавыша да алмаслар. Наҗарның иң ышанган кешесе Фәнүзә дә. Әйе, башкалар белән буталып, ирнең кешелек дәрәҗәсенә, алай гына да түгел, гомер максатына, көтелгән ачышларына хыянат иткәч, дөньяда нинди изге нәрсә кала. Шуннан соң туган җиренә тиле өметләр белән кайтып, җил тегәрмәннәре белән сугышыр хәлдә йөргәннән соң, чын кеше икәнлеген тоюдан туктап, Наҗар үзен тик фамилия итеп кенә тоя башласа, ни гаҗәп. Дугасыз әрвахлар теге дөньяда шулай кая сугылырга белмичә кубарылып йөрерләр имеш. Исәннәрдән дуга килмәсә, мәңге шулай йөрерләр имеш дип сөйли иде Наҗарга әнисе ерак балалык елларында. Әнисе Наҗарга хәзер мондый тирән сүзләр сөйләргә тартына, ләкин Наҗар үзе сүз башласа һәм хәлен аңлатса, дугасын биреп, улын аш әрвах хәленнән коткарыр иде ул. Ләкин хәзер аның да файдасы тимәс шикелле. Монда хәзер мөгаен бүтән төрле дуга кирәктер.
Һәм ул доганы әле генә күздән югалган артык та гүзәл кыз беләдер. Үзәкне өзеп, шул кызны күрәсе килү, куып җитү теләге һәм куып җитә алмау әчесе, яңа тойгы борынлап дөньяга чыкты. Нәни кош баласымыни. Йөзә белмәгән малайның тирән судагы төнбоекка ташлануымы бу? Әллә язгы ташу кебек өскә сикергән бозлы шарлавыкны көтүеме? Әгәр дә баягы кызны күрү мөмкин дисәләр, әйе, бары тик тагын бер кабат күреп калу гына да мөмкин дия алсалар, Ножар йөзә белмәгән хәлдә су тирәнлегенә, өметсез хәлдә дә бозлы шарлама астына ташланыр иде. Тырышлыксыз, хезмәтсез нисез рәхим ит. Менә нинди ачыш. Ножарның күңеле сөю үзгәрешенә, яңа мәхәббәткә әзер. Юк, әзер генә түгел, ул аны көтә. Юк, көтә генә түгел, эзли, ашкынып, каңгырып эзли икән ләбаса. Тик ул хәзер үк торып, яңа хыялы артыннан чабарга тиешле кеше яшел ярда чалкан ята. Җил дә исми, үлән дә селкенми. Талчыккан уй да, дөнья да тып-тын. Колак тынлыктан нидер эзли, табарга азаплана һәм күпмедер вакыттан соң таба да. Зиң. Әллә күптән онытылган ширки авазларымы бу? Шушы хәтледән нечкә сак аваз. Хәтердәге ширки әллә биткә кунган? Әйе, биттә бу авазлар. Тик битләрен сыйпап карагач, кулга берни барлыгы да сизелмәде. Нәрсә соң бу? Зиң. Изләде, ишетте, тапты һәм төшенде Ножар. Бу хәтледә сак зиңләү белән үтә нечкә әйбер генә үсә ала. Бу нәрсә ни барысы Ножарның сакалы. Үз сакалы икән ләбаса. Әтесе Ножар белә, чәче сары булса да сакалы кара аның. Әгәр ирек куйсаң, йөзен тиз арада кара сакал күмәчәк. Ялгызлыкта бигрәк тә тиз үсә икән кара сакал. Әгәр ирек куйсаң. Әмма Ножар тиз генә сикереп торды да, ашыга атлап китте. Шәһәргә кайткач, хатыны Фәнүзә һәм кызы Энҗидән башка тора алмаячагына ышанмыйча өенә кергән иде дә, тик хатыны аны елмаймыйча гына каршылады. Ахырысы, теге чактагы хата гына булмаган. Шул уй белән Ножар элегрәк квартирада торган таныш апасына кабат китте. Гәрчә эшкә нәкъ элеккечә йөреп, күзәнәк гаиләсендәге аксым агышын күзәтү тикшерүне дәвам иттерсә дә, бу җансыз диярлек шөгыльне Ножарның хәзер бары тик фамилиясе генә башкара шикелле иде. Чынлыкта ул яңа кеше. Иптәшләре аны әйтерсең танымыйлар, аңламыйлар. Бары тик елтыр күзле аю карашкысы. Моны бөтен тирәнлеге белән тоя. Әмма серне шишмәс өчен терелергә, яңадан тавышка, телгә ия булырга гына теләми. Гәрчә ул белә, һәм бөтенесен дә белә. Бары тик ул гына. Эшкә чыкканның беренче көнендә үк директорга дәштеләр. Таныш бүлмәдә теге көннәрдән үк онытылып калгандай, үзенә үзе тәгаенләгән урынына нәкъ элекке рәвеш-кыяфәттә мөдир утыра иде. Кеше аралау әдәпсезлегенә дучар булмас өчен, Ножар директорга кул биреп исәнләшү теләге сиздермәде, һәм мөдиргә арка биреп утырмаска да үзен мәҗбүр итә алды. Тагын шунысы ярады. Директор хәл-әхвәл сорашкач, Ножар җитәкченең әле Париждан кайтып кына төшүен абайлап, аны исән кайтуы белән котлады һәм гафу итегез, онытып җибәргәнмен дип уңайсыз хәлдән тәмам котылды. Киресенчә, Габбасов, мин сезне котларга тиеш. Доклад уңышлы килеп чыкты бит. Уңышлы? Әйтерсең ис китмәле яңалык. Һәм Ножарның бер катлы соравына гаҗәпләнгән мөдирнең күзләре белән тавышсыз кимсетүе бәлки хаклы, урынлы булгандыр.
Бәлки директор онысын да сизгәндер. Кызык кешеләрсез, дип баш какты директор. Берегез ачыш белән дөньяны шаккатырмак булды, икенчегез ачыш юклыкны эш юклыкка юрады. Ә бит күзәтүләр, тәҗрибәләр үзләре кызыклы, һәм аларны шулай кабул иттеләр дә. Өстәлнең ике ягы да өнсез торганга дәвам итте. Тик эш кенә түгел, сәләт белән генә дә түгел, бүтән бер сифат та кирәк галим кешегә. Сезнең икегезне әйтик, бергә кушсаң, мин теләгән кеше килеп чыгар иде әлбәттә. Төшендекме? Шактый да каты шартлау килеп чыкмас иде микән? Наҗарның ихлас каршылыгыннан директор көлде генә. Нишләргә соң сезнең белән, Булай ярамый бит, ярамый. Уйлашыгыз, без дә уйларбыз. Төшендек. Аңлашылды билгеле. Тик Наҗар өчен монысы кызыклы түгел. Аңа бүтән нәрсә. Докладның уңышлы чыгуы өстәмә тынгысызлык китерде. Сәер яңалык бит. Теге вакытта аны рәнҗитүче, ялгышучы кеше иң башта үзе булган. Ул Наҗар атлы кеше. Наҗар атлы кешенең малай чагы бу форсатны ычкындырмаган булыр иде. Малай чакта ул һич тә галим түгел, тик бөтен гыйлемнәрдән өстен тойгылар төенчеге иде. Бәхеткә, акыл кымачаумы әллә? Акыл шуны кабатлый. Дөньяга үпкәләү җитми, үзеңә дә үпкәләү тиеш. Син үзеңне үзеңдә алдадың. Өндәмесең, әллә төштәме, бүгенмесең, әллә сабый чактамы, ул нәрсәгәдер алданып, тирәнгәрәк керде дә, аяклары су төбен эзләп тыпырчына бутала башлагач, ул көзән җыергандагыдай авыртуны җиңеп, кулларын сузды, чытырдатып учларын кысты. Ләкин хушына килгәндә, учында су дымыннан гайре берни дә юк. Кул буш, күңел буш иде. Бу ни дигән сүз? Әллә малайча кыюрак, зирәгрәк буламы? Хәзер кая киткән шул зирәклек, тәвәккәллек? Монысын менә директор да төшендерә алачак түгелдер. Әмма тагын ничә көн узгандыр, Наҗарны аюдан һич ким аңламый торган яңа бер зат барлыкка килде. Яп-якта бер көндә институтка килеп, үзе эшләгән 3нче катка күтәрелим дисә, тагын нинди саташу. Әйе, ныклабрак кара. Синең алда хыялың үзе. Тымызык су буенда күптән түгел генә күреп кайткан су кызы басып тора бит. Нәг үзе, билләһи. Җитмәсә ул кыз Наҗарны таныды, башлап хәтта үзе исәнләште. Моңа Наҗар ясалмак юланып, сезнең исемегез ничек дип сораган иде кыз, онытыбрак торам бит әле, дип баш уйнатты. Күптәнме монда? 2 ел. Ничек? Алар бер институтта эшлиләрме? Наҗар аны күрмәгән, дөньяда барын да белмәгән. Хәер, Фәнүзә әйткәндәй, ул дөньяның үзеннән үк аерылган һәм күзәнәк шиксезлегенә кереп югалган иде бит. Шушы 2 ел вакыт эчендә сезне бер тапкыр да күрмәү була торган эшме? Әллә сезне яшереп тоттылармы? Яшереп тоттылар. Шулай дигәч кыз таныш көлү белән көлеп куйды. Бу көлү теге чактагы ялангач күзәллекнең бүтәнчә сынлануы иде. Үзе сөйкемле, үзе куркыныч. Төнбуеклары белән, яңарыш вәгъдәләре белән чакырып торган тыныч су төбе шикелле, карлы-бозлы шарлама шикелле. Аңардан качып, чабып кына котылып булырмы? Малай чак елгырлыгыннан инде җилләр искән ләбаса. Секундлар җилдән җитез. Наҗар 3нче катта үз бүлмәсенә борылырга мәҗбүр. Шуннан соң яшәлгән ел чамасы вакыт исә бүтән тормыш, бөтенләй бүтән дөнья. Мөнәсәбәтләрдән, кичерешләрдән, уй һәм вакыт нисбәтләреннән хасил булган дөньяда тоя белгәннәр өчен нәкъ гади тормыштагыча мәхәббәт белән сугарылган һава, эфир дулкыннары бар. Күңелләр анда да төрле диапазоннарда бер-берсен эзли, таба,
очраша, сөйләшәләр. Хәзер ул дөньяның ике ягында ике кеше. Бары тик икәү. Вакыт һәм ара ераклыгына буйсына белмичә, ике кеше әллә бәхәсләшә, әллә аңлаша. Әхсән Баянов. Аргы яр. Кыска дулкыннарда. Кадерле кешем, син мине бөтенләй аптырашта калдырдың. Нидән башларга да белмим. Чыннан да. Бөтенесе ничек килеп чыктысың? Нинди хәлдә без? Ачыклыйсы килә. Дөресен әйткәндә, безнең очрашулар бик тә сәер башланды бит. Сәер һәм хәерсез. Туган якларда сәфәр йөрүнең борчулы нәтиҗәләрен һәм лабораториядә еллар буе барган күзәтүләрнең бер-ике атналык отчетын язган идем. Ашыгыч эш. Күзәтү отчетларны рәтләп, әдәм теленә күчерә торган лаборанткабыз ялда булганлыктан, секретарь кыз мине синең бүлмәгә алып керде. Бу вакытта кая барганымны, синең кемлегеңне һаман башка китерә алмыйм бит әле. Кердек. Институтның гыйльми секретаре белән янәшә япь-яшь кыз утыра. Тукта, бу син. Тымызык су буендагы тере сүрәт. Берничә генә көн элек таныша язган чибәр зат. Син бит бу. Секретарь кыз кулымдагы кәгазьләрне алып сиңа сузды һәм шуны гыйльми советка күрсәтерлек хәлгә китерүеңне үтенде. Исемеңне шунда беренче кабат ишеттем. Гөлчәчәк. Әйе, син былтыргы Гөлчәчәк. Кәгазьләрне кулыңа алдың да тиз арада актарып чыктың һәм кичке диңгез суы төсле яшькелт кара күзләреңне яман да җитди тутырып карадың. Әйе, бу күзләр белән караган кеше бары тик җитди сүз генә әйтергә тиеш иде. Ләкин син, сезнең монда исемегез язылмаган. Ножар минем исемем. Фамилиягез дә юк. Синең бюрократлыкны шаярып төзәтмәкчемен. Габбасов, әгәр шулай әйтергә яраса. Габбасов? Шул фамилия белән дә дөньяда йөреп буламыни? Нишләп? Әгәр минем фамилиям шундый булса, мин кеше арасына чыга алмас идем. Көн-төн өйдә утырыр идем. Ярыйсың, бүгеннән мин дә шулай эшләрмен. Тик мин бит аның шул хәтле ямьсез икәнен беренче кабат ишетәм. Инде нишләргә соң? Фу. Аб ярыйсы. Аббасов. Еще хуже. Аббас. Юк. Абба, менә кемсез. Үз табышыннан диңгез суы төсле күзләр яшькә манчылган иде шикелле. Я, ризамысыз шуңа? Риза, сезнең хакка. Булды. Тымызык су буенда очраган кызга бөтенләй охшамаган Гөлчәчәк кул язманы тагын кулына алды. Ну что, иптәш Абба, сезнең бу эшегез? Шак катып торам. Кыяфәтең иң олы түрәләрчә, аларның да иң олпаты, кырысыныкы. Көләргәме, ачуланыргамы белмәссең. Нишләгән? Бик бәләкәй материал бит. Тотынсаң бетергә тора. Сез уңайсызланмагыз. Мин түләү әмәлен табармын. Нинди әмәлсең? Ну, дискотекага чакырмын. Дискотека? Анда бит 25 тулмаган яшьләрне генә кертәләр. Сезгә?
мин сезгә ияреп керермен. Әмма сине шаян тонга тәки күчереп булмады. Түрәлек роленнан тәки аерыла алмыйча, сезнең бу эшегезне эшли алмыйм дип куйдың. Нишләп? Мин хәзер авырыйм. Ышанмадым әлбәттә. Шаяртасың дип кул селтәдем дә чыгып киттем. Ашыгыч һәм кирәкле эш. Булай салкын гына карый алмассың. Узышлы директорга сугылган идем, анда да гаҗәп яңалык. 2 генә көнлек директорның уйларбыз дигәне эшкә үрелгән. Сезне лаборатория мөдире итеп куярга булдык. Ризадыр бит? Ә мөдир? Аңа да эш табылыр, курыкмагыз. Курыкмыйм. Рәсми сайлауларны көтеп тормабыз. Барысы да хәерле булыр дип беләм. Эшкә тотыныгыз. Рәхмәт. Яңа вазифа, иске эш. Бөтенесе элеккечә дәвам итәр әлбәттә. Берничә көннән соң эшкә килүемә күрше бүлмәдәге иптәшләрнең берсе Хәлим сиңа калдырган эшләрне тәртипкә салынган, оппак кәгазьгә күчереп язылган хәлдә кулыма тоттырды. Телефон аша рәхмәт итүне ассынып, үз яныңа югары катка күтәрелгән идем. Синең урында бүтән кеше, ир кеше утыра. Гөлчәчәк авырый, бер атнасыз чыга алмас диде ул. Нишләптер шунда уянып киткәндәй булдым да, чынлыкта бүтән кирип йөрмәскә тиешлегем хәтергә килде. Чөнки монда бит хәзер каршы ишек артында гына киң маңгайлы, шәрә лепкәле бер дус утыра. Моңарчы иптәш мөдир дисәм, хәзердән башлап иптәш гыйльми секретарь. Чөнки лаборатория мөдире буларак үзен акламаса да, икебезне дә гадел айырыр өчен аны тагын да югарырак күтәреп куйдылар. Директорга кирип тиргәшә язсам да, әгәр без гел үз теләгебезне генә эшләп йөрсәк, тормышның кызыгы калмас иде дигән фәлсәфи нәтиҗә генә ишеттем. Димәк, бу бүлмәгә минем аяклар басмаска тиеш. Шулай да Гөлчәчәк, үз-үземә каршы барырга син мине мәҗбүр итәсең. Бер атнадан соң тагын ачтым ишегеңне. Тик тагын буш иде урының. Каршы ишек ачык булганлыктан, бу юлы сүз катмыйча мөмкин булмады. Сезнең Гөлчәчәк атлы кызыгыз бүген эштәме? Чын галим кыяфәтле гыйльми секретарь? Безнең Гөлчәчәк атлы кызыбыз бүген эштә, ләкин ул хәзер ашханәгә төшеп китте диде. Бер атна элек син шушы кеше булып уйнаган идең мәллә. Ләкин коридор аша узышлый, сиңа барыбер тап булдым. Ничектер каушабрак исәнләштек. Бер тукталгач, иптәш кызларың тиз арада юкка чыкты. Мин сезгә рәхмәт әйтергә кергән идем. Рәхмәт? Сез кем соң? Каушауга охшаган нәрсә тиз арада тагын җилгә очты. Ну, ничек инде? Абба мин? Ах, абба, мин сезне танымый торам бит. Сез ул көнне бүтәнчәрәк күренгән идегез. Мин анда әйтермен, бераз акча язарлар. Үз эшегезне дәүләттән түләтмәгез әле. Соң, алайса, дип сүз таба алмыйча акча чыгарам. Син бәлки тиеш булмаганны түләмәс өчен сатулаша башлар дип мыскылларга җай эзләгәнсеңдер. Әмма кешесенә туры килмәдең, гафу ит. Юк, ул хәтле тиеш түгел дисең дә читкә тайпыласың. Бүтәнчә нишли аламсың? Белмим. Алайса әйдәгез, көндезге ашка ресторанга керәбез. Шул рәвешле без ресторанда. Хәтерем ул көнне сәгатьләре минем хыялда ул сәер һәм якты утрау сыман кала бирер шикелле. Очраклы сүзләрдән, елмаю, шаярулар уеннан башланды. Шаярып кына, юри генә син йөзем шарабы сайладың. Мин бераз коньяк. Юри генә, иренеп кенә эчкән булдың һәм шуңа күрә бугай исермәдең. Ә мин аз гына коньякны чынлап эчтем һәм бераз кәефләнә төштем. Коньяктан гынамы? Шулай булса икән. Хәмердән тиз үк айнып була. Ә мин һаман да менә шушы көнгәчә айнып бетә алмыйм. Ә син моны әллә сиздең, әллә юк? Хәер, бу хакта уйлап та карамагансыңдыр әле. Уйламыйча, уйнап кына. Әллә нигә битләрем яна, дигән булып, чынлап алсуланган битләреңә, яңакларыңа шараптан түгел, күзләреңнән,
үзеңнән шәүләләнеп күчкән алсу зәңгәр төсләр белән уйнаган бокалны назлап терәдең дә, сезнең куллар ерак шул дип шаярттың. Әмма мин нәрсәнедер чынлап тойдым, нәрсәгәдер чынлап өметләнергә кирәклеген аңладым. Син эшләгән бүлмәдә. Беренче очрашуда ук без бу уенны башлаган булганбыз икән. Ул очрашуда ук шаяртып, сүз җаеннан безнең каннар бергә кушылып яши ала дип ычкындырганым хәтергә килде. Беренче сөйләшүдә. Бокалны назлаган кулың түбән төшкән арада сак кына минем кул сузылды. Әйтерсең кабат исәнләштек. Әйтерсең ни хакындадыр килешеп кул кысыштык. Чынлап та килешү иде бугай бу. Аң белән булмаса, тән белән аңлашу булгандыр. Аң икенче дәрәҗәдәге кечкенә ул. Мәхәббәт бер кайчан да акылдан башланмый. Акылдан башланганы исәп дип атала. Безнең килешү барлык исәпләр һәм аңлы эшләргә каршы килеп башланды. Һәм әлбәттә, нинди кодрәттер безне чакыра, тарта иде. Тау өстендәге ташны упкан төбе шулай дәшә торгандыр. Тагын шунысы бар. Әгәр биеккә, биек йорт балконына менеп җиргә карасам, минем сикрәсем килә. Нәрсәдер тыелгысыз тарта, кош сыман канат җәеп, шул рәвешле түбән мәтәләсе килә. Чынлап торып өчеп китмәс өчен, гадәттәгечә тагын да югарырак карыйм, яки өйгә үк кирип китәм. Синең яннан китә белмәдем шул. Уйлап та бирмәдем. Уйсыз шатлык урамга чыкканда тагын үсте. Киң баскычлардан җитәкләшеп төшкән чакта, инде берничә ел элек үк яшьлек белән мәңгелеккә саубуллашкан булуым хәтергә килсә, яисә моны пышылдап кына, белмәгән сабак өчен югары билгә алырга ярдәм иткәндәй әйтеп куючы табылса, юк булмады. Безнең куллар әйтерсең аерылмас өчен тотышкан иде. Табигать нәрсәдер ымлады шикелле. Көтмәгәндә коярга керешкән август яңгыры безне кинәт кенә телефон будкасына куып кертте. Безнең эшкә табигатьнең тыкшынуы аркасында кысан будкада бер-беребезгә мәҗбүри сыланып тордык. Һәм кысышкан куллар безне тагын да якынрак тартканга буйсынып, тукта, монысы ничек булды соң әле? Юк, ул чакта түгел. Хәзер дә әйтә алмам моны. Безнең иреннәр әллә шаярып, әллә чынлап бергә кушылдылар. Безнең каннар бергә кушылып яши ала. Шул уен сүз әллә чынга әйләндеме? Будкадан чыккан чакта күңелгә кирип калган сурәт шул. Күрше будкада малайлар торган һәм безгә карап шаркылдашканнар икән. Аларны абайлагач та ояла белмәдек бугай. Монысы хәтердә сакланмаган. Кызара алмасак та согая язганбыздыр. Чөнки урамны аерым-аерым чыктык. Чөнки син өйләнең инде узганлыгын, эшкә шактый соңлавыңны әйткән булдың һәм ашыгып йөгергән булдың. Әйтерсең мин соңламаган. Әйтерсең шушы кәеф белән нәрсә дә булса эшләргә мөмкин. 1-2 сәгать кем керсә шуның белән сөйләшеп, вак-төяк нәрсәләр хәл итеп утыргач та сиңа шалтыраттым. Һәм озак көттермичә төштең дә без тагын бергә. Нәрсәләр хакында сөйләшкәнебез хәтердә калмаган, димәк телдә юк бар гына булган. Менә озату, дөресен әйткәндә, гадәттән инде чыккан, онытылганга күрәдер, сине озата ук бару нияте юк. Теләгем сине троллейбуска утыртып кына җибәрү иде. Шулуй белән тукталышта бераз торгач та, урамның аръягында алма сатканнарын күреп, син мине шунда алып чыктың. Алманың рәтсезлеген күргәч, һәм минем кабат троллейбус ягына чыгарга чамалавымны сизгәч, әйдә, шушы урамнан бераз гына бергә узыйк инде дидең. Мин исә көндез башланганча уйсыз ярдәм. Сине өеңә якынайта, мине күнегелгән тормышымнан ерагайта торган юнәлеш белән атладык. Икенче тукталышка җиткәч,
кире борылу нияте башыма килеп өлгергәнче үк, син мине ары алып киттең. Урамны җитәкләшеп чыктык. Әле транспорт керә башламаган урамның тап уртасыннан атладык. Урамның түгел, шәһәрнең генә дә түгел, әйтерсең, дөньяның уртасыннан. Шәһәр уртасындагы тынлык утрауы, мәхәббәтнең үзенә охшаган кичке иркә җил, җиңел, күңел оннан битәр. Әмма бераз баргач та, һәр даим сагалаган куркыныч кебек, каршыбызга бозау хәтле эт килгәне күренде. Безгә җитәкләшергә, бер-беребезгә сыенырга тагын бер сәбәп. Караңгы төшеп килгәндә, мондый җан иясе белән очрашканда сагаю табигый хәл. Ләкин без моны куркыныч урам дип кабул итмәдек. Һәм ялгышмадык та. Тиз арада эт артыннан йөгереп малайлар килеп чыкты. Һәм безгә бер сәбәпсез ниндидер әйбәт сүзләр әйтеп калдылар алар. Тик хәтер генә ул сүзләрне соңга сукмаган. Куркынычның күңелле нәрсә белән алмашынуы сәбәбеннән без тагын шатланып кочаклаштык һәм тагын үбештек. Көтмәгәндә килгән шатлык сәбәбеннән хәтта мин сине күтәреп алдым һәм әйтерсең инде күптән онытылган бәхетемне табып, синең белән бергә аны да киң урамның, юк, урамның гына түгел, шәһәрнең, юк, шәһәрнең генә түгел, дөньяның тап уртасыннан үзем белмәгән төбәк тарафына алып киттем. Мин үземнән моны көтмәгән идем әлбәттә. Гомумән бөтен гомеремдә 2-3 кенә кабатланган шатлыклы онытылу булгандыр бу. Һәм мин шунда үземнең дөньяга кабат туганымны, икенче яшьлек белән яши башлаганымны сиздем. Тагын ук дөресрәге тоемладым. Аңлавым соңрак. Алда нәрсә? Алда тагын да тынрак, караңгырак урамнар. Бу шәһәрдә гомремнең яртысыннан күбесен кичереп тә, бер кабатта күрергә туры килмәгән ят урыннарда күңелгә шом килә. Инде хушлашырга вакыт икәнен чамалап, сине тагын кочакладым да, үп мине дидем. Әмма көтелмәгән хәл. Ярамый. Нишләп? Монда минем егетем тора. Күрсә сугыша башлар. Ә мин әле бердә куркыныч барын тоймыйм. Шул килеш калсын. Шул килеш калган теләкне күңелдә алып китергә туры килде. Ә эшкә ашмаган хыял теләкләрне җилкетә. Август җиле чәчләрне, битләрне сыйпаган, муеннарга ук уралып иркәләгән чакта, күз алдында синең куллар, синең күзләр, синең төс. Әйе, синең төс. Синең сурәт барлыкка килде. Йылмая, көлә, шаяра, иркәли, иркәләнә. Инде сине күз белән генә түгел, матурлык итеп, хыял белән тоям. Тик сәбәбен генә аңлый алмыйм. Безнең каннар бергә кушылып яши ала. Игә кайтып салкын су белән юынгач, кылган эшләремә үзем ышанмыйча үзем шаккаттым. Ләкин күз алдында һаман синең сурәт. Нишләргә миңа? Мин былай яши белмим. Мин аңа күнекмәгән. Җитди эш, җитди тормышка күнекмәгән мин. Ничек котылырга бу сурәттән? Ничек котылырга ялган белән сулый торган тилелектән, уеннан ничек котылырга? Ничек ойнырга? Бәлки, диваналык иртәнге томан белән бергә күккә очар. Тәндә, җанда, бәлки иртәнге зәңгәрлеккә охшаган, онытылырга гына торган якта җиңел хатирәләр генә калыр. Ә чынында киресенчә исемнәре табылып җитмәгән бу талчык сызлануларны ап-ачык үкенү, оялу алыштырса да, яңа төс, яңа кеше, яңа сурәт һаман йылмая, көлә, шаяра бирде. Нишләргә мөмкин? Ни чара моңа? Кайда котылу чарасы? Юк, аны эзләү урынына мин сурәтнең оригиналын эзлим. Сине эзлим. Гөлчәчәк, ишетәсеңме сине?
син кирәк миңа. Сусап су эзләгән кеше сихерләп минем җанны алган да үзенекен миңа салган булырга тиеш. Бәхетем бер айга син ялга китергә тиеш. Еракка, чит илгә. Тик бер ачылган сәләт тиз генә томаланамыни ул. Бүгенге матурлыкны иртәгә дә саклау мөмкинлеге кала. Бүгенге тилелек иртәгә дә үзенә шөгыль табар. Синең белән саубуллашканда гөлчәчәк яшермим. Мин үземне аламаның аламасына чыгарып тиргәдем. Тик тиргәсәм дә барыбер тилелекне киметә алмадым. Кочаклашу, үбешүләр, онытылмас сүзләр. Бергәлекнең соңгы минутлары. Мин синең янга кирдем. Хушлашачакбыз. Ишетелер-ишетелмәс кенә әһә дип баш кактың да, күзләреңне иркә йомгалап, янәшә ишекне шактый ук кыю ябып куйдың. Гыйльми секретарь хәзер безне ишетмәс. Гадәти һәм табигый кабатлаулардан соң йомгаклау көтелмәгәнчәрәк килеп чыкты. Бөтенесен киләчәктән көтәбез дим. Әйе. Күзләреңдәге шаянлык җепселләрендә миңа таныш булмаган хәвеф ялтырап куя. Сүзең төгәлләнгәнче, коридор ишеге ачылып, аннан тагын чибәр генә кыз керә. Син аның белән таныштырасың. Иптәш кызым. Иптәш кызыңның башы авырта икән, дару сорый. Синдә дару булмауны сәбәп итеп, безнең сүз төгәлләнмәгәнне белгәнгә, ашыгып чыгып китә. Син тагын нидер әйтмәкче. Шулай да Ходай язмаган аны миңа ишетергә. Мин тик ымсындым гына. Бәлки ул сүз әйтмәскә тиеш булгандыр. Һәм шуңа күрә күңеленнән чыгу җаен тапмагандыр. Ә тиеш теләк әйтелә ул. Барыбер җаен таба. Ә син әйтә алмадың. Чөнки иптәш кызың чыгып киткәнлегенә көткәндәй, телефон шылтырады да син чак кына уңайсызланып трубканы алдың. Аермачык сизелгәнчә, мәгънәләре аңлашылмый торган сүзләр генә әйттең. Әйе, юк, күп түгел. Ләкин ахырда мәгънәле бер сүз барыбер ычкынды. Ярый, кайткач как-нибудь загляну. Трубкада кызлар тавышы түгел иде. Каушамасам да нәрсәдер сизендем. Инде соңгы сүзләр әйтелгән һәм бөтенләй үк чыгып китәргә баягы кыз һәм хәзергә телефон гына комачау иткәнне сәбәп итеп кул изәдем. Бетте, хуш. Бу ике сүзгә бүтән очраша алмыйбыз дигән 3 сүзле мәгънә салынган иде салынуын. Тик моңа диккәт үк итмичә елмаеп кына калдың. Димәк, яңадан күрешү булырга мөмкин һәм булмаска да мөмкин. Синең бая тел белән тәгаен әйтеләсе вәгъдәң әйтелмичә калу икебез өчен дә тиешсез бурычны өскә алмау кебек иде. Ныклабрак уйлый китсәң, мондый гына танышу очрашулар элегрәк тә булмагандыр түгел, булгандыр. Булган да вак-төяк үпкән кычкан, тиз арада җилгә дә чыккан. Табигый хәл. Монысы да шулай булыр. Шулай тиеш. Башкалар эше булган ашкыну һәм онытулардан бер ай миктарлы ераклыкта синсез яшәп, үз өлешем белән канәгатьләнергә карар кылдым. Ә син ФРГ дигән ят ил кояшы астында кызын. Бетте, хуш. Ярый, кайткач как-нибудь загляну дигән. Якында безне бик җиңел килешү көтә. Хуш, бетте. Ләкин бу сүзләрне кабатлаганда ник йөрәк ашкына җилкенә башлый? Көтелмәгән фаҗига кешене шулай сәбәпсез җилкендерә. Исәпләр мондый мәгънәдәге очрашуларның бүтән булмаячагын испатласа да, тора-бара мәҗбүрияткә күңел күнеп, инде тынычлана язса да, мәгәр син кайтыр көн якынайган саен, исеме табылмаган кодрәт исәп ташының башта очлыракмы эшләрен, аннары исә үзен үк кимрә, шомарта торды. Син кайтыр мәл җиткәндә, ул инде тәсбих урынына йөргән таш мисалында шып-шома хәлгә килгән иде. Кайтсаң да сине каршыларга, күрешергә ашыгыр идемме, юкмы, йөгенә керү читен, әмма шәп сәбәп чыкты. Миңа каты гына грипп эләкте дә, атна чамасы өйдә чирләп яттым.
Тик шул ук вакыт киресе аңлашылды. Синең исәнлек мине кызыксындыра. Яшермичә әйткәндә, синең тавышыңны үлеп ишетәсем килә икән. Алай гына да түгел. Рәхәтләнеп бер туйганчы сөйләшәсем килә. Әмма колакта һаман бер үк сүзләр. Ярый, загляну. Бар. Чит илләрдә күңел ач. Әмин тотам да трубканы алып саннар җыям. Алло. Я Хода, синең тавыш. Теләсәң ничек чыда, җавап бирмә. Алло. Синең тавыш ямансу, хәтта елыйсы килгән кешенеке сыман. Сагынган. Пип. Кыска гудоклар. Түздем, эндәшмәдем. Исәнсең икән. Хәзергә шул бик җиткән. Калганына тагын түзәрбез. Булай булгач, мөмкин икән әле ул. Терелеп эшкә чыккач, үз кабинетыма кереп тормастан, директор бүлмәсенә кердем. Секретарь кызның исән саулыгын сорашкан арада, кайрада, син кирдең дә, инде шу, ни хәл бу? Ялдан кайткан кеше шушындый хәлдә, караңгыда үскән үлән хәлендә буламыни? Синме соң бу? Һәм шуннан артык гаҗәпләнүдән булса кирәк, шактый ук рәсми исәнләштек. Син килеп кул сусаң, турып басачак идем әлбәттә, син исәнмесез дип кенә куйдың да, кыенсынуыңны җиңәр өчен секретарь кызны кочаклаганда иткәч, чыгып та киттең. Бу катта минем якын кешеләр байтак. Аларның да хәлләрен кереп белештем. Берсе, Хәлим дус, синең хактагы хәбәр белән шок катырды. Син имеш, канцелярия кызларына минем белән булуың хакында Германиядән кайтып төшкән көнне үк мактанып сөйләгәнсең, алар имеш, чыш-пышны тарата белә. Син аңа әйт, сөйләнеп йөрмәсен, диде Хәлим. Булды, рәхмәт, әйтермен. Димәк ки, Гөлчәчәк, синең белән сөйләшмичә барыбер ярамый. Үз бүлмәмә кайтып, вак-төяк эшләрне тәртипкә китергәч, лабораторияга кереп, таныш күзәнәкләрнең хәлен белгәч, өйлә дә җитте. Оннан соң да директорга тагын ниндидер йомыш бар иде. Күпмедер сөйләшкәч, чыксам, тагын син очрадың. Әмма минем белән директордан башка Хәлим һәм тагын бер-ике кеше булганлыктан, сүзсез генә узып китмәкче идең. Бу юлы үзем туктаттым. Гөлчәчәк, нишләп исәнләшмисең? Исәнләштем ич, бая. Күтәрелеп карасам, директор тукталмаган. Егетләр кайрададыр тайышканнар. Безгә шарт тудыралар. Сүзсез генә сезнең ишек төбенә җителгән икән. Тик син аны ачарга ашыкмыйча, мин сезне шалтыратыр дип, исән кайтуым белән котларсыз дип уйлаган идем. Чын рәнҗү белән карыйсың. Авырдым бит. Беләм инде. Телефон трубкасында ала алмаслык булмагандыр әле. Төш вакыты узса да, коридорлар нишләптер тынычланмаган. Әле бу, әле теге ишек шакылдап кешеләр тыз-быз йөрүләрен дәвам иткәнлектән, мин сине бинаның икенче башындагы баскыч ягынарак чакырдым. Бу төштә тынычрак иде. Бәлки әле бая Хәлимнән ишеткән сүзләрне ачыклый алырмын. Ничек башларга белми торганда, сүзне бөтенләй көтелмәгән яктан үзең башладың. Мин сине шулкадәр сагындым. Сагындың? Гаҗәпләнүемнең чамасы юк. Мин бит андый ук хискә исәп тоткан кеше түгел. 2-3 кенә тапкыр очрашкан кешене ничек сагынырга мөмкин? Үзем соң. Үзем? Син мине бар дип тә белмисең. Мин шалтыраттым, Гөлчәчәк. Тавышыңны да ишеттем. Минем, синең тавышны ишетәсем килүне уйламадыңмы? Тагын аптырабрак калдым. Кулларым күз тирәсендә буталганда синең куллар белән очрашты да, шул рәвешле без, аерылып торганнан соң, беренче тапкыр исәнләшкән булып чыктык. Синең куллар шул хәтле дә назлы үзе иде ки, бу күрешү кинәт күңелдә өр-яңа шатлык тудырып, 2 кулым белән синең яңакларыңны кыстым да, чәч төшеп торган маңгаеңнан үптем.
Алайса дәвам итәбез. Аха. Күңел тагын беренче мәхәббәт кичергәндәгечә яктылык белән тулды. Һәм мин тагын әйтәсе сорауларны шунда калдырып, синсез яшәгән елларымны, оятымны таптый-таптый үз бүлмәмә төшеп киттем. Ләкин артык дулкынлануданмы, әллә грипптан калган хәлсезлектән арына алмыйчамы, ул көнне синең янга бүтән менмәдем дә, яңадан шалтыратмадым да. Сәбәпнең иң зурысы минем хатын-кыз белән дус булу тәҗрибәләренең шактый сай булуы белән аңлатыла иде булса кирәк. Бу институтта инде 7 ел эшлим. Шул елларның берсендә дә гүзәл җенеснең күзләренә күтәрелеп карарга вакыт таба алмаганмын икән. Менә башны күтәреп, күзләремне ачыбрак карасам, шаклар катарлык матурлык хәтта күзләрне чагылдыра. Һәм мин аннан шактый ук куркам да бугай. Бер көн, 2, 3 көн. Эшкә килеш. Ишек ачылуга анда син бер үзең. Кузгаласы идең бугай, әмма мине күргәч, тукталдың. Икәүдән икәү менеп киттек, һәм нигәдер шактый баргач кына кул бирештек. Сезнең мине бер дә күрәсегез килмимени? Сүзне әлбәттә син башладың. Чөнки мәгълүм сәбәп аркасында инициатива күрсәтү миңа оят, син моны сизә идең бугай. Ә син чын мәгънәсендә азат кеше. Ничек тә килешә. Беркем алдында да җавап бирәсе юк, хәтта вөҗдан алдында да. Ә миңа шаярып котылуда бик җиткән. Мәңге карап торсам да туймас идем. Шулай булгач, неужели без бер җирдә дә очраша алмыйбыз? Мин бит әле грипп һаман узмаган. Йоктырырмын дип куркам. Йоктыр, бергә чирләрбез. Каһәрләрсең дип куркам. Бер кайчан булмас андый нәрсә. Бүген мине университетка кафедра утырышына чакырганнар. Озакка сузылмаса шалтыратырмын. Көтәрмен. Тагын кул кысышмакчы идек тә, тиешле катка җителү сәбәпле пока белән саубуллаша торырга мәҗбүрбез. Кафедра утырышы сәгать 5-ләргә бетсә дә, университеттагы хөрмәтле бер профессор юбилеена багышланган гыйльми совет утырышына калырга кирәк булып чыкты да, шул хакта сиңа шалтыраткан идем, ахрысы хәтерең калды. Ә мин көтеп утырам тагы дидең. Һәм мин синең балаларча бүлтәйгән иреннәреңне күрәм. Очрашырга чынлап тырышуыңны чамалыйм. Үзем дә сизмәстән, әйдә алайса ял көнне очрашабыз дип куям. Кайда? Белмим шул. Минем тәҗрибәсезлектән, булдыксызлыктандыр инде син трубканың теге очында мыскыллагандай көлеп куясың. Шуңа күрә төгәлрәк әйтмәкчемен. Әйдә алайса Кремль сәгате янында. Онытыла язган элекке очрашулар күз алдыннан узганда итә. Сәгать 4-кә. Мин ул көнне чак кына алдарак килдем дә, тирә-юньгә күз ташлагач, күрешүне монда билгеләүнең ялгыш икәнен чамаладым. Чөнки монда һәйкәл янына язылышкан яшьләр килә. Ә син ак күлмәкле кызларның берсе урынында үзеңне күрергә теләмисеңмени? Минем белән исә бары тик кара күлмәк кенә киергә мөмкин. Шул уй белән автобус тукталышында каршыларга тиеш таптым. Үзең төшкәч тә һәйкәлгә таба түгел, ә урамга таба алып киттең. Акрынлап атлый торуга ял кафесына җителгән. Шунда кердек. Безнең ашханәләрнең хәле мөшкил икәнлеге миңа да билгеле. Әмма анда начар гына йөзем шарабының да булмавы барыбер кәефне кырмый калмады. Кызларны ничек итеп каты эчемлек белән сыйларга? Гаеп миндә түгеллектән көч алып, коньяк эчәбез инде алайса дим. Ә син бу сүздән сискәнеп үк киттең. Юк. Рәтле вино юк. Алайса акны? Әйе. Бераз булышырмын. Кәефең китмәве һәм шул бераз эчкәчәк кына җылы кертте шикелле. Чырайлар ачыла төште. Әйдә тост әйт, Гөлчәчәк. Әйтә алмам шул. Алайса, телдән әйтелми торган теләгең өчен эчәбез. Чынга ашсын.
Әнә бит, сез ничек матур әйтә беләсез. Ишә дә беләм. Беренче тәэсир күрсәткәнчә, икенчесе раслаганча, катыны да ишә беләсең икән. Кыстарга куркып торуым юкка булып чыкты. Шунысы гына бераз җайсыз. Күтәрелгән кәефең яңадан төшә куйды. Нигәдер моңая калдың. Хәтта уфтана башладың. Моның аракыдан икәнен сизгән килеш, сәбәбен сорыйсы иттем хәерсез. Ә син телгә килгәнне тыеп торырга һич уйламыйча әйттең дә салдың. Әгәр мөмкин булса, син азат кеше булсаң, без әйбәт кенә тормыш корыр идек, дип, мине бер юлы телсез калдырдың. Менә ни уйлыйсың? Менә нинди икән синең телдән әйтергә ярамаган теләгең? Минем узганнарны сыза төшү. Ләкин нишләргә мөмкин? Безнең очрашулар менә шушылай утырудан гына гыйбарәт булачак дим. Официант кыз ягымлы булды. Без чыгарга җыенгач, хәтта урамда яңгыр бит дип, кунакны кыстаганда әйтсә дә, калырга риза булмадым. Кәеф тоту өчен миңа вакытның аз бирелүе сәбәпле, синең белән мондый бәхәсләр алда иде әле. Официанткага һәм сиңа, яңгыр булса да анда кычаклашырга мөмкин, ә монда ярамый бит дип шаярткан булдым. Шаярудан чынга адамнар күп түгел әлбәттә. Теләкләр күбрәк. Син икенче көнне тагын очрашу ягында идең. Вакыт кысан булганга күрә, төгәл вәгъдә бирә алмасам да, син барыбер килгәнсең һәм мине вәгъдәсезгә чыгаргансың. Иртән эшкә килгәндә, вахтадагы кара кучкыл егет янында басып тора идең. Мине күргәч, аның белән елмаеп көлеп үк сөйләшә башладың. Ай бу сәдә бер катлылык. Мин бит сине күрми дә уза беләм. Хуш. Ләкин бүлмәгә таба күтәрелгәндә, кеше арасында булса да безне баскычлар барыбер очраштырды. Рәнҗүле карашыңны гына булса да күрү, һич югы күзләр белән гафу үтенешү ләззәтле иде. Язмышларны оныттык. Узганын, киләчәген. Күңелдә тик көннәр, сәгатьләр, минутлар. Безгә бәлки хәзергә шулар гына бирелгән, һәм алар ихтимал үзебез кылган барлык гамәлләрдән кыйммәтлерәк, мәгънәлерәк һәм татлырак булгандыр. Халык җырларында мәхәббәтне җир җиләк, пешкән кура җиләге дип атыйлар. Тәти сүз генә дип йөри идем мин аларны. Гомер буе шулай булды. Ә хәзер халык бер кайчанда ялгыш әйтмәгәнне тагын бер кабат аңладым бугай. Шушы хәтледә кайнар була ала икән кычаклашулар. Мин сине әллә ничек үзем белән бер тән, бер җан, бер ашкыну, бер теләк итеп тоям. Иреннәр талгач, куллар арагач, читкә тайпылганда үзең дә сәеррәк тел белән син вкусный дип куясың. Соңыннан исә бу сүзләр минем сине ишәсем килә, минем сине ашыйсым килә дигән сәерлекләр белән алмашынды. Мин егет, син кыз. Еллар ялгышкан, язмышлар саташкан. Әгәр минем бер ялгышым булмаса, без очраша алмаган булыр идек дисең син. Нинди ялгыш? Минут эчендә күзләреңдәге шаян яктылык гөлт итеп сүнә дә, ике кулың белән шигәләреңне тотасың. Нәрсә булды, ник? Аркаң белән борылып тынасың. Ә мин нәрсә дә булса аңларга, фаразларга тиеш. Уйлап та, фаразлап та карыйм. Ләкин барыбер тәгаен фикергә килә алмыйм. Гөлчәчәк, акыллым, дустым, син үзең генә аңлат. Зинһар, шул хәтледә кыйыныш түгелдер бит.
Әхсән Баянов. Аргы яр. Кадерле минем аббам. Ничек аңлатыйм? Мин ул нәрсәгә бүгенге көнгәчә үземнең дә дөрес кенә бәя бирә алганым юк бит. Мин ул чакта артык яшь, хәзергегә караганда да җүләррәк идем. Совет районына, сезнең гыйльми институтка барып эшләү уе әле башка килгән нәрсә түгел. Шулай да баргалы идем, чөнки анда минем якташ кызым эшли. Якташ дигәннән туган җирем Кама буе. Туган өем елга ярыннан күп дигәндә ярты чакрым гына. Шулай да без, бәләкәйләр, анда еш булмыйбыз. Әти-әниләрнең үзләре белән генә баргалыйбыз. Җәй буена ни бара 3-4 тапкыр. Үзебезне генә җибәрмиләр. Яр буендагы куакларда имеш безне бүреләр сагалый. Ә елганың үзендә усаллыкта бүреләрдән һич калышмый торган җәеннәр посып ята. Әти-әнисез балалар суга төшмәсме дип, авызларын ачып йотарга торалар. Без 3 кыз гел бергә уйныйбыз. Кап-кара ихата, сап-сара сикәлтәле урам туйдыра. Бакчада исә бөтенләй уйнарга кушылмый. Анысы кушылмаганга бик аптырамыйбыз. Тик менә елга буена җибәрмәүләре ирегебезне кыса. Безне бүреләр, җеннәр, бөтерле баккан су, аждаһалы шыңгыллар кызыктыра. Бер яктан юк ярамый, икенче яктан рөхсәт ителгәннең ар ягында, тыелган белән ике арада иң ләззәтле сөенечләр җанны иркәли ул. Ышанмасагыз, үзегез килеп күрегез. Дулкыннар белән көрәшә-көрәшә, җәенле, аждаһалы шыңгыллар аша үтә-үтә елга ар ягына чыгыгыз. Анда сезне зәп-зәңгәр киңлекләр, үзегез дә ышана алмаслык матур үзәннәр, әрәмәләр, әкиятләр көтә. Әти-әни сүзен тыңлап, син түзәсең. 2 ел чыдап торасың, 3 ай, 2, 1 ай газапланасың, 3, 2 көн интегәсең һәм түземең бетә дә, син иптәш кызларыңны котырта башлыйсың. Бүре дә бүре диләр, куак арасында яшеренеп ята диләр. Әйдәгез, шуны ерактан булса да карап киләбез, ә? Ул безне куса, ул безне тотса, тиз генә суга сикерербез. Ә суда җәен эләктерсә, суда шыңгыл йотса, дулкынга утырып ар якка чыгарбыз. Анда бүре дә, җәен дә, шыңгыл да юк. Анда җәй дә, кыш та чәчәк ата торган әрәмәлекләр, карлыганнар, шымыртлар, тагын әллә ниләр. Анда без ак кышлар белән танышабыз, бергәләп чумышлы уйныйбыз, качышлы уйныйбыз. Әйдәгез киттек. Чабыша-чабыша куаклыкларны үтәбез. Анда безне бүре куса да, без аңардан шәбрәк чаба беләбез. Тиз генә дулкыннар арасына ышыкланырга дип суга сикерәбез. Әти-әниләр белән су керүләренең файдасы шул. Безгә инде 8-9 яшьлек кызларга йөзәргә иренәсе калмаган. Дулкыннарны кылачлый-кылачлый агып та китәбез. Тик аз гына баргач та бер кызыбыз кире борылды. Ар якта да шушындый куаклар. Анда да әле җимеш пешмәгән ди безнең әти. Мин аргы якка чыкмыйм, мин кире киттем. Һәм китте дә. Куркам димәде. Икенчесе елганың яртысына җиткәч, куркуын туп-туры әйтеп бирде. Гөлчәчәк, мин кире борылам. Әллә кая агып киттек. Адашырбыз. Әйдә кире үзебезнең якка, Гөлчәчәк, әйдә. Гөлчәчәк. Ул кирегә таба йөзә башлаганда, мин инде аңардан ким дигәндә 100 метр түбән агып киткән. Әмма куркырга кирәген чамаламый идем. Артка борылып карамыйча йөзүемне белдем. Шатлыктан сулыш кысыла. Төпкә китәрмен сыман, калтырап куям. Тик шушы калтырауның ләззәте аңлата алмаслык татлы. Ар якка, шушы рәхәтне татыр өчен генә дә чыгарга мөмкин икән. Анда тагын да көчлерәк шатлык. Ят яр. Мин зурлар да йөзеп чыгарга батырчылык итми торган суны кичеп чыктым. Мин куркуны җиңдем. Мин рөхсәт ителгән киңлекне уздым да, рөхсәт ителмәгән якның бәлки үзендә үк йөрмәсәм дә һич югы 2 арада
рөхсәт ителгән белән тыелган арасында йөрдем. Миңа хәзер кем нәрсә әйтсә дә барыбер, мин чын мәгънәсендә азат, әрәмәләр, сез гади сыман тыеласыз гына. Бу икенче төрле җир, чит җир, бу әкият. Бер үзем булса да яр буеннан чабам. Әрәмәләр аралап йөгерәм. Якында гына кышлар чыркылдаша, ак кышлар җилпенә. Барысы миңа сәлам бирә. Исәнме, тылсымлы аръяк, мин синеке. Бүген монда бик озак тора алмам, чөнки әниләр югалтыр да эзләп интегерләр. Мин бит башсыз ук кыз түгел. Дулкыннар үземне 3 чакрымга түбән алып төшкәнлекне мин бик яхшы беләм. Мин үзебезнең якка кабат чыгар өчен суга бу төштән төшәргә тиеш түгел. Бөтенләй төшмәскә дә мөмкин. Моннан 2 генә чакрымда паром бар дип күрсәткән иде бит әти. Шунда барам мин. Анда ялындырмыйча гына утырталар. Кояш байып өлгергәнче мин инде кайтып та җитәм. Шатлыктан тыным көчем бетеп кайтып керсәм, әни, "Эй балам, исәнсең икән" дип, "Эй елый, эй кыча, эй үбә, эй шатлана минем кадерле әнием". Аны бары тик мин генә шушы хәтле шатландыра алдым. Моңарчы бер качанда бу хәтле каушап сөенгәнен хәтерләмим. Әниемне гел сөендереп яшәячәкмен. Хәзер моның олы сирен ачтым. Беләм, бик яхшы беләм. Әнием кулыннан бушагач, әтием кочагында, аннары дәванием кочагында рәхәт чиктем. Тик караңгы төшкәч кенә икенче иптәш кызыбызның әнисе шашкан кешедәй килеп керде. Сезнең кыз белән бергә киткәннәр икән. Су кергәннәр. Кызыбыз әле булса юк. Безнеке кайтты, исән, Аллага шөкер. Ислам кызы да кайткан. Безнеке генә юк. Эшнең ничек булганын миннән сораштыргач та, җыйналышып су буена чаптылар. Ярты төнгә хәтле йөрсәләр дә, таба алмаганнар. Иртәгесен дә, аннан соңрак та эзләп карадылар. Тик минем иптәш кызым бөтенләйгә юкка чыкты. Шул хәлдән соң үзем өчен гомерлек бер фикер туганын сиздем. Я бик куркак булып, үзеңнән чыкмыйча, читкә борыныңны да чыгармыйча тыныч ят. Я куркыныч дигән, күзгә күренми торган сызыкларны чынлап та күрмичә һәм курыкмыйча уза бел. Урталыкта хәтәр. Тыелган белән рөхсәт ителгән арасында шулай ук хәтәр. Әмма монысы әйтеп аңлата алмаслык шатлыклар белән бизәлгән тылсымлы ара. Анда куркуны җиңүчеләр генә тантана итә ала. Дәванием бик карт, үзе дә, фикерләре дә. Ул шушы заманда да остабикә булып, авыл буенча кунакка, ашка йөри, дугалар укый, тагын әллә нәрсәләр. Мин бәләкәй чакта да шулай йөргән. Әти белән әни үзенә шанып тапшырган 1 яшьлек баланы Мидхәт исемле 9 яшьлек тумача абыйга калдырган да көннәр буе үз дугалары артыннан ияреп йөри икән. Мидхәт абый мине карамый, арбага яткыра да үзе дөнья гизә. Җәйге рәхәт сахрада дөньясын онытып чаба, уйный. Ә мин арбада юешләнеп бетәм. Буялам, елыйм, кычкырам, әрним, үксим, ярсыйм да сыныма катам. Бу хәл еш кабатлана. Мин моны абба сиңа сөйләп күрсәткәч, син үзеңчә хөкем чыгардың. Имеш, минем артык хисле, кайнар һәм тиз җәрәхәтләнә торган булуым шушыннан килә. Бәлки шулайдыр да. Ялгызлык юньлегә китерми инде ул. Бала чакта бигрәк тә шулайдыр. Акыллы кеше баланы ялгыз калдырмый, ни генә булмасаңа, нинди куркынычлар белән очрашмас ул. Ихтимал син хаклысыңдыр. Минем өметсез кычкыруларым шунда ук башлангандыр. Мин әни, әни, әни дип өзгәләнсәм дә, әни еракта, урман сулар артында иде. Мине ишетмиләр, ишетергә кешесе юк иде. Ә хәзер син ишеттең. Син тыңлыйсың, аңлыйсың. Аерма зур бит абба. Калага килеп, 1нче курста укыганда, мин сине башка берәү белән бутаганмын. Ул бөтенләй бүтән кеше булып чыкты. Аерма җир белән күк.
Ул да сезнең институтта эшли. Сиңа хәтле, моннан 5 ел элек мин аның белән очраштым. Институтка Алсу исемле якташ кыз янына килгәләвемне әйткән идем бугай. Менә аның белән аскы катка, ашханәгә төштек. Көндезге аш вакытында чират шактый була икән. Өстенә гөл үләннәр үрмәләгән, юка дивар арасыннан аш алып чыксам, бу якта ким дигәндә 40-50 кеше тезелгән. Ашый башлар алдыннан мин шул якка таба карап утыра идем. Алсу әллә шаярып, әллә чынлап, минем шунда күзем төшкән бер егет тора иде. Чиратын ташлап, танышлары янына алга узып китте дә, шуның белән мәхәббәтемне тагын да көчәйтте дип куйды. Бу миңа кызык тоелды да, сәбәпсез көлеп, минеке чиратсыз керсә, минем хисләрем сүнәчәк дидем. Синең монда танышың бармыни? Әле килеп җитмәгән. Бераз гына көтсәк, күрсәтермен. Чиратка бер яшь кенә, чибәр генә кеше килеп басты. Шушымы? Түгел. Тагын килеп баса тордылар. Алсу сорый, мин ул түгел дия торам. Орада берсе минем чынлап та күз төшебрәк йөргәне килде. Анысын бигрәк тә катгый рәвештә, "Что син?" түгел дип кабул итмәдем. Алсу мәгәр сабырсызлана ук. "Син нәрсә алдыйсың? Синең монда беркемең юк. Инде столовыйга керер кеше дә бетте. Әмма керер кеше калган икән әле. Бөтенләй өлешсез калмас өчен соңыннан кергән бер кешегә тоттым да ымладым. Әнә ул." Алсу да карый, үзем дә күз төшкән кешемнең ниндилеген тикшерәм. Кызыл куз кебек янар күзләр, кап-кара сакал. "Син моның кем икәнен беләсеңме соң?" дип сорый Алсу, минем зауыкка мөгаен исе китеп. "Мефистофель?" "Мефистофель?" Алсуымның күзләре шат. "Ну син дә тапкансың шаярыр нәрсә." Мин чынлап, ул да яратамы? Белмим. Алсу рәхәтләнеп көлде генә. "Ярый алайса, без белербез. Бик кыен булмас дип уйлыйм." Шаярдык та бетте дип, мин бу сөйләшүне оныткан ук идем инде. Ләкин бер атнадан соң Алсу янына килсәм, анда күпмедер вакыттан соң телефон шалтырап, Алсу трубканы миңа сузды. "Сине сагынганнар. Калага килгәннән бирле телефоннан беренче сөйләшүем. Бу институтта Алсудан башка танышым юк. Кем булыр икән?" "Алло? Алло, Гөлчәчәк, сезме бу?" "Мин, сез кем?" "Минме? Сез мине беләсез, хәтта яратасыз." "Кем соң сез?" "Мефистофель." Куркуымнан трубканы шап итеп куям да, ватылмадымы дип тагын да ныграк каушыйм. Телефон тагын шалтырый. Алсу миңа трубканы тагын суза. Мин исә котларым чыгып, шул кулларым белән күренмәгән әдәмне тибәрәм. Юк, башта чайкыйм бугай әле. Әйе, мин аның белән сөйләшә алмадым. Чөнки ул миңа чынлап та ят, чынлап та куркыныч, чынлап та Мефистофельдер төсле иде. Коридорда очрашырга мөмкин булганда, әллә каян читләтеп узам. Исәнләшергә, күз карарга да җай бирмим. Ләкин язмыштан узмыш юк диләр. Һәм ул минем язмышым иде бугай. Ни хәтлегенә курыксам, карышсам да мин аннан кача котыла алмадым. Хәтта үзем үк эзли башламадыммы икән әле. Шулай бер ел узды. Икенче көз башында махсус курсларның берсеннән дәрес. Үз группабыз белән генә кечкенә аудиториядә утырабыз. Укытучы кем? Кызыл куз кебек яна торган очлы күзләр, кап-кара чәч, кап-кара сакал. Мефистофель. Исәнләште дә үзе белән таныштырды. Шамил Шарифулович Самигуллин. Минем кулак моның фамилиясын һич тә кабул итәргә ашыкмады. Исемен, атасының исемен әйткәндә дә бик затлы тавышлар ишетелми. Күзләре дә артык кадалып карый. Юк, Мефистофельнең укытучы кыяфәтендә килеп керүе аның файдасына булмас. Бер дәрес, 2, 3 дәрес, өстәлләр аша күзләр белән көрәш. Сизәм, ул инде мине күрде. Теге куркыныч мәгънәдә. Сизәм, ул инде үзе дә каушый.
үзе дә сабырсызлана. Шуны күрү миңа кызык. Үз көчемнең тәэсирен күзәтү ниндидер канәгатьлек бирә кебек. Көннәрнең хәерсезе, тәнәфесләрнең берсе. Аудиторияның эчке ишеге төбендә кызлар белән җыелышып, яңа пластинка, яңа җырлар хакында мәгълүмат алмашабыз. Мин туган чорда, син һәм мин туган җирнең икенче ягында тезләрен бутый-бутый, бутларын боргалый-боргалый һәм җилкәсендә асылынып торган гитара кылларына вакыт-вакыт кулын бармакларын саксыз ыргытып, моңарча һич кемгә билгеле булмаган Элвис Пресли дигән яшь шофер истерикалы тавыш белән микрофонга кычкыра. Тавыш кай арада җирнең икенче ягына да килеп җитте. Әшкел тәм җырчы ирләрнең ояткыч мыгырдануларын, ясалма сагышка баткан апаларның татлы пышылдауларын кинәт күмеп китте дә, шул рәвешле музыканың яңа стиле аваз салды. Мин әйтәсе килгәннәрне белмисеңме әллә син? Мин кичергән куркуларны сизмисеңме әллә син? Берни калмас коткарырга, җир упканга ашкына, бер төймәгә баскына. Эчке ишек төбендә шушы сүзләрне кабатлап, рок ритмына биеп торганда, кинәт иптәшләремнең тынып калуына гаҗәпләнеп карасам, Шамил Шәрифуллович дигән яшь укытучы кергән дә, исе киткәндәй миңа текәлгән. Ике кулым белән шигәләремне кыстым да, утта януымны сизә-сизә үз урыныма чаптым. Дәресем дәрес булмады, нидер сөйләп азапланса да, укытучының ярты сүзе дә колагыма керергә азапланмады. Илтифатсызлыгыма җәза бирер өчен дип торам, дәрестән соң ул минем фамилияны атап, «Сез бераз гына чыкмый торыгыз, пожалуйста», диде. Парталар арасыннан аның өстәле янына узам. Дәреснең булуы хакында группа старостасы китергән журналга кул куйгач һәм вак-төяк кәгазьләрен сумкасына салгач, мине култыклауны имитацияләп ишеккә ымлады. Хәрәкәтендә һич нинди шелтә галәмәте юк, киресенчә, ярарга тырышу хикмәте сизелә иде. Бергә коридор буйлап киттек. Аннары урам буйлап та. Күпмедер баргач, Шамил Шәрифуллович бая аудиториядә мин башкарган бер катлы, ләкин ритмик яктан гаҗәп җырны дәвам итте. Кабергә әйләнгән җирне кояш ташлап китәрлә. Карап кал, дустым, аңлап кал, ни буласын иртәгә. Укытучымның тел төбен төшенмәү аркасында мин бер сүз дә әйтмәгәч, ул икенче төслерәк көйләгәндә итте. Бүгенгене иртәгәгә калдыра күрмә, яме, туар көннең тумавы бар, килер көннең килмәве. Лобачевский урамыннан бакчага төштек. Шама белән тынычрак урыннарның берсенә утыргач, укытучым үзенең рәсми булмаган лекциясын дәвам итте. Ләкин ул яңалык итеп сөйләгәннәрнең барысын да мин белеп оныткан шул инде. Яңа музыка аркасында булмаса да аның тәэсире белән мода гына түгел, вакытлы маугу гына түгел, тормышның ук яңа стиле туган. Мин туганмын, гөлчәчәк. Ә хәзер исә бу сүзләрдән елмая гына алам. Артык көчле әйтелде дим. Рок сабыйлар музыкасы гына түгел, олылар музыкасы да була ала. Үсәбез. Вакыт белән бергә атлыйбыз. Ул безгә промышленность дигән держава аша яңа техника бирә. Ә бездән яңа җыр, яңа гадәтләр, яңа хисләр. Байыбыз. Карт җырлар. Бүгенге тормыштан рәхимсез көрәш аренасыннан чамасыз ерак. Алар сентименталь мәхәббәт, абстракт изгелекләрне мактадылар. Ул көйләрнең җигәре бүгенге нервлар киеренкелегенә, көн ритмнарына, безнең таләпләргә туры килми, җавап бирмиләр. Яшьлек эш пошуга, бер төрлелеккә, дөньяны үзенчә күрү сәләтен каршы куйды. Сөт тә, ит тә онда мулдыр гәрчә, җитми ләкин һава, мин шуңа ач. Интегүне үртәү тантанасы. Бу дөньяга кирәк менә нәрсә. Бу дөньяга һич тә җитәр булмас хак мәхәббәт, саф мәхәббәт. Шамил Шәрифуллович ни өчен сөйли бу сәер сүзләрне?
Нигә дә булса мине күндерергә уйламыйдыр бит. Ул үзенең төп эш урынында һәвәскәр ансамбль җитәкчесе икән. Атнага 2 тапкыр репетициягә җыйналалар. Бернинди кыенлык юк. Әгәр мин теләсәм, 2 куллап кабул итәчәкләр имеш. Минем бернинди дә сәләтем юк бит дип баш тартып карыйм. Тыйнаклык заман билгесе түгел. Мин чынлап әйтәм. Мин үзем күрдем. Тавышыгызны үз колагым белән ишеттем. Имтиханның 1 турын уздым дип исәпләгез. Нинди предмет буенчадыр бит? Җыр, әлбәттә җыр. Танцевать итүче бөтен зал булачак. Шуның эчендә самодеятельность бит ул. Без уйнаганга, без җырлаганга масса кушыла. Булды что ли? Килештекме? Белмим шул. Иртәгә 1 репетиция. Калганын шунда хәл итеп бетерербез. Булды, килештек. Шулай? Эндәшмәү ризалык. Иртәгә кичке сәгать 7-гә. Көтәм. Хәзер сезне кая затырга? Что сез? Көпә-көндез курыкмыйм мин. Алайса бигайбә, хушлаштык. Хушыгыз. Ул 1 мәртәбә сузган кулымны бөгелә сыгыла, куш учлап кысты да китеп барды. Мин исә яшьлек урамындагы ашханәгә юнәлдем. Үлеп ашыйсым килгән. Арыганмын икән. Җирле укытучым белән кирпелерәк тордым. Ашханәдән соң кәеф күтәрелер дисәм, юк. Күңелдә һаман Шамил Шәрифуллович. Ни өчендер үзе юкта да гел үртәп тора. Шулай да ул чакырган көнне химия институтына барасы иттем. 1 катта вестибюльдә үзе көтеп тора иде. Әллә чынлап та миннән җырчы чыгар дип өметләнә. 5 катка күтәрелдек. Клубта инде миннән башка тагын 2 кыз, 3 егет бар иде. Тәртипләре әллә ни түгел күрәсең. Оркестр дигәннәре квинтет кына булып чыга. Кабул итегез һәм яратыгыз. Менә сезгә яңа талант табып килдем дип төшиләнде Шәрифуллович. Гүяки аның өчен күптән бөтен нәрсә хәл ителгән. Мин үзем генә дә хәл ителмәгән 1000 проблема тиенедер әле бәлки. Гөлчәчәк, сүз сезгә. Соңыннан безне тыңлый башларбыз. Нәрсә башкарасыз? Бер дә башкарганым юк бит. Җырлаганым гына бар. Нәрсә җырлыйбыз? Оркестр әзер бул. Гөлчәчәк, киттек. Нинди әсәр? Алайса. Алайса так. Не пой, красавица, при мне. Оркестр кинәт көлеп җибәрсә дә, Шәрифуллович мине кыерсытырга ирек бирмәде. Шәп, аккомпанемент гитара, син аны әйбәт беләсең, әйдә, тональность, ре мажор, диккәт. Дирижер ымы белән гитара телгә килгәч, аны тыңлау үзе үк бәхет иде дә. Тик дирижер мине тиз буйсындырып, сизмәстән ярә киттем. Не пой, красавица, при мне, ты песен Грузии печальной, напоминают мне они другую жизнь и берег дальний. Яңа тактка күчәм дигәндә, дирижер кул чәбәкләде. Стоп, монысы булды, зачтено. Тагын нинди әсәр? Тагын? Бәлки җиткәндер. Сабыр, түзәргә. Тагын бер әсәр, нинди? Тәфтиләү булса? Булсасын, безнең ни ишебез баранда? Атлады гары. Әмма гитарачы бу көйне белми икән. Дирижерның үзе кебек үк сакаллы сабый кул башларын селкетте. Аккомпанементсыз гына булмыймысың? Нишләп булмасын, була дим. Үзебезнең мөстәкыйльлеккә, роксыз да яшәп булганлыкка басым ясап. Һәм ниндидер үҗәтлек белән, әмма чын күңелдән дала, болын, урманнар көен, гомер чиксезлеген тар клубка сыйдырырга тырыштым. Максатыма ирештем дә дип уйлыйм. Чөнки бер куплет җырлап баш игәч тә, һавалы оркестр үзе үк кул чапты һәм тиз арада карар да чыкты. Сезнең алдыгызда пешмәгән юп-юеш материал. Рәхим итегез. Нода шәп материал. Башка фикерләр юкмы? Юк. Гөлчәчәк Галимова бер тавыштан безнең ансамбль члены итеп раслана. Бүгенгә җитеп тә торыр. Без сүзсез әсәр өйрәнгәндә әнә тегендәрәк утырырга мөмкин. В общем, җаныгыз кайда тели? Рәхмәт.
Оркестр дигән квинтет чираттагы эшенә керешкәндә, мин арттагы урыннарның берсендә утыра идем инде. Тавышлар моннан бигрәк тә матур ишетелә. Төп инструмент электр гитарасы. Анда ерак прерияләрдәге ковбой гитарасы чакыруларының кайтавазы һәм төнге паровозның ямансу сызгырулары ишетелә бугай. Сак кына, кыюсыз гына булса да, Гавай гитарасының гөнаһлы авазы да хәтер шикелле булып каяндыр килә. Тагын да ераграк җирләрдән төнге учак яктылыгын һәм акылдан яздыргыч шигән биюләрен ишенә алган кыргый моңнар килеп кушыла. Үз кыргыйлыгын әкрен-әкрен сиңа да йоктыра. Үзе рәхәт, үзе гөнаһлы, үзе куркыныч шир. Әйтерсең, татлы шәраб алдавычы. Аңа бирешмәс өчен сәеррәк уйларга күчмәкче булам. Әгәр дә хәзер кинәт ут сүнсә дим, әгәр бу залда кинәт ут сүнсә, дөнья тып-тын калыр иде. Тавышсыз тынсыз залда боргаланып, чайкалып кара. Дөм караңгы. Борынгы кыргыйлык безнең заманның электр көче белән кушылгач телгә килә ала. Әгәр яңа тавыш килеп чыкмаса, моңарчы тавыш тынсыз яткан инстинктларда дөньяга чыга алмаган булыр иде. Музыка яңа тавышларга электроника ярдәмендә ия булды. Күптән яшәгән электр дигән көч әле генә тавышка иреште. Кычкырырга өйрәнде. Син дә өйрәнерсең, Гөлчәчәк. Шамил Шәрифулович дигән укытучың өйрәнгән кебек. Ул күп нәрсә белә, укыта, фәнне үстерә, музыкада яши. Бер кеше 3 үлчәүдә. Бу кеше үзен кызганмыйча исраф итә. Ахыргача син дә өйрәнерсең, Гөлчәчәк. Һәм мин тырыштым. Репетицияләрнең берсен дә калдырмыйча йөрдем. Шамил Шәрифулович белән очрашу атнага 3 тапкыр. Клубта, университетта, өченчесе хәзергә сер икән. Әнә шунысы көннән-көн ачыграк сизелә. Безнең мөнәсәбәтләр укытучы белән студент мөнәсәбәтләре рамкаларына сыймый башлады бугай. Керфек араларыннан гына иптәш кызларымның безгә кызыксынып, хәтта бераз көнләшеп карауларын тоям. Гаҗәп хәл. Укытучы белән әлеге мөнәсәбәт иптәшләрем алдында миңа ниндидер өстенлек, престиж бирә түгелме соң? Ләкин иптәшләрем арасында җәмәгать эше, уку белән бәйләнмәгән өстенлеккә мин мохтаҗ түгел. Шамилгә тартылуымның сәбәбе икенче. Ул гадәти түгел. Көндә бергә йөргән, яшәгән студентларның берсе дә түгел ул. Ерактагы кояш яктырак. Ләкин укытучы белән йөрергә ярамый. Бу бер шик. Үз эшләрең белән бер тормышта яшәргә тиешсең. Монысы икенче шик. Берсе рөхсәт ителми, икенчесе рөхсәт ителә. Уртада нечкә генә сызык. Юк. Уртада тимер аркан. Син шуннан атлап бар. Син шунда бие, сикер, ләкин йыгылма. Миңа шулай язган. Мин моны бүгенге көнгә чаклы тыйып киләм. Бөтен максат йыгылмаска, харап булмаска. Ә биеклек төрле чакта төрлечә. Йыгылып баш тишелү, бил, аяк сындыру белән котылырга мөмкин булса, кайчак сөякләреңне җыя да алмас хәлгә килүең бар. Төрлесен көтәргә кирәк. Тимер арканда йөрергә яратсаң, барысына да әзер бул. Һәм мин әзер. Әзер генә дә түгел. Бу куркынычны тыйып яшәү минем тормышны мәгънәле итә. Ялгызлыктан, эш пышудан, бушлыктан коткара. Нарасы чактагы өметсез кычкырулар, ялгызлыктан куркуларының дәвамы хәзерге яшәвең дип аңлатачаксың син моны, абба дустым. Шулай булгач, каныма салынган программаны мин ничек читкә ыргытыйм? Бүтәнчә яши алмавымда минем ни гаебем бар? Бүтәнчә мин нишли алам? Бер сүз белән әйткәндә, Шамил Шәрифулович Самигуллин озакта үтмичә просто Шамилгә әйләнде. Бер кемнән курыкмыйча, без аның белән каланың үзәгеннән, яшьлек урамыннан узабыз. Яшьлек бакчасына кереп утырабыз, кино, хәтта театрларга йөрибез. Яз азакларында аңа бер бүлмәле булса да
квартира бирделәр. Шамил миңа аны да күрсәтте һәм өстәлгә шампанское шешәсе бастырып, үзе кухня ягында йөргәләнде. Язу өстәлендә аның паспорты ята иде. Рәсемен карыйм дип кенә алсам, рәсеме сакалсыз, гади, хәтта артык ординарный авыл малае. Кулым хәерсез, бүтән битләрне дә актарды. Корт чаккандагыдай кинәт үртәлеп, мин аның янына атылып кердем дә, үзенә паспортын суздым. Ул исә кычкырып көлде генә. Язуда гына ул. Чынында мин ялгыз. Кайдасың алар? Хатының, улың? Авылда. Озакламый киләчәкләр квартира булгач. Килмәячәкләр. Без аерылган. Аерылгач, паспортта үзгәрмимени? Белмим. Без әле суд белән аерылышмаган. Вакыт җитми шул гына. Син нәрсә, син нигәле булай сытыласың? Чәчләремә буталып, абына язып, залга чыккан идем. Ул да иярде һәм кочаклап, күз яшьләремне, бугазга тыгылган рәнҗүемне авырттыра кочаклап, үбә тыннарымны буды. Мин аның белән бер дә үбешергә яратмый идем. Ул үзе генә үпкәч тә, мин тиз арада читкә борылам да, еш кына хәтта иреннәрне сөртеп куям. Гомумән шулай буладыр дип уйлый идем. Гомумән, сиңа хәтле яраткан кешенең иреннәре хәзергечә тәмле була алуын башыма китерә алмый идем. Син бөтенләй бүтән, Наҗар. Син минем өчен бердән-бер. Ул чакта моны белгән булсам, мин икенче төслерәк җавап биргән булыр идем. Ләкин ул юлы мин аның иркәләү, каушаулары, ялынуларыннан тиз арада тынычландым. Шампанское шортлап ачылгач һәм стаканнар да Шамил Шәрифуллович дип чыжлагач, мин аңа мөгаен елмаеп та караганмындыр әле. Сүзләре шактый ук ягымлы ишетелде. Шушы квартирадагы уртак бәхетебез хакына. Әйдә күтәрик. Әйтерсең, ул миңа үзенең тормышын тәкъдим итә. Мин исә аны 100% белән үз кулыма алам. Югыйсә булай ул бернинди мәгънәсез, чип-чиста ишемлек кенә булган икән бит. Күп дигәндә, минутлар шатлыгы гына күбекләнгәндер анда. Син әйткәнчә, минем тормышка дәгъваларым артык бәләкәй икән. Шул шатлык җитә калды. Көлдем, шаярдым, кычаклаган кулларга карышмадым. Иреннәр әрсезлегенә дә түздем. Өметсезлек өнсез торды. Хәзерге көннәр генә синең сүзләр белән. Син юк сүзен әйтә белмисең дип кабатлый. Әллә чынлап та хак сүз микән бу? Юк дию өчен билгеле күләмдә зирәклек, ныклык, батырлык кирәк. Юк дияр өчен булар миндә юк. Аларның буш урынын бары тик ашкыну, ашыгу, тиле ярату биләгән. Шамилне мин шундый ихтыярсыз ярату белән яратуымны яшермим. Без аның белән көн сайын диярлек очрашабыз. Әмма сессия вакыты җиткәч, сирәкләнмичә хәлең юк. Һәр китап, һәр дәфтәрнең юл араларында Шамилнең кызылланып янган күз нуры җимелдәсә. Һәм күләгәле һәр почмакны, аның дөм кара сакалы тутырып турса да, күзләреңне уып, хәрефләр, сүзләр, аннары исә әллә күзне, әллә миләрне интектерә, әшеттерә, мәгънә, фикерләр җыясың. Һәр имтихан тапшырылган сайын ашкынулрак яңа очрашу. Ләкин мин ай азагына якынлашкан арада дустымның күзләрендәге кызыл утның сүрелә төшүен, сакалының исә тагын да карарак, зуррак була баруын сиздем дә, эчем жу итеп китте. Үзенә шушы хакта әйткәч, ул элеккечә үк яратам, юкка бәйләнмәле дип үпкәләсә дә, мин барыбер аның тавышында ялган катнашмасын ишеттем. Бәлки чынлап рәнҗетәмдер дигән уй белән үзеңнең начар тойгыларыңа ышанмаска тырышасың. Шуларны инкар итәрдәй фактлар табасы килә монда чакта. Алсуга, синеңчә әйтсәк, секретарь кызга киңәшкә киттем. Алар бергә эшлиләр, көн-төн дигәндәй бергә. Һәр кайсы һәр кемнең уч төбендә,
күрми, белми булмас. Алсу, минем якташым, минем сердәшем исә һич кызганып тормыйча, син аны ташла, бәгърем. Ул синең кисеп ташлаган тырнагыңа да тормый. Бабник, куеп куйган, дип ярып кына салды. Йыгылып китә язганмын. Алсуның чак тотып калганын, кинәт өстәлгә бөгелеп төшүемне хәзердә күксел вакыт пәрдәсе аша күреп торам. Алсу юата, акыл бирә, тынычландыра. Юк җаным, ул хәтле түгелдер ул. Миңа шулай тыелган гынадыр, яратадыр ул сине. Бәлки, башкалар белән юри генә буталадыр. Уф, бу хәтле тиз бирешергә, кыйлып төшәргә ярамый лабаса. Ачыклап, уйлап кара. Нәтиҗә соңыннан үзе чыгар. Кая ашыгасың? Сиңа 18 генә яшь бит әле. Чәчләремне җыештырам, күзләремне сөртәм дә, ни өчендер кофта һәм итәкләремне тарткалап куйгач, Алсуга туп-туры текәлеп, кем белән дип сорыйм. Алсуның да йөзе үзгәрә. Баягы кызгану, юатырга тырышу галәмәтен ниндидер өнәмәү, шитләшү, хәтта мыскыллау билгеләре алмаштыра. Яшерем Алсу, бу минем өчен бик важно. Әйтә алмыйм, Гөлчәчәк, үзең күрерсең әле. Кинәт аның салкынлык сипкән ят күзләре мине усаллаштыра куйды. Синең белән түгелдер бит? Что син, Гөлчәчәк, акылыңдамы? Күзләрендә үз дустыңа, үз якташыңа ничек ялмыйча ялган бәлә ягасың дигән сорау төсмерләнә бала. Шуңа күрә вөҗдан хисе кузгалудан сүзләрем йомшара төшә. Ачуланма, Алсушка, мин булай, аптыраганнан. Чынлап та үзем белермен, ачыклармын. Аннары юк бар белән сөйләшеп кенә утырдык. Алсу машинкасын шакылдаткан арада, аның машинкасыннан чыккан кәгазьләрне караштырып утырдым. Микробиологиядәге соңгы экспериментлар. Авторы Габбасов Наҗар. Габс. Шундый фамилия белән дә дөньяда йөрүче бар бит әле. Миңа ник боегырга? Телефон шалтырауы. Тагын. Шалтыратуларның берсеннән соң Алсуым туры мәгънәсендә алсуланып каушады да, сүзләре шифрларга яшеренде. Әйе. Аңладым. Булды. Шулай ук. Юк, аңладым. Обязательно. Әмма шифр минем өчен артык җиңел шикелле сизелде. Чөнки трубкадагы тавыш миңа таныш сыман. Шамил тавышы сыман тыелды. Алсуш, Шамил кайсы бүлмәдә эшли? Әйт, пожалуйста. Нәрсә? Үзең керер идеңме әллә? Нәрсә? Мин бит аның өендә булган кеше. Өендә? Сөйләмәлә. Йөзендә тагын курку галәмәте. Минем өчен курка, якташ бит. Лицом в грязь не упаду, курыкма. Кайданың бүлмәсе? Бездән аскы катта гына. Язылган анда табарсың. Шул сүздән соң гаҗәп, миндә аның телефон номеры барлыгы хәтеремә төште. Моңарчы шалтыратып караганым юк иде. Сынап карарга булдым. Ялган номер түгел микән? Трубканы алдылар. Аның тавышы. Алло, мин сезне тыңлыйм. Җавапсыз телефонга күпме сүз әрәм итә. Балтун дип уйлыйм. Тыңлый тор әле, бабник. Хуш, Алсушка, не обижайся. Бу вакытта мин инде сау-сәламәт һәм кабат уенчак. Сәбәбен аңламасам да, күңел көчле, җитез. Йылмаюларым бернинди тырышлыксыз, чын. Шамил бүлмәсенә кергәч, тагын да шуклана төштем шикелле. Сәлам, Шамилек, как поживаете? Гафу ит, Наҗар. Минем тел культурасы шул чамагына бит. Бу яклап та мин тимер аркан өстендә. Син аңлыйсыңдыр инде, шулай бит. Шамил мине күрүгә аягүрә басып, янында утырган кешедән һич тартынмыйча, миңа кулын үзе сузды һәм кочаклап та алды. Хикмәт кырысланмыйча, рәхәтләнеп басып торам. Дөресен әйткәндә, кеше барын соңыннан, Шамилнең кулларыннан арынгач кына күрдем. Сакаллы, юк, сакалсыз гына, озын мыеклы. Волкенштейн дигән кеше икән. Танышкач ук чыгып китте, әрҗә хәтле елмаеп. Ул чыккач, тагын кочаклаштык, тагын үбештек, иреннәремне тагын сөртеп куйдым. Әмма очрашу мине чынлап шатландыра.
Алсу белән баягы сүзләрем инде тупаслыкка үрелә, һәм Шамилдән үзем сөенче алганда әйтәм. Бүген тагын бер экзамен белән покончено. Инде соңгысы, аннары «Син просто молодец, Гуля, поздравляю үзеңне» дип, ул тагын үбеп куя. Бүген кич безнеке, дөнья гизәргә мөмкин. Я, ник тындың дим, тәкъдимгә шатланмавына гаҗәпләнеп. Юк, булай гына. Дөньяны без синең белән иртәгә әйләнербез. Ә бүген синең свидание Алсу белән. Гөлчәчәк, что син, Гуля? Туп-туры йөзенә карасам, кузлы карашы ялган сөременнән тоныкланган, чырае ватык, ямсез. Иртәгә хәтле, Шамил. Юк, җибәрмим, озатып куям. Что син, ярыймыни шулай? Әле генә кыза төшүем тагын мәгънәсен җуя. Тагын тиз бирешәм. Ул мине озатасы иткәч, бәлки мин юкка гына гөнаһлы булганмындыр. Тагын кайнар өметләр, вәгъдә, ышандырулар һәм шулар яктылыгында туган кояшлы тойгылар. Хыянат итсәң, мин сине яшәтмим, белдеңме? Белдем, Гөлчәчәк. Бер кайчан хыянат итмәячәкмен. Син ул сүзне белмә, ярыймы? Ярый. Хәзергә хуш. Кольцодан 8-нче трамвайга утырганда ул мине шул сүз белән озатты. Сөйләшеп тору булмады, мөгаен ашыкты. Каядыр ашыкты. Кая? Хәзер ул мине Идел буе районына өйгә кайтып китте дип үз күзе белән күреп ышанды. Һәм Мефистофель тыныч кына кичке ауга чыгып китәчәк. Күзләрендәге ут дәрәҗәсенә караганда, урамда күп йөрмәс, өенә кайтыр. Күп булса, берәр кинотеатрга кирип чыгарлар да, каян шушы хәтле тәгаенлек? Нишлим мин? Ник көнләшәм? Үземне дә, аларны да мыскыл итеп. Тагын алар. Уф, биттем. Мин көнлим. Көнче күбәләк мин. Утка куначакмын. Кунсам кунам. Ләкин шәмнәрен дә сүндереп яначакмын. Әйе, өйгә кайтмадым мин. Татарстанга килеп бер үзем кино карадым да Ленин районына юл тоттым. Алар кайтып кирделәр инде. Чөнки сүз куешып баргач, билетлары көндез үк алынгандыр бит. Кич чират торып вакыт әрәм итмәсләр. Тәрәзәдән мин килгәнне күрмәсләр. Караңгы төшкән. Якты булса да, күзләрен мәхәббәт томалаганлыктан берни абайламаслар. Алар бәхетлеләр. Әмма бәхетләре минем исәпкә. Мине рәнҗетү, миңа хыянат итү исәбенә. Ишек төбендә звонокка басаргамы, юкмы дип торам. Өйдә адымнар, кухня белән зал арасында. Шамил тырыша. Звонок. Аяклар дөпелдәүдән туктый. Звонок. Квартира йоклый. Звонок. Квартира үлә. Мин җиңелдем. Мин алдандым. Мин тапталдым. Нәтиҗә шундый, ләкин ул ашыгычрак ясалган булып чыкты. Бу катгый сүзләрне әйтер вакыт алдарак көткән әле. Сабырсызланганмын. Иртәгәсен соңгы имтиханга әзерләнер өчен китаплар дәрьясына чумасы урынга Арбузов урамына Алсушка янына ашыктым. Исәнләшүгә миңа бөтенесе дә ачыкланды. Аның чыраенда дуслык димәстән якташлык яктылыгы да сүнгән иде. Мин кичә сезнең янга килгән идем дим. Әллә тагы, мин сине күрмәдем. Бәхетлеләрнең бәхетсезләрне күрергә вакыты җитми. Синме бәхетсез? 3 тапкыр звонок биреп тә ачмадыгыз. Мәгънәләрен аңлап бетерә алмаслык сәер елмаю. Шуның белән сүз тәмам. Ярый, Алсушка, мин моны не прощу. Машинка шакылдавы, ишеккә хәтле, һәм бераз аннан соң да мине шул гына озата барды. 4-нче кат. Ишек ачам, керәм. Аның янында фырт мыеклы озын егет. Исәнләшкәч үк чыгып кача. Кара сакал аның артыннан иярми. Тиз арада миңа ябыша. Гөлчәчәк, ни булды? Нишләп булай бик иртә? Минем бөтенсе в порядке. Күкрәгенә капланып,
елап җибәрәсе килә. Ярый алайса, булай гына, бик әйбәт, как раз сине сагынып утыра идем әле. Рәхмәт. Ни хикмәттер аның кайнар сулышын тою, күңелдә укмаша башлаган бозны бер йөрү белән эретеп агыза. Мин аның кочагында сабый шикелле иркәләнә башлыйм. Үпкәләүдән бигрәк, көязләнеп. Сез нишләп миңа ишек ачмадыгыз, дим? Ничек ачмадык? Кем белән? Алсушка белән. Жүләр син, тилергән, юк иде беркем. Тик мин бераз гына салган идем дә, үземне начар күрсәтмәс өчен ачмадым. Син икәнен белгән булсам, теләсә нинди хәлдә ачкан булыр идем. Үзең дә инде миннән тавыш көтмичә, Шамил аш, бу синең бердән-бер мәхәббәтең дип, шушы матур тавышың белән эндәшсәң, минем өчен нинди зур бәйрәм китергән булыр идең. Шулай да хата төзәтелмәслек түгел, аны төзәтергә мөмкин, кирәк, бүген үк. Син эш бетүгә монда килерсеңме? Үзем берәр җиргә барыйммы? Миңа ничек тә бата. Килермен, шушында. Әле көннең башыгына, кабат китеп, кабат килү шактый вакытны әрәм итәчәк иде. Әмма монда килеп, юри, алсуга икәүләп күренү өчен, тиешле әҗәтне кайтару өчен, андый гына җайсызлыкка түзәргә мөмкин. Шулай, Шамил акыллым, без кичкә таба 4нче этаждан 1нче катка 5нче кат аша төшәрбез. Һәм мин максатыма ирештем дә. Шамил алсуның ишек төбеннән тавыш-тынсыз гына узмакчы иде дә, мин ишекне юри киереп ачып, әдәп сакладым. Алсушка, без киттек, хәзергә. Елмаерга азапланып башын күтәргән иде, янымда Шамилне күргәч, секунд эчендә елыйсы килгән җимерек иреннәре иләмсезләнеп, үзе бюст шикелле катты да калды. Шул кирәк сиңа. Бүтән минем белән ярышмассың. Хыянәтне судта, дуста ярлыкамый. Ямсыз чырайың тиз генә чибәрләнмәс. Мәхәббәттә зур җиңү менә шушындый кичкенәләрдән җыела торгандыр ул. Минем өмет тагы яңарды. Шамилемне ятларга тиз генә бирмәскә тырышу тойгысы, көрәш хисе барлыкка килде. Мин аның янына көн аралаш үзем килсәм, көн аралаш ул университетка килә торган булды. Ялгыш күрешми калсак, караңгы дип тормыйча, квартирына киләм дә, хәзер ишек тиз ачыла. Һәм ул анда гадәттә ялгыз яки иптәш егетләре, дөресрәге ирләр, барысы да иләнгән кешеләр генә була. Мине күрүгә аяк үрә басып, шаулашырга, мактарга, шибәрлегемне, батырлыгымны зурларга керешәләр. Радик исемле күк күзлесе, шактый шибәре, бигрәк тә чын күңелдән сөенә. Аспирант, булачак зур кеше, минем кебек кичкенә студентның кулын яшертен мәгънә белән кыса. Гадәттә алар мин килгәндә инде ярыйсы ук кызмачы булалар, һәм мин килгәч, тагын да кыйналыбрак бәйрәм итәргә керешәләр. Тик Хәлим исемлесе күзләремә астыртын гына карый да, җай чыкканда йодрык тия. Мин аны аңламаганга сабышканга күрә, икенче вакыт урамда үземне генә очраткач, дусларча тупасланып, әгәр тагын бер кабат безнең мәҗлесләрдә күренсәң, бөтенесе алдында тотып кыйныйм дип, чынлап тиргәшә. Университетка Шамил үзе килсә, минем өчен җайлырак. Шул ук вакытта уңайсыз. Ул укытучы кеше. Иптәшләр миңа көнләшеп карый һәм мин алар белән булган хәлдә үземнең чак кына ераграк икәнемне күрәм. Алда укытучылар, галимнәр дөньясы, артта иптәшләр. Мин ике арада. Әллә тимер аркан, сузыла торамы? Яшьтәшләрдән аерымлану үз өчен тиз алды. Көнләшү һәм Шамилне ычкындырмау көрәше күңелемне тулысынча биләгәнлектән, соңгы фәнне белүем эшледән артмады. Икенче курста ярты ел стипендиясез көн күргәнгә, мәхәббәт өчен артыграк түләгәнем һәр вакыт хәтердә торды. Ләкин Шамилдән аерым булу минем өчен стипендия алмаудан 1000 мәртәбә ачырак иде. Уйлап карасаң, үзе бер гаҗәп. Сагынудан ничек йөрәгем яралмады икән. Җәй буе аннан башка яшә дә, аннары тагын бөтен сентябрь буе кайдадыр улагып йөр. Ерак Астрахань далаларында, кояштан, эсседән
мәхәббәттән ки, ян, суса. Монда яшьләр, иптәшләр күп-күбен, ләкин тәгаен генә дус юк. Шоян сүзләр, күзләрне мактаулар еш ишетелүен. Әмма берсенең дә күкрәгенә капланып, дөньяны оныта алмыйм. Уртала ярылган карбызга бөтен бит белән чумып, татлы сыйыклык чимерсәк тә барыбер ул мәхәббәт түгел. Аны күбешә торгач, ул да ачыга әйләнә. Сагыну, тилмерүнең нәкъ үзе шикелле. Шамил. Шамилем, бәгърем, бу хәтле интегүемне белсәң, күпмедер вакытыңны минем өчен әрәм итеп, минем белән шушы тамукта бер генә көн, бер генә сәгать янсаң, көйсәң, син мине ахыргача аңлар һәм мәңгелеккә тугры дустым, аерылмас юлдашым булып әверелер идең бит. Ә син шул уйламыйсың бугай. Мөгаен син ялваруларымны ишетмисең, килмисең, һәм син килмәдең. Минем белән бергә көймәдең. Ярылырга җитеп өлгергән кып-кызыл карбыз мисалында синең бәйрәм өстәлеңә мин үзем килеп утырдым. Сулышым белән тартып, үз яныма сине мин үзем китердемме? Әллә сагынуым белән Шамил, өчертеп үзең мине кайтардыңмы? Таныш урам. Менә син торган мең бизәкле гүзәл йорт. Синең исемең, синең тавышың бәрелүдән бәхетле дивар, ишек һәм баскычлар. Синең куллар көн сайын кагылган ишек тоткасын сыйпыйм. Йомшак, бәхетле. Звонокка тотынсам, әллә электр агымы, әллә яман хәтирә ычкынланып, бармагымны этеп кире кайтарды. Бармактан башланган курку ялт итеп башка менеп җитте. Алсу, монда ул булса. Ишек катында озак торырга шулай ярамый. Түзде бармагым. Ишек катында минем өчен әйтеп аңлата алмаслык кадерле булган. Бөтен хәүфләрне бер юлы юклыкка очырган кеше, аның аяк тавышлары ачкычны чыңлы итә белгән ягымлы куллар. Кто? Кем? Мин Шамил, ач. Ачкыч йозакны ашыктыра. Йозак карышмый, буйсына. Ишек аңардан калышмый һәм мин әйтерсең юклыкка сикрәм. Күпердән суга атылган кебек. Мин сөйгән кешем кочагында юкка чыгам. Мин инде үземнеке түгел. Мин аныкы, тулысынча аныкы. Үткәнем, бүгенгем, киләчәгем белән. Юк, мин аннан инде бүтән аерылмаячакмын. Аның яныннан бер адымга да читләшмәячәкмен. Китмәячәкмен бу өйдән бер кая. Мин синең тормышыңа мәңгелеккә килдем, Шамил. Сине бәхетле итәр өчен. Бүтән бер нинди максатым юк. Ишет, бел сөеклем. Ах, күңелдәге бөтен ашкыну, тилерү, сагыну, ярату һәм барлык теләкләрем шушы ымлыкка сыйды. Бүтән сүз әйтерлек хәлем калмагандыр инде. Әмма ишетерлек көч шулай да калган иде әле. Син күктән төштеңме әллә, Гөлчәчәк? Мин бит нәкъ сине сагынып, сине көтеп кенә тора идем. Киләсеңне беләм, тик барыбер көтәм, һәм менә син килдең, эй, молодец. Бүген безнең көн, кич безнеке. Аны бездән беркем дә тартып алмас. Мин ашыкмыйм, Шамил, борчылма, тынычлан. Сүзнең ни хакында икәнен аңлап елмайгач, шунда шишәгә ябыша. Салют, син кайткан хөрмәткә. Бүке түшәмгә атачак диярсең. Ә үзе ни барысы коньяк ача. Хәзер Гөлчәчәк, кич безнеке. Ә үзебезгә мәхәббәт хуҗа. Ни теләсә, шуны кылсын. Күз алдымда һаман өлгереп ярылган карбызлар. Кояшны ишкәндәй, шул татлы кызыллыкка иреннәрем белән кагылам да, кыстатмыйча коньяк эчәм. Чөнки тост безнең шушы өйдә булачак бәхетле тормыш хакына. Мин аны үзем, моңарчы бер кайчанда тотып карамаган ачылыкны җиңеп расладым. Уф, тәмсез, нәрсә бу? Что син? Бу самый настоящий, әрмәнский. Шулай булса да тәмсез минем өчен. Бигрәк тә үзеннән соң кабар ризык булмаганда. Табадагы әллә кайчаннан калган, кигән бәрәңге күңел кайтаргыч тәмне көчәйтә.
Бәхет дөньяның чите кебек үк ерак. Мин анда барып җитә алмам, чөнки минем инде кузгалырлык хәлдә калмады. Диванга барып сөяләм. Шамил һич гаепкә алмый, ачуланмый, әдәпсез, тәрбиясез, характерсыз дип тиргә урынына, әле кочаклый, сөякләрне эретеп сыйпый, кайнарлыктан булай да кысылган тынны исәпсез сансыз үбүләре белән буа. Шамил, тукта. Шамил башын күтәрә, тын кала. Мин исә ниндидер бушлыкта чайкалам. Күктә, биектә, кичке болытларда бугай. Баш әйләнүе кими, басыла. Әкертен генә тәннең рәхәт ыйганы сизелә башлый. Күңелдә тагын ай буе тоткынлыкта интеккән тойгылар терелеп кузгала. Җинала, бөтерелә, айкала башлый һәм мин аны инде үзем кочаклыйм. Җилкәсеннән кысам, чәчләрен сыйпыйм. Карбызга чумгандай аның иреннәрен тойган хәлдә юкка чыгам. Вакыт көчен җуя. Мин бәхетле. Шушы бәхеттән башка бүтән берни дә кирәкми. Ләкин Шамилгә булай гына җитми күрәсең. Аның куллары ераккарак сузыла. Күбрәк эзли, таләп итә. Сикереп торам да киенергә керешәм. Сәгать уга биебрәк алса да, көч куебрак карагач, тынычлана. Сәгать нәкъ 12. Төн уртасы. Без чынлап та бәхетле булганбыз ахрысы. Сизелмәгән бит, күпме утырганбыз. Шамил шул бәхеттән дә туймаган. Хәзер мин сине бер кая да җибәрмим. Менә шушында ят та йокла. Курыкма, кагылмый мин сиңа. Бүтән чакта төнге 3тә дә чыгып китәр идем бәлки. Чыкмасам да үземне икенчерәк тотар идем. Мин моны беләм әлбәттә. Ләкин ул кичтә кечкенә җилкәләремдә мәхәббәттән яралган пар ак канат җилпенә. Булай да ихтиярсыз йөрәгемне каты эчемлек буйсындырган җитмәсә. Шамил шундый изгәләнә. Әгәр ышансаң, хәзер менә шушында урын җәясең дә ятасың. Теләсәң караватка, теләсәң шушы диванга, менә урын җир. Диванга да, караватка да, боягы сыман чуала-чуала урынны ул үзе җәйде. Кухнядан чәй алып чыкты да, рюмкаларга тагын коньяк куйды. Әгәр төнебез дә бәхетле булсын дисәк, менә шушыны эчәбез дә, аннары чәй. Айныта ул чәй, курыкма. Исерсәң дә без үз өебездә, аңладыңмы? Аңладым. Шамил, любимый, мин сине яхшы аңлыйм, һәр сүзеңне. Менә молодец. Рюмканы ничек эчкәнемне беләм, әмма чәйне эчтемме, юкмы, бөтенләй хәтерләмим. Хәтта ничек ятканымны да уйлап кайгыра алмыйм. Иртән уянып китсәм, мин караватта. Шамил дә шунда. Ул рәхәтләнеп йоклый бирә. Ә мин кыелдым да актым. Нишләдем? Баш әйләнә, кысасы килә. Өстәлдәге коньякны Шамил өстенә сибәсе ыргытасы килә. Үземне мыскыл иткән кешенең чын йөзен фаш итү өчен өстендәге юрганны ачып атасы килә. Әмма ачсаң, тагын бер ят өстәләчәк. Шамил, ярым елап, ярым ялынып, ярым яратып, әмма тулысынча куркып һәм ярсып, шулай кычкырганымны хәтерлим. Сикереп торды да битләрен, җилкәләрен угалады. Ялангач булуыннан юк, ялмады һәм ашыкмыйча гына киемгә үрелде. Мин битемне учлап кухняга ашыктым. Өлгереп ярылган карбызны эчкәндәй, күз яшьләремне чимерергә, кухня өстәленә күкрәгемне куеп, үксергә керештем. Шамил кабаланмый, чуалмый гына чыкты да, ирләрчә көчле, тыныч тавыш белән «Гуля, хәерле иртә» диде. Аптырадым да калдым. Бу каян килгән тынычлык? Дөнья үзгәрмәдемени? Ул кичәгедән дә хәерлерәкмени? Юк, монда миңа нәрсәдер аңлашылмый. Мин шаккатып бераз торгач, тиз генә юыну бүлмәсенә кереп, салкын су ачам. Яшьләремне суга кушам, юынам, чыгам да, туйга синең әйбәт кара костюмың бармы дип сорыйм. Бар, булмаса табарбыз. Миңа күлмәк. Булыр, анысы да булыр. Кайчан? Тиз арада. Хушыма килеп, газ кабызам, чәй кайнатам. Инде икенчерәк, тынычрак хәлдә мәҗлес яңадан башлана. Рюмкалар,
яңадан тула. Тик мин аны иснәмәкче булып карыйм да, бүтән бүлмәгә чыгып йөгерәм. Кешегә әйтергә ят, укшыйм. 1-2 көн элек кем дә булса, син шушындый түбәнлеккә төшәчәксең дисә, мин ул кешенең яңагына суккан булыр идем. Бүген исә үземне үзем күрә алмыйм. Ә Шамилне кызганам. Шушындый тәрбиясез хатын белән ничек яшәр икән? Ләкин бирешергә ярамый. Бүген кулдан ычкындырганны бары тик шушы квартира белән, туй белән генә кайтарырга мөмкин. 1-2 йотым чәй фикерне терелтә. Шамил, хәзер без нишләргә тиеш инде синең белән? Ник бер сүз дә әйтмисең? Без синең белән яшәргә тиеш, Гулинка. Кайда, ничек? Әүвәлгечә. Өстәлгә шәйле чәшкә чатнап төшә дә, кайнар тамчылар икебезнең дә кулларыбызга чәчри. Ярсудан сүз була. Кичәге кебек диванга барып утырам да, бөкшәеп калам. Күпмедер вакыттан соң гына Шамил үзенең баягы ялгышын аңлап, мине тынычландырырга, көйләргә, өстәмә вәгъдәләр куярга керешә. Мәхәббәтнең иң югары биеклеге менә шушы, ләкин яшәү тукталмаячак, киресенчә, тагын да мәгънәлерәк дәвам итәчәк. Икәү булгач, анда безгә яшәү җиңел булачак. Туй да ясаячакбыз, бер нәрсә дә бездән качмаячак. Тик моның өчен бераз әзерләнергә вакыт, түземлек кирәк булачак. Ватылган чәшке кыйпылчыклары да, бәхеткә ул, барысы да безнең гүзәл киләчәк хөрмәтенә икән. Ышанмасаң, менә сиңа ачкыч. Өй икебезнеке, теләсәң кайчан кил. Синсез монда нишлим? Соң, бергә булырбыз инде. Бергә ачарбыз ишекне дә. Булды. Вакыты җиткәч күчәрсең. Үзем барып алырмын. Туй алдыннан. Әхсән Баянов. Аргы яр. Ярты елга якын вакыт эчендә туй бәйрәме безгә килергә ашыкмады. Сессия узсын инде дип килештек. Аннары Шамилне командировкаларга еш җибәрә башладылар. Булай карап торсаң, аның эше командировкалар белән бәйле түгел сымак. Шулай да аны җибәрәләр. Кайткач исә, үтәлми калган плановый эшләрне үтәү өчен аңа нык тырышырга һәм мәхәббәт назыннан мәҗбүри рәвештә баш тарта торырга туры килә. Шулай итеп без сирәгрәк очрашабыз. Билгеле элегрәк диккать итмәсәм дә, соңрак яман нәрсә сизелә башлады. Чөнки моңарчы гел өенә килүемне ашыктырган кеше бөтенләй чакырмас булды. Менә шунда инде мин теге чакта ачкычны алмауыма, сүзгә ышануыма үкенә башладым. Ниндидер үзгәреш бар. Монысы көн кебек ачык. Кем беләндер тагын бутала Шамил.
кем белән? Мин хәзер барсам, анда мине алсу каршыласа, әйтерсең үлемемә ашыгып, Шамилнең квартирына киләм. Таныш якын баскычлар. Йөрәк дөп-дөп тибә. Әйтерсең көз көне көньяктан кайтып килешем. Сагыну бәлки нәкъ шул чамадыр, ләкин аңа шик шым буталган. Теге вакыттагы коньяк исе дә бәрелеп китә. Укшымасам гына ярар иде. Звонок. Өйдә аяк тавышлары. Кемнәрдер сөйләшә. Әллә балалар инде. Ишек ачыла да, миңа 30 яшьләр чамасындагы бер хатынның күзләре текәлә. Карашында аптырау, танырга тырышу, мин телсез. Сезгә кем кирәк? Хатын янында 6-7 яшьлек малай. Гафу итегез. Мин подъездны бутаганмын икән. Гафу итегез. Уятымнан йыгылып үләрдәй булып, чаба-чаба төштем дә, тиле кешедәй урам буенча да шулай йөгерә бирдем. Бутадым. Подъездларны бутадым. Һәм кешеләрне. Ник дөресен әйтмәдем. Хатыны алдында Шамил кызарып кайбер нәрсәләрне аңлатып интекмәсен, борчылмасын өченме? Минем нервларны кем сакларга тиеш? Ник бөтен авырлык минем өскә? Менә сиңа хата. Башта ул уртак сыман иде. Хәзер аны мин үзем, бары тик үзем генә күтәрәм. Шамил өчен ул бер дә яман нәрсә түгел. Ник ул аңа бәхет, матурлык, ләззәтле хатирә булып кына кала. Үләм, бетәм, беттем мин. Икенче көнне иртә үк эшләгән җиренә барып, хәлне аңлатуын сорагач, Шамилем килде дә керде. Нишләтим инде мин аны? Язылган хатын бит, бала белән. Закон алар ягында. Мин ничек җиңим, дип, гаепсез күзләр белән карап тик тора. Ансат та инде. Минем кебек диваналардан менә ничек кенә кытылалар. Мин законсыз. Мине беркем якламаячак. Күңелдә яңа әче тойгы туды. Үземне әллә ничек гарип кеше итеп сиздем. Әйтерсең кыйнап ташладылар. Нәрсәнедер югалттым мин. Нәрсәне? Төгәл генә әйтә алмыйм бугай. Шунысы хак. Ул көннәрдә беренче кабат «Кайда син минем тыныч намусым? Кайда син минем гөнаһсыз шатлыкларым? Кире кайтыгыз» дип кычкырасым килде. Җитмәсә хурланган, алданган, тапталган мәхәббәт үлеп калырга теләмичә, йыгылган җиреннән торып баскан көрәшче мисалында үзенең юк хукукларын дәгъвалагандай һич бирешмәде, һич сүрелмәде. Киресенчә, үҗәтләнеп, кайнарлана гына бирде. Ояты гәрлеге белән бергә мәхәббәт. Бу ни дигән сүз була икән? Моны хәзер дә аңлый, аңлата алырлык хәлдә түгелмен. Шамил үзе дә ныграк ярата башлады шикелле. Сирәгәйгән очрашулар тагын ешайды. Күз яшьләре, бәхәс, тиргәшләр дә аларны киметә алмадылар. Бер көнне мин аңа «Ташла квартираңны, калсын анда законлы кешеләр. Исән булсак, квартирасын бергәләп алырбыз» дигән идем. Ул моңа да каршы килде. Алай да ярамый. Хәзергә ярамый. Соңрак, эштәгеләр бәйләнми башларлык ныгыйм әле. Җандагы актык өметләрне тузгыткан бу гәрләндергеч җөмләдән соң элекедән дә яманрак әрнү, ачу кузгала. Үч укмаша. Ярый, Шамил, бу хакта сүз бетте. Хуш бәгърем, исән бул, квартираң имин булсын. Күңелдә калганы шул уйгына. Шамил юкка чыккач, миңа инде бәхет тә, мәхәббәт тә, дөнья үзе дә кирәкмәс. Шушы зур дөньяда мин тагын бер үзем. Мин Шамилгә кирәкмәгәч, бөтен кешелеккә дә кирәгем бетә икән. Кем минем белән үз булып сөйләшә ала? Кайда андый кеше? Әни белән әти. Бүтән беркем юк. Димәк, мин алар янына кайтырга тиеш. Ләкин алар да бит элекке саф гөлчәчәкне көтәләр. Бүгенгә гүленьканы түгел. Дәресләрне, университетны, очрашуларны, гарип мәхәббәтне
яшьлек бөтенлеген сафлыгын калдырып, туган өйгә, авыл шикелле тыныч шәһәремә. Туган йорт. Әти башымнан сыйпый, әни елмаеп эш куша. Бары да элеккечә. Моннан ел ярым гына булган тормыш. Нәк мин калдырып киткән көенчә. Үзем генә икенче кеше. Әгәр әйтсәм, алар мине асып куярлар да, үзләре дә муеннарына таш бәйләп, камага сикерерләр кебек. Ләкин мин үзгәрешне әйтмим. Ялган каплап тора минем чынлыгымны. Төсем, кыяфәтем үзгәрмәгәч шул җитә. Әй әнием, әй әтием, нишләп мин сезне кызганам соң әле? Сезнең тормышыгыз нык, бөтен, элеккечә тулы бит. Сез үз эшегездә. Рамилинем мәктәпкә йөри бирә, мин дә өйдә. Аерма кечкенә. Элек мәктәпкә укырга йөрсәм, хәзер мин анда бәләкәй булсам да укытучы. Калган, каралган кышым яртысы шулай үтте. Мин яңадан бишектә тирбәлә алмадым. Әҗәй көне тагын вакыт күплектән генә түгел, елга агымына карап, үз җиремдә җирсәгәндәй уйланам. Каядыр агып китәсем килә иде. Агып барасың да, сине кемдер коткара. Бу урын нишләптер Казан турысы була, коткаручысы Шамил исемле егет. Хушыңа киләсең дә, коткаручының муенына асылынасың. Рәхмәт, сөеклем, рәхмәт. Хәзер мин тулысынча синеке. Теләсәң нишләт, кадерле коткаручым дисең. Үз уеңнан үзең ялсаң да, фикер ачыклана төшәргә тиешлеген аңлыйсың. Шамилгә мәхәббәтең зурмы синең? Нәфрәтеңме? Икесе дә бер тигезме? Әле мин бары тик нәфрәтләнәм генә дип уйлыйдым. Алай гына түгел, яратам да икән. Мин аны үлеп сагынам, яңадан күрәсем килә. Ул калдырган мәңге терелмәс җәрәхәт татлы сымак сулкылдый. Яши алмыйм синсез, яши алмыйм мин Казансыз. Көз җиткәнне дә көтмәстән юлга чыгам. Тагын күрешү. Читтән торып укуга күчкәнгә күрә, сезнең институтка эшкә кирим дип килгән идем, бурып чыгармадылар. Теләсәң теләмәсәң дә, хәзер син миннән ерак китә алмассың, Шамил дустым. Шунысы гаҗәп. Хәзерге нәфрәт янында элекке ярату кечкенә булып калды. Улы нәфрәт, мәхәббәтнең дә үз масштабына туры килүен дәгъвалап, шуңа көннән-көн ныграк ирешә барды. Мәхәббәт хукукы буенча сөйгән кешем минем белән бергә булырга тиеш. Яратышмаган кешеләрнең бер бүлмәдә ялганлашып яшәүләре әхлаксызлык, гаделсезлек. Гаделлек өчен көрәшү тиеш, һәм мин шул юлны сайлыйм. Шамил Радик дигән кеше белән дус, һәм аларның хатыннары да дус иде. Мин шул дуслыкны эшкә кушырга кирәк таптым. Радик хатынына үземнең серләремне бушатам. Хатын кыз өчен мондый сер олы табыш. Аны ул үзенең сердәшләренә, балаларга конфет биргәндәй, сөенә өләшә. Радик хатыны аша җибәргән хәбәрләремә беренче җавап. Алар өйдә бик тату яшиләр. Минем эш юкка гына гаилә бозмакчы булып йөрим. Шамил артыннан үзем чабам, очрашулар дәгъвалыйм, Шамил миннән кача. Минем белән күрешми һәм күрешмәячәк. Шамил тугры ир. Булай булгач, исбатларга кирәк аның тугрылыгын. Шамил әле 2 көн элек кенә бер дустының командировкага киткәнлеген һәм түшәмнең кешеләр сагынып зарыгуын бернинди кинаясыз әйткән һәм чакырган иде. Ул көнне нәфрәтем җиңү сәбәпле баш тарттым. Хәзер чакырса мәхәббәт җиңәчәк. Көндезге сәгать 3ләрдә телефонда Шамил тавышы. Йомышын шулай гына хәл итмәкче тагы. Юнсез, юк. Үзең кереп сөйләшсәң дә таман булыр. Эш сәгате беткәч керде һәм туп-туры теге түшәме зарыккан өйгә алып китмәкче. Бүген без иптәш кызым белән сүз куешкан идек. Концертка барабыз. Ныклап килешсәк, синең белән иртәгә мөмкин. Шамил шат, ярый, бик кыен булса да түзәрмен. Бернинди дус кыз
һәм аңа бирелгән вәгъдә юк. Концерт бигрәк тә. Радикның хатыны гына бар. Минем аңа тик аңа гына әйтә торган йөрәк серем бар. Без бүген Шамил белән үзебез генә бер квартирада булабыз. Адресы менә шушы. Язып кулына тоттырдым. Кичке сәгать 7-ләргә килсә, ирен бик матур кыяфәттә күрә алачак. Кит инде, малайкаем. Менә кызык, диде Радик хатыны. Үзе рәхәтләнеп көлә. Мин дә барыйм микән әллә? Син үз ирең янына шулай барырсың, яме, ашыкма. Кеше лешенә кул сузма дисеңме? Ярый, только бер шарт белән. Ни булганын чәчми-түкми сөйләп бирерсең. Алардан сорашып булмас бит инде, яхшы түгел, үзең беләсең, шулай бит. Мин риза. Әҗәтемне бертеген дә калдырмыйча үзеңә кайтарырмын. Сөйләшкәнчә, икенче көнне 5-тән соң 15 минут үткәч, Шамил керде. Ул инде мине кулындагы кош итеп тоя һәм ялгышмый. Эчтә дөрләп янган үч әллә кайчан ургылып чыгар иде. Әгәр дә аның юлын каплап, таш сыман авыр мәхәббәт ятмаса. Бәхеткәме каршы, бәхетсезлеккәме ул бар. Бөтен усаллыкны җиңеп, шушы хәлдә дә аның кочагында ләззәт кичерергә ярдәм итә торган аңлашылмас көч бар. Нәфрәт артка чигенә. Мин Шамил чакырган тыныч оҗмахка сөенеп диярлек барам. Без әйтерсең, беренче уйсыз вакытлардагы кебек икәүдән икәү. Мин инде аның хатынын көтмим дә, аның килмәсенә, куркачагына ышанам һәм хәйләм чынга ашмаганнан һич кайгым артмый. Киресенчә, мин мәхәббәтемнең гөнаһсыз вакытларына кайттым шикелле. Бөтен гомергә калачак җәрәхәт әйтерсең төзәлгән. Әйтерсең, без киләчәгә һич нинди караңгылыкка бирешми торган якты утрауда. Мин сине теге вакыттагыга караганда да көчлерәк яратам, Гуля. Синең белән курыкмый очрашу җае беткәч, бөтенләй әллә нишләдем. Ахрысы түзә алмам мин, җиңелермен. Син бөтен нәрсәне җимерәчәксең, менә күр дә тор. Киресенчә, безгә нәрсәнедер рәтләп корырга кирәк, яңаны, әйбәтне. Яратмаган кеше белән 1 минутта тора алмас идем мин. Тик синең 200 булуың гына сезне бер семья итеп асрый. Аңладым, бетте. Һәм шише ачарга керешә. Әйтерсең, миңа шул кирәк. Шамил, менә шушылай кара каршы, күзгә күз карашып утырсак, минем өчен шуннан да зуррак бәхет юк. Минем өчен дә шулай гына, дигән булып, үз ялганы аңлашылып торганны тоеп, елмая. Алдыма рюмка куя. Тост дигәне тагын килер бәхетләр хөрмәтенә булгач, рюмканы чәкешеп, иснәп карыйм. Ләкин яман ис гайрәтне чигерә. Кире куям. Булдыра алмыйм, Шамил, үпкәләмә. Үзегенә 2-3 рюмканы бушаткач, каршы як урындыктан туеп, минем якка чыкты да урындыгымны чәүмәлдерде. Хәзер син минем кулда. Ни теләсәм, шуны эшли алам. Тырышып кара, көчең җитсә. Гуленькам, үкенечле бәхетем минем. Нишләргә миңа, әйт, нишләргә? Бер ни эшли алачак түгел син. Үзебезне үзебез алдамыйк. Мин инде беләм. Белмисең. Һәм кара сакал минем ак күкрәгемә каплана. Мин тагын юкка чыгам. Ерактагы хәерсез киштәге кебек. Хушны, акылны коньяксыз да җуярга мөмкин булуга тик соңыннан гына гаҗәпләнеп ышанам. Шулай да кай мизгелдәдер тән авыртып сызлануым, елыйсы килүем хәтердә кала. Димәк, хушымнан бик үк язмаганмын. Димәк, мин үземне бераз алдыйм. Җан тынычлыгы, вөҗдан хакына икән. Вөҗдан ул шундый уңайсыз нәрсә. Аны кая куярга белми аптырыйсың. Тойгылардагы аң яктыртып өлгермәгән тынычсызлыкның нәрсә икәнен чамалый алмыйм әле. Моның сәбәбе Радик хатынына әйтеп калдырган сүзләр мәгънәсеннән куркып, калтырый башлаган минут һәм секунд укларында дип беләм. Ачудан шашкан апа килер дә, ялган идиллия пәрдәсен бер селтәнү белән һәм бер алама сүз белән йолкып ыргытыр. Шамил, вакыт бетте, җыен дим, каушый биреп. Кая, яле кыланма. Тизрәк бул, киттек я инде. Курыкма, көн безнеке.
Шамил борчылырга җыенмый. Гадәттәге саргылт чырайына бәхет алсулыгы кунган. Үзең каралайса дим аптырагач. Өс башны рәтли 5-10 минут ялынсам да ул кымшанмады. Ялгызым гына чыгып китә алмаячагыма ышанган хәлдә, үзенең тынычлыгын халыктан ышыклап торган түшәмгә карап ята бирде. Дөп-дөп. Түшәм селкенеп куйды. Мин сискәнеп тордым да ишек катына килдем. Дөп-дөп-дөп. Шамил куз сыман кызарып янган күзләреннән ярсулы ычкыннар чәчә. Кулларын бутый-бутый мине үз янына килергә боера. Ачмыйм, курыкма дигән ишарәләр ясап аны да, үземне дә бераз гына тынычландырам да, ихлас күңелдән рәнҗитәсем килмәсә дә, күз ачып йомган арада ишекне ачып та карыйм. Сезгә кем кирәк? Ишектә моннан нәкъ 1 ел элек мине шушы сүз белән каршылаган апа. Аның җавап бирерлек хәле калмаган. Чырае Шамил сакалы сыман кап-кара. Күзләре Шамил күзләреннән дә куркынычрак, аларган, урыннарыннан купкан. Нишләдем? Шамил ялангач килеш 2 кулына бер юлы таянган да, шундый ук аларган күзләре белән миңа карый. Хатыныңа кара, хатыныңа. Хатыны әкрен-әкрен караватка якынлашты да, Шамилнең урындыктагы чалбарын эләктергәч, үксеп тә җибәргәч, һәм чалбар белән Шамилнең ялангач тәненә шапылдатырга керешкәч, менә кабахәт, менә җир бит, пычрак таракан дип тәкрарлый башлагач, мин шул тирәдәрәк калган сумкамны эләктердем дә, тизрәк урамга ташландым. Өйдәге чикалаш ни белән бетсә дә минем файдага булмаячак әлбәттә. Үч кайтаруымның бик көчсез, минем югалтуларым белән чагыштырганда, гаять кызганыч икәнен сизәм, бик сизәм. Ләкин шуннан артык нишли аламсың? Кулдан килгән кадәресе шушы гына ләбаса. Шамилнең мине тынычлыкта калдыруы, җандагы моңарчы булган җәнҗалны бетерер дип көтсәм, чынлыкта киресенчә булды бугай. Чынлыкта мин Шамилне үземнән тибәреп, ялгышлык кына эшләдем шикелле. Аның белән очрашканда, йөрәктәге кара боз чак кына эреп, әрнү кимегәндәй тоелса, хәзер ул үскәннән үсә генә. Чөнки аңа минем күз яшьләрем өстәлә һәм өстәлеп тула бара. Ялгызлык дигән кара кодрәт тыштан басса, төзәлмәс хата салкынлыгы эчтән тутырып, шул ук бердән-бер йөрәкне кыса. Хәлемне аңлатканнан соң син, Наҗар, киләчәк көннән бәләкәй арбада туып тәрбияләнгән ялгызлык тойгысы автомобильгә, трамвайга, самолетка утырган чакта да дәвам итә дисең. Хактыр ул. Әмма Шамил белән очрашканга тикле мин мондый янәкне белми, рәхәтләнеп сәбәпсез көлә, шаяра идем бит. Шул гадәт буенча дөрес, мин әле дә көләм, әле дә шаярам, ләкин аерма җир белән күк арасыла инде. Көлгәндә җандагы карабыз чак кына эресә, ул күз яше булып атылырга тора. Шамил белән аралар беренче тапкыр бозылгач ук, мин ул җитәкләгән ансамбльне дә ташлаган һәм җир белән араны үзгән идем. Әмма Шамилдән дә, җирдан да азат хәлдә, буш вакыт дигән төпсез дәрья мине суыра башлады. Көчсезлек гарлыгыннан мәңгелекнең үзенә охшаган төнге һәм кичке бушлыкта дөньяга ишетерлек итеп үксисе килә. Җаным минем дөресен әйткәндә кычкыра да. Тик ул тавышны бүтән тавышлар белән томаларга тырышам. Шуңа өйрәнеп киләм. Кино, театрларга, төрле очрашуларга барам. Алардан соң ниндидер күңел ачу кичәләре була, күбесенчә танцларга, дискотекаларга йөрим. Ашыгам, чабам, сулы шаларга да вакыт җитми. Янәсе артымнан ниндидер куркыныч нәрсә куа, кешеме, җенме, кара сакаллы. Ул куа, мин качам, тыннарым кысканчы йөгерәм. Янәшәдә кемнәрдер тагын йөгерә, елмая, хыйхылдый, сикерә, бии. Әллә бу шундый сәер дискотека инде? Кайберәүләрнең йөзе таныш та, түгел дә, ягымлы да, чирканыч та. Мин аларның чырайына карамыйм. Исемнәрен атап әйтсәләр дә, истә калдыра алмыйм. Тырышмыйм да. Бу чакта күргән кичергәннәрне
Ходайның үз каршында да сөйләрлек булмады шикелле. Әмма дөнья ул хәтле үк киң түгел. Шулай күпмедер вакыт яшәгәннән соң, кичке бәйрәмнәрнең берсендә Шамил белән очрашырга туры килде. Иптәш кызлар белән институт клубына мендек. Бер-беребез белән, аннары кем чакырса, шуның белән танцевать иткәч, шул ук залда Рамил белән Радик барлыгы күзгә чалынды. Аларны күргәч, нишләптер түгәрәкне калдырып, тынычрак почмакка барып бастым. Тик күзләрем каш асларыннан гына булса да, аларны күзәтә. Колакларым музыка тыңлый. Хендрикс җырлый. Ул бөтенләе белән өметсезлек кычкыруы. Наркотиклар парыннан яралган килер. Кеше азаккача ялангач. Ул яттан да азат, сабый шикелле кыргый җан иясе кебек. Хендрикс миңа уйламаска куша. Уйлау, үзеңә сораулар бирү дигән сүз, аларга миндә җавап юк. Кичәләрне генә түгел, бөтен гомерне фикерләр белән тутырырга мөмкин. Һәм шул кичтә өйгә кайткан чакта ук ялгыз булуың ихтимал. Фикер әйбәт нәрсә, файдасы кайда? Фикерләрдән синең уңышсызлыкларың җиңүгә әйләнми. Шуңа күрә шайтаныңа озат син ул уйларны. Әйдә, өстеңә гайбәт булмагая ташлар ыргытсыннар. Син вакытны барыбер әйбәт, күңелле уздыр. Шушы мизгелдә сиңа бүтән һич кем бирә алмаган рәхәтлекне кемдер бирә ала икән, шуны сайла. Төкер барча шартлы нәрсәләргә. Ул кеше монда, син аны яхшы тоясың. Ләкин беренче булып танцыга мине Радик чакырды. Иске танышлар белән кабат очрашуданмы, тиз хәрәкәтләр нәтиҗәсе булуы да бихтимал. Тик шунысы хак, мин үземне каядыр ишеп баргандай хис иттем. Язгы иркенлектә. Гүяки сагышсыз шатлык кичергән Радикның бөдрә чәчләре уйны чуалтмый. Соры күзләр чаялыгы башны әйләндерми. Күңелдә саф яктылык, залдагы нурларны көчәйтә торган хис. Синең белән кайчанда булса уртак сүз табарбыз әле без, әйеме ди Радик, әрсезләнеп. Ләкин шул да мине рәнҗетми. Тора-бара үзем дә ятсызландым, әрсезләндем ахрысы. Әнә бит, йылмаям бит. Әкертен танец музыкасы яңгырый башлауга, әйе ул. Мин сүз кушмаска да тиешле Шамил килде. Исәнме Гуля? Минем нәрсәне дә булса ахырнача уйлап эшләгәнем бармыни? Җил каян исә шул якка таба бит. Кул башыма яткан кара сакалны сыпырып төшерү уе килми башыма, киресенчә. Ул минем муеннарымны, колагымны кытыклап рәхәтләндерә. Алама уйларны музыка дөбердәве куа, бөтен тавышка, бетсен дөньясы, җимерелсен иртәгә үк. Без шуңарчы бу нык түшәм астында һич нидән курыкмыйча йөри торыйк әле дип, җырлыйсы, кычкырасы, шашасы килә. Шамилнең пышылдавы барыбер ишетелә, һәм баягы теләкләрне тагын да кытырта, яздыра гына. Мин сине оныта алмыйм, Гуленька, оныта да алмам. Миңа карата эшләгән усаллыкларыңнан соң да сагынам. Нәрсә икән бу? Нинди мәхәббәт икән бу? Мәчи ихтыярындагы тышкан булудан туктап, әдәм буласы килгән киедә, һаман шушы купшы сүзләргә ышанырга тырышам. Әгәр ул чакта ук синең белән танышкан булсам, кадерле Абба, мин аңа бу вакытта мәхәббәт түгел, тимер аркан өстендәге бию дияр идем. Мин һич ничек тә җавап бирмәдем шул. Зал тутырып тетрәнгән рок шикелле, колак пәрдәләрен ярардай ишетелгән сүзләрне рәхәтләнеп тыңладым гына. Озата да барды. Анда да шундый ук сүзләр кабатланды. Мондый чакта син, Абба, иреннәр алдаша белмиләр дисең. Ул чакта да шулай булды микән нисың? Ничек алай була ала икән? Нишләп бер үк җан, бер үк тән алдашмыйча капма-каршы мәгънәле җырны җырлый ала? Ник күптән бөтенесе аңлашылган, кабат-кабат укылган китапны яңадан кулга алырга, искергән көйнең яңа яңгырашын ник изләп азапланырга? Акыллы, тирән кичерешле әсәрләр белән шулай мөмкин дә бит, ләкин җитәр. Үз дустыңны яманлап ташлавың бар. Ул әнә
теләсәң хәтта синең өеңә үк барырга риза. Өйдә беркем дә юк, һәм ул шуның белән куркынычта. Дөресен әйткәндә, бүген мин анда кайтып, ишекне ачып та керә алмам шул. Өйдә әйтеп аңлата алмаслык шом. Хуҗабикә апаның өрәге көтә. Куркуым сәбәбе аңлашылсын өчен кечкенә генә шигенү. Бәлки ул лирик булмас, юмористик шигенү булып чыгар, гафу итәрсең, ясарга тиешмен. 3 елдан артык мин квартирада торган апа күптән түгел генә пенсиягә чыккан иде. Икәүдән икәү яшәсәк тә, бүлмә бәләкәй булгач, пропискага керә алмадым. Алай да яшәргә мөмкин иде дә бит. Тик апа бик каты чирләп, озак вакыт түшәктә ятты. Үз әниемдәй күреп карадым аны. Бүтән теләге үз түшәгендә җан бирү иде. Ләкин хәле бик авырайгач, ашыгыч ярдәм коткарыр дигән өметне өзә алмыйча шалтыраткан идем, килеп алдылар. 2 көннән вафат диделәр. Күрше-тирә аз-маз туганнары белән җыйнаулашып, җирләдек үзен. Ул апаның якын туганнары юктыр дип йөрсәм дә, чөнки хастага калгач, килеп хәлен белүче булмады, җирләгән генә идек, бер көтү кыз туганнары. Кайберләре әзмәүрдәй ирләре белән килеп керделәр дә, өйне туры мәгънәсендә тентергә керештеләр. Сандыкларны актарып аттылар. Әллә нинди матур киемнәр, затлы бизәнү әйберләре табып, мин белмәгәнмен, сатулаша бүлештеләр. Бусы әнидән калган, ул аны миннән алып кына торган иде, хәзер мин аны кайтарып кына алам, монысы минеке, биреп кенә торган идем, кире китермәде ач күз дигәнрәк сүзләр ярты көн буе колакларымны тундырды. Анысына түзәр дә идең. Комод тартмасыннан сберкнижка табып алгач, шушы хәтле акчасы булган дип, тел шартлата бот чаптылар. Һәм анысын ничек алырга, ничек бүлешергә белмичә кычкырыштылар. Кычкырышы баргач, яннарында мин, шит кеше баран абайлап, инде миңа ташландылар. Имеш, әле апаларының кассага салмаган акчасы да булгандыр, табып биргәнәсе. Үлемтегенә тотканнан соң калган 3-4 сум чынлап та бар иде. Шуны биргәч, колакка сыймас ырышулар белән ырлашырга тотындылар. Дөньяда мондый кешеләр белән очрашу үзе үк күңелне рәнҗетә. Тик алар бар. Үземнең чемоданнарым, портфельләремне тентеп күрсәткәч тә, тынычланырга ашыкмадылар. Хәйләкәр, укыган башы белән уборщица апаны имеп яткан икән дип, берсе хәтта корсак киереп каршымда аяк типкәч, сизмәстән нәкъ үзләренчә заразалар, паразитлар дип чиркан чыгалган идем. Ни хикмәттер, кайнарлыклары бераз басыла төште. Шулай да хәзерге яшьләр бозык дигәнрәк сүзләрне тагын бик озак һәм пычрак сусымак туктаусыз сибә тордылар. Аптырагач, проигрывательне тоташтырып, бөтен көченә диярлек җибәргәч кенә колак тынычлана язды. Үзләре шаулаганда матуррак тыелгандыр күрәсең, монысын да яратмыйча сукранып туктатмакчылар иде, тагын баягы шикелле кычкыруымның файдасы тиде. Озакта тормыйча чыгып китәсе иттеләр. Тәрәзәдән караган идем, гаҗәп матур тезелеп кенә атламаслар диген. Ирләре белән култыклашып, шундый әдәпле атлауларына сокланырсың. Менә нинди матур, тату гаилә корганнар. Мин дә шундый семья хакында уйлыйммы? Тумача апамнарга дип чыгып киттем дә, шуннан соң бу өйгә бик озак кайта алмый йөрдем. Аларның өйләре кысан булганлыктан, кайсы бер көннәрдә иптәш кызларым янына тулай торакка бара торган булдым. Йортсыз, җирсез яшәргәме шулай? Нишләргә? Секретарь кыз тәкъдиме белән мин сезнең лаборатория мөдиренә, хәзергечә әйтсәк, гыйльми секретарьга кереп баш идем. Минем райбашкармада танышым бар, сөйләшеп карармын дип тынычландырды. 1-2 көннән исә шул кешенең үзенә, коммуналь бүлек мөдиренә барып керсәм, абзый әрҗә хәтле елмаеп каршылагач, эшкә җылы кергәндәй булды. Начальник буларак түгел, мөдир абыйның дусты сифатында ачык сөйләшә, үз кешеләрчә. Мин түзәм, чөнки сәбәп җитди,
Шулай дөрес ди абзый. Законча эшләгәндә, сезне ул квартирада калдыру мөмкин түгел. Ләкин кешелекле булсак, шулай бит. Уйларга ярый. Сездә уйларга тиештер. Абзыйның күзләре майлана. Ул сихерле мәхәббәт сирпеп карый да, беләгемнән тота. Тик мин бүтән урынга күчеп утыргач, сөмсере тиз кыйла. Хәтере калды абзыйның. Елмаймыйча сөйләшүгә күчкәч, эшне шулай да тикшереп карарга вәгъдә бирде һәм әгәр мин нинди дә булса әйбәт фикергә килсәм, шалтыратырга тиешмен. Маҗараны кайтып сөйләгән идем, мөдир рәхәтләнеп көлде. Кызык икән, кызык. Менә нинди безнең братлар. Әсең ничек? Син нәрсәдә булса югалтасыңмы соң? Күзләремне учларыма яшереп, чыгып киттем. Берничә көннән хәбәр итүләренчә, квартирага ордерны бүтән кешегә биргәннәр. Шамил белән әлеге кичәдә очрашканда, хәлем шундый иде. Трамвайда барышлый, соңгы тапкыр ул өйдә бәйрәм итсәк тә, хәләл икән дип куйгач, һәм мин гаугалы, өрәкле өйдә йоклый алмыйм дигәч, Шамил, үз өлешеңне толап, кайрып алсаң да таманга килә бу дөньяда, син киязләнеп маташасың дип хәтта битерләде үземне. Кая кайтасымны белмәсәм дә, саубуллашып китеп бардым. Озак уйламастан Тумача апам ишеген шакырга тиеш таптым. Эчке бер сизенү авазы очрашуларның бу инде азакысыдыр дисә дә, алай ук булмады. Озак та үтмичә звонок Мәскәүдән. Шамил иртәгә үзен каршылавымны үтенә. Хатыныннан мине якынрак күрүе күңелне тагын җылыта кебек. Вокзал, Мәскәү поезды. Үз кешеләрчә кочаклашу. Такси. Таш кебек җиргә береккән чемодан. Мин кузгата алмагач, елмайды да Шамил аны багажникка урнаштырды. Ишекне үзе ачып чакыргач, алга утыргычка утырдым. Кайтышлый яшьләр үзәгенә тукталдык. Шамил кемнедер бик ашыгыч күрергә тиеш икән. Тукталыр-тукталмас ишекне ачты да, син бер 5 минут көтеп тор, озакламам дип, йөгерә атлый китеп барды. Ни уйларга белми утырам, ә шофер нәрсә уйларга кирәген тиз төшенгән икән. Шамил күздән югалу белән миңа автомобильдән төшәргә кушты. Ник дим, аптырап. Анысы сиңа нәрсәгә? Менә тагы, ану кемгә әйтәләр? Шул хәтле акырды ки, кот очып, бәрелә сугыла төштем. Ә ул бөтен тизлегенә гөрләп китеп барды һәм юкка да чыкты. Багана шикелле басып, тик торам. Шамил күренгәч, нигәдер аның каршысына ашыгам. Килә килешли, ни булды, кайда машина дип кычкырды ул. Китте дә барды, ә чемодан, ул куркытып төшерде мине, акырды да, каушап, уф, дура. Шамил ике кулы белән колакларын каплап, таш барьерга утырды һәм сынына катты. Машинаның номерын истә калдырдым мин. Курыкма, бер кая китә алмас. Милициягә хәбәр итәрбез дип, хушына китермәкче булам. Кая ул? 5-10 минуттан соң гына торып басты. Милициягә хәбәр итмәкче. Ах, дура. Әник, ни булган? Монысын ул миңа аңлатып тормады әлбәттә. Озакка сузылган сүзсез газаплардан соң кузгалып киткәч һәм бераз баргач, мәсхәрәле елмаеп, анда сиңа тиешле джинсы да бар иде дигәч кенә, бөтенесе бер юлы аңлашылды. Менә ни өчен кирәкме икән таксиның номеры? Менә ни өчен генә чакырган ул мине? Машина саклап торырга. Сөекле хатынының намусына кер кундырмас өчен. Һәм чалбар бәрабәренә тагын нинди эш кушар иде? Сәүдә белән күңел ачарга. Шамил дустым, син минем кемлегемне бөтенләй белмәгәнсең икән бит. Мин дә сине. Мефистофель икәнеңне сизенсәм дә, 3 кенә үлчәүдә яши дип йөрдем. 4-нчесе дә бар икән ләбаса. Һәм монысы иң основнойыдыр. Молодец, котлыйм дустым. Күзләремә текәлде дә, шым тукталды юлдашым. Кибет янында булып чыктык.
аның да аракы бүлеге каршысында. Халык чират тора. Шул фонда остаз миңа иң кыйммәтле, иң соңгы дәресен бирә. Әнә күрдеңме, абзый нинди бәхетле. Огромный толпа арасыннан чиратсыз аракы алып чыкты. Эләктерде. Тизрәк һәм күбрәк. Менә аның бәхете нәрсәдә? Синеке дә шулай. Шулай. Организм үзе шуны сорый. Табигый хаҗәтем бу минем. Табигый хукукым. Ә мин аннан баш тарткан. Шуңа күрә дә машинадан төшеп калдың бит. Һәм тормыштан. Ашыкма, кем төшеп калыр күрербез. Яшәү мәҗбүрият патшалыгы. Кем өлгер, кем оста, бөтен нәрсә шуңа буйсынган. Хәтта синең мәхәббәтең дә. Синең мәхәббәт. Хәтта ул да аракы кебек үк әйбер. Булмыянсыз. Кем күпме эләктерә, ишеттеңме? Бөтенесе необходимость. Мәҗбүрилек патшалыгыннан чын азатлык киңлегенә күчә бара кеше. Күреп торасың. Синеме? Ха, син. Син гүлә минем икмәгем, суым. Син минем тәнем, каным өчен кирәк. Һәм күбрәк. Әйе, мин сине кулланучы, потребитель. Сатулашу мөмкинлеге бетте. Чемодан югалту фаҗигасы бәндәне тәмам шәрә хәлгәчә шишендерде. Теге вакытта аулак урында хатыны килер алдыннан ул булай ук шәрә булмагандыр. Менә бүген ичмасам, бүген җан порнографиясе дигәннәре шушы икән. Моңарчы еллар ача алмаганны ничә генә минут ачты да ташлады. Дустым минем нинди ямсыз кыяфәттә басып тора. Ямсыз, ялангач һәм кирәксез. Инде соңгы сүзләрем. Ә син минем суым да, икмәгем дә түгел. Яшәүем өчен хәтта кирәк тә түгел идең. Синең дөньяда барлыгыңны тыю бик җиткән иде. Син миңа җаннар кушылу ләззәтен татыр өчен кирәк идең. Ә хәзер кирәгем бетте. Хәзер ачыкланды. Минем күңелгә кушылырлык тойгылар синдә юк. Рәхмәт укытучым. Булай ук беркем дә аңлата алмас иде. Шушы аңлашудан соң ярты ел чамасы вакыт узгач, без синең белән таныштык, абба. Буларга үч итеп, синең янга килдем. Кабул итмәслек сифатың бер генә. Син булар кебек актив түгел икәнсең. Белүемчә, чын яхшылык йодрыклы да булырга тиеш. Безнең бүлмәдә каушап торасың. Гыйльми секретарьдан ялыпмы? Ул синнән дәрәҗә белән дә, эш һәм төс яганнан да күпкә кайтыш бит. Ә син нишләптер булган өстенлегеңне күрсәтә белмисең. Мине күргәч, әлбәттә, төсең кыяфәтең үзгәрде. Чибәр, ягымлы, матур елмаясың. Карашыңда бернинди ясалмалылык юк. Күңелеңдә ни булса, бөтенесе үтә күренмәле. Шуңа рәхәт. Шик, курку кинәт юкка чыга. Сагаюдан арыган күңел синең белән ял итә. Каршымда торасың. Көнбагыш чәчәге сыманрак, аксыл сары чәч, зәңгәр күлмәк, күкле сарылы галстук, җәйге күксел костюм. Күктән төшкән кебек. Үзем дә түзә алмыйча, ах, менә сез нинди дип сокланып куйдым. Нинди? Элегантный, кызык, чибәр. Җитте ышандыруың бар. Кеше сүзенә ышана торган гадәтем бар минем. Ә бу хак, валлаһидер. Ләкин шушы вакытта телефон. Хәтердә калган сүзләр. Как-нибудь загляну. Гаепле идем мин, гөнаһлы идем. Тик кем шалтыратканын әйтә алмыйм бит инде. Хәлим шалтырата дигән булдым. Хәер, бу чакта безнең танышлыкның кая таба китәсе билгеле дә түгел иде бит әле. Мин турист путевкасы белән чит илдә йөргәндә дә бүтән очрашмабыз дигән уй белән яшәдем. Шулай тиеш булганга күрә. Сезнең лабораториядә эшләүче бер апа безнең ресторанда булганны ишеткән дә
ялтырга тырыша. Аның эше бик авыр чак. Күзәнәкләр бүленешендә яңа ачыш алдында тора. Кагылма, борчыма син аны дип үтенә. Дөрес булса да ялган. Мин бит Наҗар дигән кешене беләм инде, очраштым. Аның иң зур ачышы мин булырга тиеш. Минем өчен ул үзе дә яңалык. Мондый кешене бүтән күргәнем юк, ул бердән-бер. Шулай да күңелләр ул хәтле берекмәгәнгә күрә, башта алар сүзенә буйсынырмын кебек иде. Алай гына да түгел. Шушының белән бетәр дип уйлаган идем. Шулай хәл кылган идем. Ләкин чит илдән кайтып, очрашыр көн якынлашкан саен, акыл сүзләрен тойгы күмеп, күрешүнең нинди булачагы хакында сабырсызланып уйлана башладым. Ә үзең, мин кайтканны белгән килеш, берничә көн буе телефоннан да шалтыратмагач, хәтта ачу кузгалды. Беренче сүз итеп, тиргәшә башлармын кебек иде. Булдыра алмадым. Директорга узышлый, кем беләндер исәнләшкән тавышың ишетелгәч, йөрәгем урыныннан кубып, очып китмәсен дигәндәй, түшне кулым белән капладым. Секретарь кыз бүлмәсенә ашыктым. Син шунда идең әле. Исәнмесез? Исәнмесез. Хәзергә шул җитә. Ут булып дөрләгән гәүдәмә, бензин кебек сибелгән карашыңнан тиз генә котылырга кирәк. Ничек янганымны күрдең? Калганын үзең бел. Нишләрсең дип, ярты көн интектем. Калганы инде үзеңә билгеле. Шалтыратмый аптыратуың өстенә, эшкә килгәч тә сөйләшмичә гаҗәпкә калдырдың. Булай булырга тиеш түгел иде бит. Беренче көнне үк кычакларга ташланган кешеләр булай очрашамыни. Тагын 1-2 көн сөйләшмәсәң, тәмам үпкәләмәкче. Сине хәтта күрми дә узарга тырышмакчы идем. Ләкин ничәнчедер көнне коридорда очрадың да 1-2 сүз алмашкач, баскычка хәтле озата бар әле дип үтендең. Менә шунда инде мин беренче көнгә Наҗарны, сине таныдым. Сүз арасында инде яңагымнан тотып, маңгаемнан үпкәч, рәхәтлектән, ләззәттән күкрәгеңә йыгыла яздым. Синең куллар, тылсымлы, көчле, назлы куллар. Мин мондыйны беренче кабат тоям әле. Очраша башладык. Булай булгач, дөнья тигезләнде. Бәхеттән башка тойгылар онытылды дип йөргәндә, көннәр безнең өчен гел аяз гына тормады шул. Берсенә берни сөйләмәсәм дә, кешеләр әллә каян белә дә, безнең арага кермәкче була. Каршы бүлмәдә эшләгән иптәш кызым Тәнзилә үзәгемә үтеп, син аның белән буларга курыкмыйсыңмы дип көлә. Менә тиле, аның янәшәсендә басып торуда минем өчен дәрәҗә генә. Ялгыш, күгәрчен дип белеп, йөрәгеңне, бавырыңны, бөйреңне актарып ташласа, син аны әллә үз танышларың дип беләсеңме? Бавыр итеңне кисеп алып, центрифугасына утыртыр да, зыр-зыр әйләндерер. Шунысын да дәрәҗәгә исәпләрсең, әйеме? Син просто котырган. Ул бит үз дөньясына бикләнгән кеше. Бүтәннәрне тере яки җансыз организм итеп кенә күрә. Бар белгәнне күзәнәкләрдәге аксым агышы. Ә ул тойгылар агышында бездән шәбрәк күрә. Бер вакыт безгә делегация белән чит илгә барырга туры килде. Ләкин юлдаш була алмадык. Тиз арада аның башкалар юлдашы икәнлеге ачыкланды. Берәр мәйданда тукталдыкмы, ул шәһәр күрү, архитектура, музей мөгъҗизаларына соклану мәшәкатеннән үзен тулысынча азат итеп, бөтен вакытын яңа бер танышы белән кибетләр буйлап чабуга багышлады. Бөтенләй үк кибетсез дә булмый әлбәттә. Бер көнне буларга ярып, мин дә кердем. Көнбатыш Германиядә төрле ил кешеләре сәүдә итә икән. Бу юла Америкадан килгән кибеткә туры килдек. Мин нишләргә, кая барырга белми торган арада, Тәнзилә сумкасыннан 2 шешә ак аракы чыгарды да, сатучыларның берсенә сүз кушты. Пар шешәгә күпме трикотин бирәсең янәсе? Хикмәт, аны тиз аңлап, тулы кул бармаклары күрсәттеләр. Пар шешәне кулына алгач, сатучы ашыкмый гына трикотин үлчәп бирде.
Провинцияләрдә модный исәпләнгән Marlboro дигән сумкага салып, товарны Тәнзиләгә тоттырдылар. Ләкин Тәнзилә бер генә сумканы астында, русча, татарча, инглизчәне бутый-бутый, өстәмә сумкалар сорап ялынырга кереште. Сизеп торам, сатучылар сумканы товар салып кына бирәбез дип аңлаталар. Тәнзиләнең исә үз сүзе сүз, пожалуйсталарны, плизләрне һәм йөз чырайларын түгеп җафачигә бирде. Аптырагач, сатучылар идәнгә 2-3 сумка ыргыттылар да, Тәнзилә зал уртасына ташланып, бөтен гәүдәсенә бүкләнеп, шул шатлыкларын җыйды. Мондый кыяфәттә хатын-кызга ирләр ятсызланып текәлә торган була. Тәнзилә шул бәхеттән дә коры калды. Сатучылар йөз җыерып читкә борылдылар. Урамга чыккач ук, нигә кирәк шул хәтле сумка дип сораган идем. Тәнзилә бер катлылыгыма шаккатып, менә тиле, берсе 10 тәңкә тора бит аның бездә диде. Үзенең күпме түләгәнен тәки белмәгән икән. Моңарчы да, чит илдә йөрүчеләр тирәсендә сырпалануына гаҗәпләнсәм, хәзер аңлашылды. Ул кешеләр елмаюы да бик үк бушлай эләкмәгәннәрдер аңа. Шамил белән бәйләнеше бармы, юкмы әйтә алмыйм. Тик барыбер, икесе дә бер төркемнән. Шамил кебек ачыктан-ачык лекциялар укымаса да, бу кыз да мине сафлыкка чакыра. Мине абба синнән коткарырга азапланалар. Эштә дә тынгы юк. Үзебезнең бүлектәге лаборант апалар үзәкне үзепме үзәләр. Һәр төрле шикләнүләрдән үзләре өстен булгангамы, аларның сүзләре бәгыренне чынлап кисә. Бер көнне үпкәләгәндәй карап утырдылар да, синең белән телефоннан сөйләшкәнне сәбәп итеп, икесе ике яктан менә керештеләр битәрләргә. Имеш мин юри бәхетле кешеләр гаиләсен җимерер өчен йөрим. Шамилне бәхетсез иткәнем җитмәгән, хәзер монысын. Уф Алла, мине беркем дә бәхетсез итмәгән. Мине гүяки беркем алдамаган. Гүяки ул кешеләрне мин үзем харап итәм. Хәзер сине каян беләләр? Тәнзиләме, кем әйткән аларга? Җаваплары сүз иясе белән йөрми. Шул кадәр гәрләндем, шул кадәр хәтерем калды. Моңарчы булган барлык рәнҗүләрем, барлык югалту, алдануларым бергә җыйналып, күз яшьләренә әверелделәр дә, менә керештем үрсәләнергә. Икесе дә, Суфия апа да, Сәлимә апа да хәтта куркып калдылар. Берсе салкын су эчертә, икенчесе яшьләремне сөртә. Бәләкәй баланы көйлиләрмени. Тагын бераз үртәсәләр, әйе, мин аны яратам, шуның белән мин сезнең кайсыгызга начарлык эшлимсың? Безгә бит беркемнән берни кирәк түгел. Без сездән бер нәрсә сорамыйбыз лабаса. Сезгә бездән нәрсә кирәк соң дип кычкырасы идем. Берничә тапкыр сынап, тыңлап карадым. Йөрәкнең булай ачыргалануын бөтен куәтенә куелган рок музыкасы яңгыравында гына ишетергә мөмкин. Һәм аны шул гына томалый ала. Мин тагын шуны тыңлыйм. Хуш. Әхсән Баянов. Аргы яр. Гөлчәчәк. Дөньяда, тормышта шик дигән нәрсә барын оныттыңмыни? Аның аръягына чыга башласаң, нәкъ менә шушындый нәрсә килеп туа. Кемнәрдер шаулаша башлый. Гүя син аларның шәхси дәрәҗәләрен мыскыл итәсең. Тыныч кына атла да ил чигенә җит.
Аның аша җиңел генә узып булыр дисеңме? Тавыш тизлеге дигән чикне узу өчен күпме газап чиктемиләр. Күпме кеше егылып төште. Син әйткән яңа музыка, электрон тавышы нинди газаплар кичерә, үз хокукларын даулады. Ә син көйле генә атлап узмакчы. Каршылык булмаса, гаҗәпләнергә тиеш булыр идең. Булай исә бөтенесе табигый. Түз, кычкыр, җырла, бие, таләп ит. Ләкин түземсезләнеп, хәлдән тойма, егылма. Мин гомерем буе үз хәрәкәтләремне тыйып яшәдем. Һәм күпме авыруларымның бөтенесе булмаса да, күбесе шуның аркасында. Кычкырасы килгән килеш, кычкыра алмау, тыелу яки үзеңне тыю, бөтен фаҗигаләр шуннан башланмыймы? Ә син кычкыр, син чын мәгънәсендә азат бит. Ләкин идиллия көтмә гөлчәчәк, булмаячак. Синең бәхетеңә тиешле киңлекләрне бары тик узган заманнарның үзләренә тарту көчен җиңеп кенә үтә аласың. Тик бер нәрсәне онытма. Үзеңә үзең комачау итмә. Югыйсә кешеләрдән бигрәк без үзебездән күбрәк күрәбез зыянны. Балалар чырак кылансак та, безгә инде алай гына булмый. Урамнар, бакчаларда көзге пычракны таптау, кафе, рестораннарда сөйләшеп утыру, син котылу чарасы дигән колак яргыч тавышлар моңнар гына җитми. Безгә тыныч, интим тынлык та кирәк бит. Минем күңелемә кунакка килеп, син ял итәсең икән. Беләм, минсез булмый сиңа. Ләкин аларсыз, шау-шуларсыз да яши алмыйсың. Алтын бизәкләрең белән ялтыра да, елмаюлар белән йөзең капла. Күзләреңә сөрмә тарт син, ки син маска. Тик чын йөзең яшерермен димә. Күңелеңдә гәрчә тирән ятса, гариплеген күмелеп калмас аста. Бу җир белән сине рәнҗетәм бугайда нишлим? Кызгануга карап кына дөрестлектән котылып булмый бит. Без танышканнан һәм син авырып яңадан эшкә чыкканнан соң, лаборатория мөдире буларак, минем соңгы экспериментлар хакында кайбер нәтиҗәләр ясыйсым. Аннары тагын отчет язып, гыйльми советка тапшырасым бар иде. Мондый чакта яшьлек тә, мәхәббәт тә читкә тайпыла, рәнҗеми, үпкәләми. Син моны аңларга тиеш идең. Ләкин тиеш ул әле бар дигән сүз түгел. Синең эш җиңел. Бүтәннәр биргән материалларны тәртипкә китереп, теркәп кенә барасы. Вакытны кая куярга белмәгән көннәрең күп. Әкренләп бушлыктан коткару башы имеш. Сиңа задание бирәм. Гаҗәеп перспективалы яңа ачыш, мидә эндорфиннар синтезы. Шул хакта булган күзәтүләр, фикерләр белән танышырга, кирәк булса, лабораторияга кереп, мин рөхсәт итте дисәң кертерләр, экспериментлар яса. Кызыксына калсаң, өр-яңа чиксезлекләр анда. Хәерле юл теләргә мөмкин. Ә син, тәкъдимем бер колагыңнан керде, икенчесеннән чыгып та сызды. Үзем күреп тордым. Нишләрсең икән дип, телефоннан шалтыратып торам. 1, 2, 3 көн. 4нче көн җомга иде. Хәтерлим, сәгать 2ләрдә шалтыраттым. Сөйләшүең гадәттәгедән салкын. Мин моңа күнекмәгән һәм сүзне сузмыйча ярар, соңрак шалтыратырмын әле дип куймакчымын. Тик син катгый рәвештә. Сәгать 3тә мин китәм дисең. Кая? Бер җиргә. Шактый пошаманга төшкәнемне күрмисең, сизмисең һәм бу синең мәнфәгатькә туры килми. Мең сорау, мең газап белән дүшәмбе көнне эшкә килүем, вестибюльдән баскычта борылуым булды, аннан син килеп чыктың. Юк, мине каршылау өчен түгел иде бу юлы. Шуңа күрә каушадың. Исәнме? Нишләп булай дим, аптырап, гаҗәпләнеп. Ничек булай? Төсләрең качкан. Температура ахрысы. Баш авырта. Минем дә күңелдә авыр нәрсә.
Син баягыдан да ныграк каушап, нишләп алай дип куйдың? Синең аркада. Шул вакыт яныбызга танышлар килде дә, син китеп бармакчы. Китәсең дәмени дим, тагын гаҗәпсенеп. Әйе, киттең дә. Ә минем хәлнең ниндилеге бары тик үземә генә билгеле. Ярый әле отчетларны тапшырасы гына калган иде. Югыйсә, бутап бетерәчәк идем. Ярты көн. Ул да узды. Утрам, сиңа шалтырата алмыйм. Йөрәк җитми. Җан карыша. Бүтән вакытта үзең ешрак шалтырата торган идең. Хәзер синдә ләм-мим. Нәрсәдер булганлыгы көн кебек ачык. Кемгә юлыктым мин? Кемгә? Инде 5ләр тулып килә. Бүлмә буйлап йөренәм. Ул тар, урын җитми. Мондый хәлдә бүлмә генә түгел, җир йөзе ямьсез, җир йөзе тар. Кеше белән сүзгә килешкәндәй ярсынам. Номерлар җыям. Таныш тавыш. Нечкәрәк, ләкин ягымлы, ямансу тавыш. Синме дип сорыйм шул тавыштан? Әйе. Син тереме? Ничек алай? Минем өчен дим, тереме син? Тере, ник алай дисең? Иртән дә мәзәгрәк әйттең. Сезнең катка менеп ишек ачканда, гыйльми секретарь үз бүлмәсеннән чыгып килә иде. Гаҗәпләнеп тора. Ни булды, иптәш, кем? Берәр чипа юктыр бит. Юк, менә отчетларны укып карар кеше таба алмыйм. Ашыгыч бит, үзең беләсең. Килешеп булмасмы дип тагын гөлчәчәккә килеп егылмакчы идем. Мәхәббәттә дә аңлашасы бар бугай дип, елмаерга тырышам. Соң сөйләшегез алайса, сөйләшми генә килешә алмассыз. Икәү генә калдык. Хәзер инде синнән сүз көтәм. Һәм башлыйсың да шикелле. Бая әллә ничек әйтеп куйдың. Нәрсәдер бар кебек бит. Син Радикны күрдеңме әллә? Монда кем әйткәндәй, сине на пушку алырга. Радик бөтенесен сөйләде дип алдарга мөмкинлек бар. Тик бусы минем стиль түгел. Мин дөресен генә әйтә алам. Нәрсәдер тоям. Радик, наверное, әйткәндер. Теге көнне кергән иде. Шуннан бер җиргә барырга үгетли. Аңлыйсың бит инде. Аңлыйм. Бардыгыз да? Юк. Ул шуңа күрә ачулана. Кем дип беләсең үзеңне ди? Синең белән килешкәнче үк бүлмә тапкан. Әйе. Ул минем белән плохо поступил. Менә сиңа караш. Шайтан алгыры. Шушы хәтле түбәнлеккә төшәргә, шушы хәтле мыскыллауга ничек түзәргә мөмкин? Ничек син аны миңа көн буе сөйләмичә түзә алдың? Шауламасам, тыныч кына үткәрер дә идең. Бу синең хакта беренче алама сигнал. Шуңа күрә әллә ни ашыгу дөрес булмастыр. Һәм минем холык артык тәвәккәл дә түгел бит. Тиз генә хәл итә белмим. Аптырап кына калдым тик. Ишекне шапылдатып ябарга һәм сине мәңгегә ташлап чыгып китәргә көч җитмәде. 2-3 көннән соң ук меңгә теткәләнгән кәеф белән өеңә хәтле озатып куярга тиеш таптым әле хәтта. Институттан чыккач та безнең кичкенәрәк бакча бар. Шуның аша үткәндә гадәттә без балаларча көлешә-көлешә атлыйбыз һәм кочаклашабыз. Һәм ник сүздән куркырга үбешәбез. Монысы гадәттә. Ул көнне булай булмады. Шаярдык, көлештек, әмма бер омтылыш, 2, 3. Шаярдың да читкә тайпыла тордың. Ә мин исә көлүне дәвам итеп, син әллә бүген чит кеше белән үбештеңме дип сорадым. Шуның белән бетте дә онытылды. Ләкин берничә минуттан кабат хәтергә килер өчен генә онытылды. Трамвайда куллар бер-берсенә тотынышкан. Нидер сөйлисең. Кайсын ишетәм, кайсын юк. Ләкин бер урында сагая калдым. Кичә минем янга алсу кергән иде. Керсә соң. Шамил Мәскәүгә китә бүген ди. Ник? Үз шөгыле беләндер инде. Тагын китә имеш, кемнәрдер озата төшә ди алсу әйтә. Барасын калган дим юри генә үртәргә тырышып. Ә мин бардым.
Ничек? Бүтәннәр белән түгел, булай соңгы кабат, сынар өчен. Якынлык калдымы, юкмы икәнен белер өчен. Мин ни әйтер дип көттең булса кирәк, ләкин мин эндәшмәгәч, дәвам иттең. Күңелдә бернинди хис кузгалмады. Димәк, беткән. Радик та, Алсу да озата килгәннәр. Ник бер сүз дә сөйләшмисең? Ник эндәшмисең? Я инде, что син? Я инде, юләрләнмә. Яндагы кешеләр игътибар итә башлагач кына, соңыннан дип куйдым һәм алдагы тукталышта төшеп тә калдым. Син исә, әйтерсең берни белмәгәндәй, һаман ни булды дип, кабатлый иярәсең. Бер атна эчендә ни хәтле үзгәреш. Бер атна вакыт эшемнән аерыла алмаганым аркасында Радиктан үзеңне мыскыл иттерергә дә, киткән поездны озатып, үзең тере мәйет хәленә куярга да өлгергәнсең. Җитмәсә, мине култыклыйсың да, кискен тартып туктатасың. Бер нәрсә дә аңламыйм, аңлатуыңны сорыйм янәсе. Син миңа бөтенесен үзең аңлаттың. Шуннан ни булган? Ул бит мине күрмәде. Мин анысы кызыксындырмый. Син баргансың, шунысы хак. Ярый, бетерик, хуш. Нәрсә, китмәкче буласыңмыни? Шәһәр уртасында ташлап. Көн иртә, зыян юк. Кузгалгач та син тагын эләктереп аласың. Тукта, хәзер бит, бер дә юктан. Бүтән нәрсә бетәмени? Бүтәнләйгә. Акылыңдамы син? Син мине подводишь. Ну, син мине үзеңчә подвела. Шундый шәп. Ничек итеп? Аңламый. Мине беркем күрмәде. Мин эштән апаларга кайтышлый. Читтән генә уздым. Озату дип уйларлык та түгел. Барыбер анда булуың факт. Гафу ит, калдык-пыстык мәхәббәткә мохтаҗ түгел мин. Вокзал алкоголиге түгел. 5 тиен акча теләнә алмыйм. Сабыр ит, зинһар, тукта. Шулай дип син минем тирәдә 2-3 тапкыр әйләнеп чыктың. Нишләдем мин, дип шыңшый башта кул башыма башыңны куеп иркәләнмәкче, аннары җитәкләп каядыр алып китмәкче, килешү сүзе ишетмәкче булып шактый азаплангач, әгәр син мине ташласаң, мин сине үтерәм дип кычкырасы иттең. Мин бер катлы интегүләреңнән ясалма рәвештә булса да көлгәч, бүтән юл сайладың. Мин сине не подвела, монысы дөрес. Бөтенләй икенче төрле булды. Мин сине бая алдадым. Каралы Гөлчәчәк, нигәле син шул хәтле üzгәләнәсең? Син бит бер нәрсә югалтмыйсың. Ну, нәрсә ул мин? Нинди өмет, нинди вәгъдә? Куй, тынычлан да бар, кайтып кит. Сүзләрем чын күңелдән. Бер кайчан да булай булмаячак. Мин сине калдырмыйм. Елап җибәрәчәгең көн кебек ачык булганга күрә юатмакчымын. Берни югалтмыйсың ич. Моңа каршы тагын бер сүз дә әйтә алмыйча, нишләдем дип уфтанасың, һәм моның да чын күңелдән икәнен күреп, бераз йомшара төшәм. Ни өчендер баштан, мин үзем әле кем соң, шушы хәтле чибәрне соңга сукмыйча интектерергә дигән уй ялтырап куя. Ләкин җиңүленең башы бу түгел әле. Без синең апаларың торган урамнан барабыз икән. Син урамның икенче ягында барган 2 кешене күрдең дә сөенеп куйганда иттең. Ә беләсеңме, мин бит кичә вокзалга кермәдем. Ышанасыңмы? Ышанмасаң, әнә, апа белән жизни бара. Туктатабыз да сорыйбыз. Кичке 7дә мин аларда идем инде. Әйдә, туктатабыз да сорыйбыз. Безнең танышлык синең барлык туганнарыңнан сер. Әгәр без хәзер барып сөйләшергә керешсәк, бу синең иң якын апаң каршында үзебезне ачу булачак, һәм моның өчен үзеңә шактый каты шелтәләр эләгәчәк. Дөрес, аларның бу очрашуда сине яклап калулары бик ихтимал, ләкин мин югында нинди сүзләр буласын күз алдына китерү һич тә кыен түгел. Ихтимал булган җанҗаллар бәрабәренә минем белән килешергә тырышуың күңелне йомшарта төште. Ялганлавыңны күреп торган килеш, чынлап üzгәләнүең, нишләргә белми газаплануың күз алдында торганлыктан,
бу алдашу миңа гөнаһсыз, матур алдашу, батыр алдашу сыман тыелды. Кичереш хәрәкәтнең бер төре. Бу чаклы газаплана торгач, бәлки әле мин теләгән якка да борылырсың, үзгәрерсең. Рәтле, саф кешегә әйләнерсең. Кем белә? Менә шушы фикер иде. Минем җиңелүемнең башы. Дәвамы. Сине акылга буйсынмаган мәкерле тойгы шаярта ахрысы дигән фараз. Елларга сузылып, гадәткә әйләнгән мөнәсәбәт кабатлау таләп итә. Күңел үткәнне тагын һава төсле сулап, тыйып карарга тырыша. Ләкин моның иң көчле ярдәмчесе вакыт күплеге, эшсезлек. Тәндәге һәр күзәнәк вакытны ычкындырмаска тырыша. Әйдә киттек. Кая? Күпме торырга мөмкин? Тукталыш якын иде. Тиз килеп җиттек. Трамвайма, троллейбусма туры килде дә, утырып та киттек. Синең өй ягына. Чыраем сулых вәгъдә иткәндер күрәсең. Кеше арасында инде син кулыңны минем билгә ук куйдың. Гәрчә юл буе бер авыз сүз алмашмадык. Төшкәч тә авызга су кабып барылды. Торган җиреңә килеп җиткәч кенә сәгатькә карап, бигертә бит әле. Кич буе мин нишләрмен икән дип уфтандың. Үзең генә калу. Бигрәк тә кичке ялгызлык сине гел куркыта. Бүтән көн булса, мине тиз генә җибәрмәгән булыр идең. Ләкин бүген азмы күпме газаплансаң да була. Син моның белән бәхәссез ризалаштың. Иртәгә безнең гыйльми совет теләгән хәлдә дә очрашып булмас иде. Өй анализы ничек әйтер, анысы да билгесез. Бүген исә шулай килештек. Берсе көнгә хәтле. Кичен кирәкме, юкмы, кирләнгәнме, юкмы, барыбер төнгә хәтле тирләп пешеп, дибер шатыр син кер юачаксың. Берничә көннән соң урамда без ишәү, Хәлим, син, мин бергә туры килдек. Башта бернинди максатсыз йөрдек. Кибетләргә кердек. Берсендә әйбәт коньяк туры килгәч, кирәге бер чыкмаса бер чыгар дип, Хәлим белән без шуны алып сумкага салдык. Шул ук кибетнең икенче бүлегендә синең караш төбәлгән вак-төяк ризыкка да күз ташладык. Аннары инде аяклар үзләреннән үзләре тиешле якка атладылар. Тиз арада без Хәлимнең кунакларына үрелдек. Әмма юк-бар сүз белән ярты сәгать чамасы утырылдымы, Хәлимнең почтага барып, кемгәдер телеграмма сугарга тиешлеге исенә төште дә, кунакларны ялгыз калдырып, һәм үзе кайтканны сабыр гына көтүебезне үтенеп, китеп тә барды. Бер өй эчендә яратышкан ике кеше калса, бу хактагы хәбәрләр 4 стена арасыннан читкә чыга аламы? Бу хакта нәрсә булса сөйләү яки язу әхлакка сыямы? Белмим. Бары тик шунысы. Гаҗәпләндергән ике нәрсәне генә телгә алам. Берсе кара сакал, икенчесе коньяк. Яныңа утырып, бераз кычаклашып торганнан соң, син минем аркаларымны, җилкәләремне, аннан исә күзләремә туп-туры карап, иркәләнә, битләремне сыйпадың. Рәхәтлеккә талып, күзләремне йоммадыммы икән әле? Мәгәр синең шул арада әйтелгән сүзләреңнән алар бик тиз ачылдылар. Битемнән сыйпауны дәвам итеп, шул ук ягымлы тавыш белән, син сакал үстерергә җыенмыйсыңмы дип сорадың. Нишләп? Сакал сиңа килешер иде. Син минем кемгә дә булса охшавымны телисеңме? Кыенсынып, елмайдың гына. Ул вакытта әле мин моңа ныклап диккат итмәгәнлектән, сүз шуннан соң бүтән якка таба борылды. Синең чәчең сары булса да, сакалың кара бит. Чәч белән сакал төрлелеге нәсел гади түгел дигән сүз. Син дворняшка түгел, выведенный. Овчарка. Хам-хам. Бераз тагын шундыйрак юк-бар сөйләшеп утыргач, чират коньякка җитте. Бу өйдә булачак мәгънәле минутлар өчен эчкәч, ничә генә минут үткәндер, син залдан чыгып йөгердең дә,
мин ишек аша синең укшыганыңны шәйләдем, һәм кайчандыр синең бүтән кеше белән булган бүлмәне күз алдына китердем. Монысы әйбәт. Әхлаксызлыктан табигатең баш тарта. Вакыт соң иде. Собулашырга кирәктер. Әмма Хәлим дусның адымнары ишетелми генә бит. Куя куясың ачкычны һәм ярыймы өйне ташлап качу. Кунаклардан без шулай тиз арада әсирләргә әйләндек. Утыра торгач, диванда син өйдә төштең бугай. Ләкин үзем барында тоям. Син минем күкрәккә башын куйдың да, кичке яңгыр сымак тыныч кына, үткәзеп кенә озак-озак яшь түктең. Сине тынычландырырга, юатырга тырышу артык иде. Бу күз яшьләрендә тынлыкта очрашу шатлыгы һәм язмыш сүзе дә, минутлык ләззәт һәм мәңгелек җәрәхәт тә, аннан соңгы табышлар һәм югалтулар да, безнең танышу һәм аерылыша язулар да, ниһаять, бүгенге бәхет һәм киләчәктәге яшьле бәхәсләр, үкенечле, кайтарып була алмаслык татлы якынлыклар да, барысы үз мәгънәләрен, яшәешләрен тапканнардыр. Кузгалмыйча, чәчләреңнән генә сыйпап, тын торырга, мине синең кичәге көнең һәм иртәгәге язмышың өчен кайгыру, кызгану әчесе һәм йомшаклыгың, дөньяга, тормышка, кешеләргә җиңел караганың өчен әйтеп аңлата алмаслык үпкә, йөрәкне сагыш кебек үк кыса торган әрнүле ачу бәхәсе мәҗбүр итте. Күз яшьләреңә минем тын әрнүем дә кушылып ага иде ахрысы. Йыла, бәгърем, йыла. Йылыйласың икән әле, димәк, күңелең кипмәгән. Хәлең әлегә начарлык түгел. Өметең исән дигән сүздер бу. Тик бер нәрсәдән куркам. Йылый алмый башларсың син. Менә шунда инде сине беркем сөймәс. Корыган агач кебек, өметсезлектән туган үз усалыгыңнан үзең агуланып утырырсың. Ашыгырга, яшел килеш, ныгырга, ашыгырга кирәк. 5 катлы карап сыман, бер кварталга сузылган озын йорт, безнең фәнни институт. Вестибюльне узам да баскычтан югары күтәреләм. Икенче катта ак чырайлы, кап-кара чәчле, түгәрәк йөзле яшь шибәр кыз очрый. Ул текәлебрәк караганлыктан, сезгә кайсы бүлмә кирәк дип сорыйм. Ә шибәр уйлап та тормыйча, без ничек килешсәк, шулай дип көлә. Тик мин аңа караганда алдарак борылам. Инде бүтән туры киленмәс дип уйласам да, шул ук төштә. Ничә көн үткәчтер, шул ук кыз. Сезгә ничәнче кат кирәк дим тагын. Ничек килешербез бит? Ә килешү мөмкин түгел, Гөлчәчәк. Чөнки мин синең белән күрешкән инде. Күзләрем синнән башканы күрми, колакларым ишетми. Бу кыз белән шушы кысан юлда, тар баскыч төбендә ел буе ничә кабат очрашканбыздыр. Ләкин моңарчы ул минем күзгә, мин аның күзенә күренмәгәнбез. Сине генә ярата башлаган идем, башкалар да күрә башлады. Дистәдән артык еллар буе беркем күрмәде, тыныч яшәдем. Ә хәзер, ләкин күптә үтмәстән, син тагын күздән югалдың. Ни булды? Бу ни дигән сүз? Уйламаганда, нитмәгәндә, ширлә дә кит имеш. Җитмәсә, үзебезнең шәһәрдә түгел, Яшел Үзән дигән кечкенә чит калада. Син анда туганнарыңа кунакка киткән идең бугай. Суфия апаң ашыгыч ярдәм машинасы белән алып киткәннәр дип хәбәр итте миңа. Җай чыккач та барып җитәрмен. Яшел Үзән сүзе чыкканга күрәме, сине ак япмаларга төренгән хәлдә түгел, ә биек үлән үскән, исемеңдәй матур гөл чәчәкләр чуарлаган җирдә дип күз алдына китерәм. Җир өстендә аппак кар белән капланмаган, кар бөртекләре урынына күбәләкләр. Ерак аралардан соң син мине күрмисең, ишетмисең. Шуның өстенә мин тагын тавышымны югалттым. Инде бөтен ышаныч синең тыйымлавыңа
хәзер минем ниләр сөйләргә теләгәнемне син белергә тиеш. Уйла һәм менә инде син мине ишетә дә башладың. Барысы да күптән әйтеләсе сүзләр. Барысы чын йөрәктән. Бүтәннәре тагын да җитдирәкләре. Алары соңрак. Исән бул. Кадерле аббам, минем өчен айруча ягымлы булган рәсемеңне үзем белән алып өлгергәнмен. Белсәң икән, редикюльдән шушы кечкенә кәгазь килеп чыкканга шул чаклы сөендем, шул хәтле куандым. Мин аны кулларымнан ычкындырмыйча, битләремә, яңакларыма куеп, синең назлы һәм көчле кулыңны тоеп, озак уйланып яттым. Һәм әлбәттә мин сине ишеттем. Сүзләреңне бик озак тыңладым. Хәзер син тыңла. Мин сине шул дәрәҗәдә яратам. Хәтта үзем өчен иң авыр булган, үлем белән кавышырга тырышкан минутларымда да күз алдымда синең сурәт торды. Һәм хәзер дә бөтен фикерләрем сиңа тоташа. Авырып ятканда вакыт күп. Шул хәтле күп, аны кая куярга да белмәссең. Мин күргәнеңчә, ул вакытны синең белән тутырам. Ләкин шулай да син барыбер моң, сагыш дигән сүз. Минем бөтен барлыгымны биләгән. Күкрәкне, үңәчләремне һаман катырак кыса барган тере сагышны кая куярга? Ул нишләп китми, таралмый, каян туктаусыз килә тора. Үзебез әйтерсең, шундый камалган хәлдәбез. Кая да булса чыгар, котылыр җай бармы? Кайда ул? Шуннан да кызык бит. Безнең мөнәсәбәтләр киләчәктә нинди булыр? Без якын арада хушлашырбыз шикелле. Шулай тоела. Уйласаң, безне гөнаһсыз мәхәббәтебездән башка бер нәрсә дә бәйләми бит. Ихлас сөю бер кайчан да хәерлегә китерми диләр. Әмма бу мәхәббәт синең тормышыңда эзсез югалсын өчен без икәүләп тырышлык куярга тырышырбыз. Шулай бит. Күпме каршылыклы тойгылар. Моңарчы бер кайчанда мәхәббәт белән нәфрәт янәшә яши алмыйлар дип. Булар тик матур, әгәр шулай әйтергә яраса, сүзләр генә дип йөри идем. Салкын көзге көн һаман узмый, юкка чыкмый. Хәзер мин сине яратам. Һәм үзеңне шул хәтле дә яраттырган өчен күрә алмыйм. Һәм шул чаклы авыр. Әмма бер нишләр хәлем юк. Үземә һич ничек ярдәм итә алмыйм. Мин бөтенләй беткән кеше. Һәм ахырсы инде һич кайчан да чынлап бәхетле була алмам. Бөтен нәрсә яртылаш булыр, яки бөтенләй булмас. Киләчәктә мине ниләр көткәнне уйлау да куркыныч. Ихтимал анда бүгенгедән дә яман бушлыктыр. Һәм бүтән берни юктыр. Сәбәбе шул, анда син булмаячаксың. Сизгәнсеңдер. Яшәү хакында башладым да үлем белән төгәллим. Чынлап әйткәндә, безнең хәл үзе шундый бит. Син минем бәхетем, син минем бәхетсезлегем. Фаҗигам син. Бөтен нәрсә шул хәтле буталган, ялгыз түгел икәүләп тә һич кайчан ычына чыга алмабыз. Һич кайчан. Бердән-бер юаныч хисләребезнең суыначагына өметләнү. Уйларыбыз, тойгыларыбыз, хәлебез буталчык булганга күрә сүзләрне тәртипле, мәгънәле әйтү кыенлашты. Ләкин үземне яклау нияте белән әйтелгән бу искәрмәсез дә син мине аңлар идең дип уйлыйм. Синең кайчандыр шигырь укыган кебек кенә әйткән, йырткалама язмышымны минем, сөюемне минем ваклама дигән сүзләреңне кабат-кабат күңелемнән кичерәм. Башта аларның мәгънәсен төшенмичә генә кабатласам,
Соңыннан нишләптер аларның нәкъ үземә төбәп әйтелгәнлеген уйлый башладым. Шунда инде үзебезнең бу танышлыкның гади уен яисә вакытны күңеллерәк уздырырга тырышу түгеллеген аңладым. Мин сине йөрәгемнең бөтен көче белән яраттым. Шуңа күрә ул сүзләренең дә минем өчен изге булып, һәм синең хакта уйлау, хәтерләү үзең юкта бердән-бер юанычым булып әверелде. Сүзләрем йыгаш килеп чыкмый, әйеме? Дулкынланам бугай. Күз алдымда һаман беренче танышкан көн бутала. Булай мин аны бик томанлы итеп күрәм. Мин анда да авыру идем бит. Бары тик тупасрак сөйләшкәнем истә. Инде кайчан булган хәл? Әле генә булган кебек үзе. Бер карасаң инде айлар түгел, еллар узгандыр шикелле. Шуннан соң нинди генә хәлләр булмады. Үпкәләшү, бер-беребезне газаплау һәм чигенә чыга алмаслык мәхәббәт. Мин гомер буе интегергә риза булган сәер мәхәббәт. Тиздән яңа ел. Бу көннәрдә кешеләр бер-берсенә бәхет, иминлек телиләр. Мин дә теләкләрне әйтәм. Бәхетләрең минем белән килсен. Тик нәрсәгәдер өметләнү безнең хәлдә. Салкын кыш икәнен белмичә, җылы өйдә елмаеп утырган яшел яфраклар хәлендә. Бигрәк тә зур тилелек бит. Хәтта кызың энҗе аңласа һәм кичерсә дә, син үзеңне һич кайчан гафу итә алмассың. Һәр вакыт мине гаепләячәксең, мине шелтәләячәксең, һәм ниһаять барыбер мәхәббәтнең азагы күренер. Юк, мин моның белән килешә алмыйм. Әйдә, минем бәхетемнең азагы җитсен. Ләкин синең мәхәббәтең яшәргә тиеш. Чөнки мәхәббәт бит үзе яшәү дигән сүз. Бүтәнче яшәүне күз алдына китерә алмыйм, теләмим. Безнең очраша алмавыбыз ихтималы күңелгә килгән чакта, мин очрашырга тиешле булуыбыз. Моның законлы хәл икәнлеген уйлыйм. Соң булса да синең өчен мин туганмын икән. Табигать үзенең олы хатасын төзәткән, барыбер төзәтергә тиеш булган. Бу тормышта кем дә кем без белгән мәхәббәтен таба алмыйча китсә, ул кешене мин яшәмичә үлгән дип исәплим. Андыйларны үземә караганда да ныграк кызганам. Сиңа дөресрәге бер-беребезне табарга ярдәм иткән язмышка рәхмәт әйтәсе иде. Исеңдәме, мин сине эссе итеп яратам дип көлә идем. Чынлап та көлке, ләкин менә синең хакта уйласам да, миңа чынлап та җылы һәм рәхәт. Хәзер 12нче ярты, тиздән тәүлек азагы. Шунда минем ут сүнәчәк. Гәрчә, баштагы уй тиз генә сүнмәсә дә, син бу вакытта төшләр күрә-күрә йоклыйсың микән? Кызганыч төшеңдә мине күрмәсәң. Менә мин йоклап киткәч тә тагын сине күрәчәкмен. Хәзерге кебек үк. Күзләреңне һәм иң гаҗәбе, кашларыңны акыртын-акыртын гына, йомшак кына, сак кына итеп сыйпыйм. Берничә көн узды. Әйтәсе килгән фикерләремне һаман төгәлли алганым юк. Вакыт җитми бугай. Яңа ел алды ыгы-зыгысы, шуңа өстәп өем-өем күңелсезлекләр. Җитмәсә, бик зур үзләре. Барысын бергә җыйганда безгә мөгаен аерылырга туры киләчәк. Әхсән Баянов. Аргы яр. Гөлчәчәк исәнме?
Синең атап әйтергә базмаган күңелсезлекләреңне мин беләм. Мәхәббәт гаипле, гөнаһлы эшме? Җинаятьмени ул дисең син, нәрсәнедер төшенә алмыйча. Без беркемнең бәхетенә кул сузмыйбыз. Ник безгә бәйләнәләр? Кемнең нинди эше бар бездә дип сорыйсың? Ниндидер тәртипләр, нигездә көнләшүдән килеп чыга торган тарлыкларны кабул итәргә теләмичә. Кемнәр алар? Шундый сәер адәмнәрнең күзләренә карыйсым килә. Алар бер вакытта да яратып карамадылар микәнни? Кемнәр алар дип сорыйсың? Гыйльми секретарь сине үз бүлмәсенә чакырып кертә. Кемдер югары оешмага шалтыраткан. Сүзнең нәрсә хакында барачагын шунда ук сизеп, тагын да кемнәр алар дип кабатлыйсың. Исемсез кешеләр. Әй шул. Исемсезләр белән бәхәсләшү җайсыз, көрәшү куркыныч. Тынычланмасаң да тынасың, тыңлыйсың. Онда синең хакта һәм тагын бер иптәш фамилиясе телгә алынды. Бу сүзләрне ишеткәч, нинди кыяфәткә кирдең икән Гөлчәчәк? Күзләреңне чытырдатып йомгансыңдыр, башыңны уңәшеңә терәп, кулларың астына качмакчы булып бирешкәнсеңдер. Тик барыбер кача алмыйсың шул. Зур скандал булуы мөмкин. Булмауы да ихтимал. Әгәр дә без дөрес хәл итә, килешә алсак. Нәрсә дә булса эшләргә кирәк. Миңа бу шәһәрдән китәргә үк туры килер микәнни? Нишләп алай? Шәһәрдән үк. Впрочем, күрше калада минем бер танышым бар. Шушындый ук эшкә урнаштыруын сорый алам. Уф, секретарь абыең явыз ук түгел икән. Яхшылык белән сөйләшә белә. Әмма бер кабат аның телефон шалтыратуы буенча райбашкармадагы танышына баргач, артык олы җиңүгә ирешмәгәннең кылт итеп кенә искә төшә дә, мин бит бу юлы бигрәк тә берни югалтмыйм дип, киная ыргытканыңны сизми каласың. Начальник абыең елмаймый, ишетми. Булай булгач, бүтәннәр белән дә киңәшми ярамас. Теләгеңне сизгәндәй, гыйльми секретарь телефон аша Суфия белән Сәлимә апаңны чакырып кертә. Син булай башта кешеләрдә әйбәт тәэсир калдырасың бит. Уйлабрак җитәрсең. Чит җирдә. Монысы Суфия апаң фикере. Сәлимә апаң да шуны куәтләгәч, син инде әллә нишли алмыйсың. Ярый, гариза язам алайса, кайчаннан. Начальство белән кичә сөйләштек. Мин аларга гариза инде минем кулда дидем. Секретарь абыең шулай ук йомшак тавышлы. Бөтен кыяфәте кайгырту белән сугарылган. Гаризаны язасың да ул секретарь сейфенә барып керә. Хәзергә эшләп тор. Бүтән урын тапкач, яки китәм дигәндә кул куярмын. Китү хакында тагын бер кеше белән киңәшәсем бар. Иптәшләр елмаеша. Гөнаһларына кермик. Алар хәерсез бу гариза һәм аның сәбәпләре хакында күп сүз таратмадылар. Мин синең үзеңнән генә ишеттем. Курыкма, сиңа бернинди зыян китермәдем мин дип башладың сүзне. Юк, курыкмыйм һич тә. Эш сиңа барып җиткәнче миңа китергә кирәк. Бүтән шәһәргә булуы хәерлерәк. Мин каршы. Урнашкан, ияләшкән, яраткан шәһәрдән шушындый гына сәбәп аркасында китү җиңел уйлау дигән сүз. Эшкә бүтән җиргә урнашырга мөмкин. Бу калада бүтән химик-биологик лабораториялар бетмәгән. Үз тормышыңны тәртипкә салуда ирешмәслек хыял түгел. Яңа урында тыйнаграк яшәрсең. Репутация хакында кайгыртыбрак. Сине яратырлар. Берәүне табарсың. Җиңел булмас билгеле. Тик синең киләчәгең хакына мин үз җанымның барлык каршылыклы карышуларын җиңәрмен. Чөнки мин сине чынлап яратам. Юк, тиз түгел әле, дидең син курыккандай. Мин ашыкмыйм. Ким дигәндә тагын бер ел синнән китмим әле. Ашыгырга кирәк. Ләкин барысының да без теләгәнчә барып чыгачагына ышаныч зур түгел. Һәм аның сәбәпләре белән кызганычка каршы шактый еш очрашырга туры килә. Алар хәтердә. Уйландырган сәбәпләрнең берсен безнең ишек төбендә вахтер булып эшләүче егетләр аңлата тора. Без эштән кайтышлый баскычтан күп вакыт аерым төшәбез бит. Ләкин аерым төшсәк тә күбрәк мин сине барыбер куып җитәм. Вахтерлар яныннан,
аллы артлыгына диярлек узабыз. Бер көнне вестибюльдә, вахтер яныннан еракта түгел, Радик һәм тагы берничә таныш кеше басып тора иде. Вахтер төскә карарак кына егет. Син шунда ачкыч калдырмакчы булып килгән идең. Кинәт кулыңдагы ачкыч идәнгә шалтырап төште китте. Вахтер, нәрсә син? Ни булды тагын дип üzгеләнә. Мин дә ни булганын белмим. Радикны күрүдән каушагансыңдыр дип уйлыйм. Әллә син артисткамы? Каушауны алайса менә дигән итеп башкардың. Аңа шанмау мөмкин түгел иде. Гомумән монда вахтер булып шактый егетләр эшли, һәм алар гадирәк кызлар белән шаярырга ярата. Сине дә шундыйлардан итеп тыялар. Ачуың килмәгәнгә җеным котыра. Бер вакыт вестибюльдә кем беләндер сөйләшеп тора идем, гөнаһ шомлыгына каршы син килеп кердең дә, саргылт йөзле вахтер сиңа авыз йырып, нишләп булай соңга калып йөрисең ди. Кичә иртә киткән идең. Синең урында бу урынсыз бәйләнүгә җавап итеп, сез үз бурычларыгызны аңлап җиткерәсезме дип кенә сорарга кирәк бит. Ә син хатыныңны булай ук тикшереп тормыйсыңдыр әле дип шаяртасың. Минем хатыным юк бит, так что кайбер нәрсәләргә өметләнергә мөмкин. Икенче юлы без аерымрак төшеп килгәндә, төсе белән теге карарак вахтер тора иде. Анысы тагын әрҗәдән киңрәк елмаеп, ник булай озак утырдың дип сорады. Ә син әллә мин юк дип иркенәеп, әллә чынлап иркәләнеп, кәкре-бөкре тавыш белән менә хәзер китәм инде дип отчет биреп киязләндең. Ә егет үзеңнән дә җенсирәк иркәлек белән китмә инде дип ялварды. Тавышындагы китмәсәң төн безнеке дигән мәгънәне ишетмәү артык кыен иде. Үзем ирексездән шаһид булып чыккан бу уеннар инде кызыгын җуйганлыктан, сиңа кинәт минем каным катты. Сиңа туры килгән җәзаның бер дә юкка түгеллеген төшендем. Үзең генә түгел, безне бергә иткән минутлар бәясен без бергәләп түли киләбез. Ләкин аерма, син миннән тиешсезен түләтәсең. Шулай да кем арбасына дигәндәй утырганмын икән, ул бөтен көченә каядыр тәгәрәгән вакытта караңгы бушлыкка сикерә алмыйм бит. Сикерсәң ни белән бетәсе билгесез. Аннары булай да авыр чагың. Сине ничек юлда ташлап китим? Мәхәббәт арбасы. Заманча әйтсәк, мәхәббәт поезды буладыр. Чаба чагына. Яныбызда очраклы юлдашлар. Әйдә, аларның берсен сакаллы ир кеше, икенчесен хатын-кыз дип күз алдына китерик. Юлда вакытны ничек үткәрергә мөмкин? Мәсәлән, чәй ичкәч, син кроссворд чишә башлап, бераздан барыбызны да шул шөгыльгә тартасың. Читләр белән дә тартынмыйча сөйләшерлек хәлгә киләбез. Ятыр алдыннан без синең белән әйтик, купе ишеге төбендәге тәрәзәдән карап барган чакта, ички яктан хатын-кыз тавышы ишетеп согаябыз. Юк, сез джентльмен була алмыйсыз. Сакаллы адәмгә, очраклы юлдашыбызга бәя бу. Икенче көнне эш юклыктан өстәлгә карта чыга. Ничек утырсак, шулай пар булып. Мин хатын-кыз белән, ә син сакаллы ир белән туры киләбез. Гади дураклы уены. Җиңүләр әлбәттә алмашына тора. Сезгә бер булса да алтылык шәпәлгәч, көләбез. Синең белән уйнаучы сакаллының да алтылык белән җавап бирәсе килгәнне сизеп, мин аңа ахырда алтылыкларны юри бирәм. Уен сез теләгәнчә булсын өчен ниндидер мәгънә белән ул сиңа күз кыса. Ә син аның үзенчә үк җавап бирәсең. Күз кысасың. Шул минуттан алып таныш түгел кеше сиңа син дип эндәшә башлый. Уйна бетергәч, мин купедан чыгам да сине дә чакырам. Бераз көткәч һәм син тиз чыкмагач, вагонның икенче башына китәм. Ә үзебезнең якка кире килүемә сез сакаллы кеше белән тәрәзә янында басып торасыз. Ниндидер ярамаган нәрсә күрәм. Тик ышанмыйм күзләремә. Ул синең билеңә кулын куйганлы баса. Мин күренгәч тиз алса да, ләкин инде соң. Мин сине аңламыйм дип, купега кирип китәм. Артымнан иярәсең һәм тиз генә бөкшәеп утырасың да, мин ул хәтле нишләдем дип, шыңшырга керешәсең. Син үзең әйбәтрәк беләсең дим, тыныч булырга азапланып. Бу вакытта кем дә булса бәлки,
яңакларыңа шалтыратырга тиеш та бар иде. Һәм ул хаклы булыр иде. Ә мин булай да язмыш тарафыннан рәнҗетелгән дип, сине кызгана һәм тыңлый бирәм. Мин берни эшләмәдем, сөйләшмәдем дә. Үзең чык дигәнгә генә чыккан идем. Ни өчендер мин киткәч чыктың? Кочаклашыр өчен. Ни сөйлисең син? Каян килеп? Син булмасаң ул... Ник алайса миңа әйтәсең? Кеше өчен мин җавап бирәммени? Начар төш күрәм бугай. Хәерсез поезддан төшә, ычкына алмыйм. Күпме көннәрдән соң нишләп җитмәде көчем дип сорыйм да, җавапсыз калам. Бер карасаң, уйга да кермәскә тиешле юньсез ваклык, ләкин ул бәйләнчек чебен шикелле төннәр буе биткә куна-куна төн сәгатьләренең йокысын куа. Ә поезд чаба бирә. Хатын белән ир-ат адәмнәр төшеп кала. Без хәзер икәүдән икәү. Ләкин бәхетебез өстенә баягы алама хәл күләгәсе барыбер төшә. Акыллым бәгърем, синең арттан кара сакал һаман иярә баралы баса дигән уй такылдый. Синең элекке мәхәббәтең артыннан барып, вокзалда ялгыз басып торуыңа Радикның чакыруы өстәлә. Вахтер егетләр алдында кулыңнан шылтырап идәнгә ачкычың төшә һәм кара сакал килеп чыга. Көрәк хәтле кара нокта төшә. Безнең мәхәббәт аклыгына. Менә монысы инде төзәлә алмый. Хәзер бөтенләйгә нәрсәдер үзгәрде. Малайларча бер катлылык өстенә беренче кар төсендәге хисләргә корым яуды. Кала урамасыман ул хәзер ала-кыла. Күкрәктә гаҗәеп саф, якты сирпеп торучы ниндидер күзәнәкләр үлде. Җанымның иң нечкә хисле күзәнәкләре мәңгелеккә яңармас өчен юкка чыкты. Бүтән алар кабатланмас, яңармас, чөнки бит син минем соңгы тукталышым, соңгы җырым. Ләкин тукталышның исеме юк, ә җырның йыртыгы бар. Өстәл өстендә йөзем шәрабы, төнге ут, шәм рәвешле лампалар. Алар мисалында янган апельсиннар, алардан 1000 мәртәбә яктырак күкрәкләр. Шуларның барысын бергә җыйган музыка, электр гитарасы тавышы. Кичке караңгы дөньяда кемдер кемнедер эзли, кемдер кемнедер таба, кемдер кемнедер югалта, кемдер кайдадыр сагына, кемдер нәрсәгәдер өметләнә, кемдер кайдадыр өметен җуя, кемдер... Юк, кемдер түгел, без үзебез. Үзебез моңаябыз. Узган бәхетләрнең азагын тыеп, бүгенгесенең чиген күреп, киләчәк билгесезлегеннән ах итәбез. Иртәгә ни көтәбезне? Ә поезд ашыга. Ник ашыга ул? Аңа кайда да барыбер түгелмени? Күзләргә яшь килә. Башым синең чәч арасына яшеренергә, качарга, күңелем синең рәхәт җилкәңне сулап ял алырга тырыша. Ә синең баш минем күкрәктә. Күз яшьләреңдә күкрәгемә, йөрәгемә тама. Электронның җанны айкыган тавышы белән берләшеп, күз яшьләрең, сүзләрең җаныма тула. Чиләккә яңгыр җыелгандагы шикелле тулып түгелергә тора. Ә үзем сине юаткан булам. Киләчәк көннәргә ышандырырга азапланам. Дөньяда яхшы кешеләр күп ул. Менә яңа эшкә күчәрсең, яңа кешеләр белән танышырсың, яңа мәхәббәт табарсың. Әмма үзең күбрәк ышандырасың. Мин әйбәт кешеләр беткәндер дип тә уйламыйм. Үземне яраттыра алмам дип тә курыкмыйм. Бөтен куркуым шул. Бүтән булай ярата алмам мин. Бөтен ярату сәләте янып беткәндер дип куркам. Җанга ниндидер салкын тынычлык үрмәләвен инде хәзер үк сизгән төсле булам. Әгәр чынлап та шулай булып чыкса, гомер буе хатирәләр белән генә яшәргә кала. Бу уй үзе үк бөтен тәнне калтырата. Яшәү дәвам итә икән, мәхәббәт тә дәвам итә. Мин бит хәзер синең кебек кеше эзләрмен. Ә ул син, үзең генә, син берәү. Икенчесен каян табыйм? Өстәлдә шарапсыз буш шешә һәм татлы җимешеннән аерылган әфлисун кабыклары. Урамда караңгы. Ямансу вокзал. Ары табан мин үзем генә китергә тиеш. Вагон ишеге төбендә хушлашабыз. Чак кына китми тор, чак кына. Тагын чак кына. Башың ягым астында калтырый. Кулларыбыз аркалардан кысыша,
иреннәр бер-берсен эзләп таба. Ләкин бу инде бәхетнең соңгы тиберченүе. Аннан соң яшьлек үзләреңне, битләреңне сыйпыйм да кузгалам. Вагонда үз урынымны табам. Ә син каршымда, тәрәзә янында басып торасың. Күзләрең сөртелгән, озакламый бөтенләй кибәр. Ләкин карашың, бу караш минем хәтердә мәңгегә калыр өчен, шулай яратып та, китмәскә ялварып та, язмышка буйсынып, һәм буйсынырга теләмичә дә газапланадыр. Безнең уйларны сизгән поезд гадәтидән озаграк кузгалмый тора. Аякларың талгандыр инде. Ишарәләп китәргә кушам. Ә синең хәрәкәтләр кискен. Юк. Күңелдәге сурәтең тирәнрәк уелсын өчен юри шулай тордыңмы? Шушы сорауны тыйыпмы, елмаеп куйдың? Кузгалдык. Син инде артка шуасың. Кул булгыйсың. Мин дә. Ераклашкач, ике кулыңны алгарак сузасың да нәрсәдер әйтәсең. Китмә дип ялварасың бугай. Шул рәвешчә басып калдың хәтеремдә. Гомергә, мәңгегә онытылмас өчен калдың. Хәтердә кичке вокзал. Күңелемдә син. Ике кулыңны сузып, кемгәдер нәрсә хакындадыр ялварып басып торасың. Тик шунысын гына ачык айыра алмыйм. Үзебезнең каладамы син? Әллә бүтән шәһәрдәме? Төштәме, әллә өндәме? Вокзалларнымы? Кем беләндер үземнеме мин һаман бутыйм бугай. Кичке караңгыда син мине каршыларгамы? Әллә кемнедер алып киткән поездның соңгы вагоннарынмы карап калыр өчен ашыгасың? Кичке караңгыда, утлар яктылыгында. Синең арттан кичке караңгылык төсле кара сакал ияреп бара. Калмый. Үзем хакында уйламыйм. Юк. Синең киләчәгеңне уйлыйм мин. Ни булыр? Алда нәрсә көтә? Дөньяда һаман шушылай кичке вокзалдагы төсле каңгырып йөрмәссең бит. Йөрәк җавап таба белмәүдән сулкылдый. Кара сакал. Аны нишләтергә? Хушлашканнан соң беренче 3 көн. Өстәлемдә синең портретың. Син минем кулда. Сагышлы караш. Портретыңа карамаган чакта да барыбер елмаясың. Моңаясың, елыйсың. Битләремдә кулларың җылысы. Иреннәремдә синең иреннәрең тәме. Дөньядагы барлык татлы әйберләр алар каршында көчләрен җуя. 4-нче, 5-нче, 6-нчы көннәр портретың конверт эченә керде. Конверт тумбочкада. Сагынган сайын аны конверттан алам да озак текәлеп торам. Бигрәк тә кич, йоклар алдыннан карап ятам. Ә күңелгә күләгәләр үрмәли. Ничек килеп чыктысың әле? Бәхет каплап торган вак бүҗәкләр кыштырдаша башлый, үрмәлиләр. Кырыкмаса кырык аяклары белән җанда тормышалар. Күбәйгәннән күбәя баралар. Ничек булдысың әле? Ничек? Динле кеше Аллага бары тик ышана. Аны тикшерми. Тикшерә башласаң, аның барлыгына ышаныч кими. Ә мин тикшерәм. Тере күзәнәкләр тикшерү гадәте мине диннән яздыра. Син, минем Аллам, акрын юкка чыгасың. Хатирәләрең белән кушылып бүлмәгә Pink Floyd музыкасы тула. Тавышлар, стереоэффектлар. Колак моңарча ишетмәгәнчә, күнегелмәгәнчә өр-яңа. Колакның ишетү киңлеге арта. Бу тавышлар әле яшьләр арасында гына таралган. Олылар дөньясына уза алмый әле ул. Һаман көрәшә, мәйдан даулый, кычкыра. Шартлы шелтәләр, тыю мәгънәсенә ирешкән сызыклар кеше хисләренә ихтирам арткан сайын ватыла, кими, бетә тора. Әле кайчан гына синең кебек чибәр кыз үзенең гүзәллеген битен каплаган пәрәнҗә яулыкны ачып ташлар өчен ачыргаланып керешкән. Ә синең территория мәгълүм чырлар белән чагыштырсаң, чамасыз киң. Әмма син шуңа да риза түгел. Яңа иркенлекләр даулыйсың. Белмим. Яшәү мәйданнарын, кешелек дәрәҗәсен рәнҗитү исәбенә киңәйтү үзен аклый микән?
һич югы, бәхәследер бу. Сафлык белән ирек мәңге бәхәсләшер, мәңге килешә алмас. Синең яшәү рәвешең гөлчәчәк мине мыскыл итә. Мин аларга күнегә алмаячакмын. Моңа кадәр булганнарын шикне таптап чыккан өчен җәза рәвешендә кабул иттем. Башкасына көчем җитмәячәк. Хәтереңдәме? Бераз элегрәк син, әгәр мин башта ук сине очраткан булсам, узганнарым белән дә яхшы кеше булыр идем, дигән идең. Мин шуңа ышанып яшәдем. Тик кызганыч, син ышанычлы, тотрыклы юлдаш була алмадың. Бәлки үзенчә хаклыдырсың. Шулай да мин үземчә генә яши алам. Үзгәрә алмыйм. Мин элекеге түгел. Синең белән очраша башлагач, мин бөтенләй бүтән, үзең дә сизәсеңдер дисеңме? Бәлки сине үзгәртергә тырышу үзе җинаяттыр. Дәвамлы тотрыксызлык үзенә күрә бер тотрыклылык бит. Мәхәббәт хакында сайрамый дип, яшәү биләмәсен киңәйтү өчен генә сайрый дип, сандугачны сайраудан тыярга кем дә уйламый лабаса. Әдәм баласының дөньяны күбрәк белергә омтылышын ничек тыясың? Телескоплар галәмгә һаман тирәнрәк үтеп, кешенең күрешен үткенәйтә, киңәйтә, озайта, аларны тыю дөресме? Төнге күкнең, галәмнең, табигатьнең караңгы почмакларына прожектор сыман көч, акыл һәм күз карашы һаман ераграк үтеп керә. Яктылык көлтәләрен кулга җыйнап упкынга ыргытыйкмы? Кеше тойгылары үзе өчен яңа киңлекләр даулый икән, шуның барлык омтылыш хәрәкәтләрен әхлаксызлык дип бәяли килекме? Юк, булган җәзаны тыныч кына кабул иткәнсең икән, мин моны икенчерәк сифаттагы батырлык дип исәплим. Үзем ахрысы көчсезрәк булып чыктым. Син мине шушы авыр көннәрдә бер үземне калдырасың да, шуның өчен гафу үтенеп, вөҗданыңны тынычландырасың. Молодец, рәхмәт дисеңме? Мин сине ялгыз калдырырга җыенганым юк. Логикаң сизелми. Мин синең дустың булып калам. Мәхәббәтнең бүтәнен тап. Анда бәлки ничек теләсәң, шулай булыр. Эх, жүләр син. Жүләр син. Карап карыйк, сыныйк. Бәлки алай ук тиле дә түгелмендер. Эксперимент бәхәстә иң оста арбитр. Без хәзер синең белән очрашырга тиеш түгел. Репутация өр-яңа. Ныклы, шиксез. Булдымы? Ножар. Шалтыратмыйсың да үзеңдә күренмисең. Күңелгә салкын үрмәли. Җыйналып, бөтен сүзләрне, тойгыларны туңдыра. Түзә алмыйча, сүзсез генә ыңгырашам. Син инде ишетмисең. Син мине тиз онытырсың. Мин дә онытырмын. Бу шаулы шәһәребезне мәңгелек кайра. Коточкыч, күз яшьләре, алар да күңелдәге әрнеткеч бызны эретә алмый. Җан сызлый. Бүтәнчә түзә алмыйм. Яратам сине. Мин елыйм. Ләкин ишетмисең, күрмисең. Миңа бер кайда да урын юк. Нишлим мин хәзер? Кая барыйм? Шушы зур шаулы шәһәрдә нишләп мин ялгыз? Тик син генә мине коткара аласың. Коткар. Ташлама мине. Синсез яши алмыйм мин. Хат та яза алмыйм. Күз яшьләре ирек бирми. Булай булуга мин ышанмыйм. Бөтенесе шулай тиз үтте дәмени. Бәхетсез якта айлар белән хушлаштык та нинди хәерсез бушлыкка килеп кирдек соң. Бер-бер көне шушы хәтле авыр, озын булгач, мин бу елны, бу озын гомерне ничек кичеп чыга алырмын? Булдыра, түзә алмам. Куркыныч көннәр. Уйларым шундый таркау. Гаҗәпләнмә. Күз яшьләре аша карыйм.
Актык сүзләрем минем хакта. Мәхәббәтемнең бәхетле мизгелләре һәм олы кайгым турында истәлек булып калсын. Күңел шуны тели. Син инде күрергә теләсәң дә, мине бүтән күрә алмассың. Шунлыктан бөтенесен ачыктан-ачык әйтәм. Сүзем шул, ахрысы безнең балабыз булыр. Мин аны ир бала булыр дип юрыйм. Шулай булсын дим. Ул булачак. Чөнки моннан алда безнең өчен искиткеч матур ай булды бит. Ул да шундый ук матур, сокландыргыч булыр. Ләкин син аны бер кайчан да күрмәячәксең. Бер кайчан аның хакында ишетмәссең дә. Шундый вәгъдә бирәм. Мин синең тормышыңнан бик ерак китәчәкмен. Шәһәрдән генә түгел. Сиңа нәрсә өчендер? Дөресрәге үзең өчен куркырга, газап чигергә туры килмәс. Син бит үз эшең, дөресрәге үз тынычлыгың өчен һәр вакыт калтырап яшәдең. Синең иминлегең өчен мин үземне курбан итәм. Һәм шул җитәрлек дип беләм. Элегрәк сүзләремне уйлап әйтергә тырыша идем. Ә хәзер булай эшләргә туры килми. Бөтенесе шул кадәр күп җыйналды. Хәтта кайсына тотынырга белмим. Исеңдәме? Безне әле мәхәббәтебез башланган чакта ук аера язган. Искә алырга да курыккан бер көн хакында мин сиңа сөйләгән идем. Бүген дөресен әйтәм. Чөнки хәзер ни уйласаң да барыбер. Мин бит сине шул чакта ук ярата идем. Ләкин ул вакытта моңа үзем ышанып бетми идем. Ышангач, бу минем өчен әллә нинди тетрәндергеч хәл булды. Теге көнне бармадым дип, баш тарта башласам да, шулай да мин вокзалда барыбер булдым бит. Ләкин поезд инде кузгалып киткәч, мин тик соңгы вагоннарны гына күреп калдым. Һәм бу хәлне яхшы галәмәткә юрадым. Чөнки күңел шундый тыныч иде. Күңелдә син идең. Моңарчы бит мин аның хакында. Үзем өчен күптән чит булган алама кеше хакында уйлаудан котыла алмый йөрдем. Котылырга синең яратуың ярдәм итте. Мин синең белән моңарчы һич кайчан булмаганча бәхетле булдым. Син мине үпкән чакта, хуштан язардай булып иреннәреңне эзләдем. Күзләреңне, кашларыңны сыйпадым. Мондый якынлыкны, мондый бәхетне үз гомеремдә беренче татуым иде. Башка бүтән булай булмаста. Йөрәк урыныннан куба да каядыр төшеп китә. Һәм чынлап та бу кабатланмас микәнни? Гүя син мине чынлап та, ишетеп, тыңлап торасың. Шул кадәр ашыгам. Сүзләр шул чаклы күп җыйналган. Кайсында булса, әйтми калырмын дип куркам. Барысын әйтеп өлгерә алмам да ахрысы. Ләкин син мине барыбер ишетерсең, аңларсың. Моңа хәтле аңлый идең бит. Шулай да кызганыч. Аерылышуыбыз шул чаклы мәгънәсез, кечкенә нәрсәләр аркасында. Ләкин тегеләйме, булаймы, бу хәл барыбер килеп чыгарга тиеш иде шул. Бер-ике көннән соң мин каядыр китәм. Кая икәнен әлегә белмим. Ләкин ничек булса да еракка китәрмен дип уйлыйм. Нәрсәгә булса да өмет калмасын өчен. Югыйсә бит без бергә үк була алырбыз дигән нәрсәгә һәр вакыт өмет саклап яшәдем. Өметне үтерү шул кадәр авыр, шул кадәр. Иртәгә мөгаен миңа шалтыратасың килер. Ләкин син моны эшләмәячәксең. Телефон шалтырамаса, икебез өчен дә хәерлерәк булачак. Мин моны беләм. Синең дә минем белән хушлашуыңны беләм. Дөрес эшлисең. Ләкин сиңа барыбер искә төшерергә, чөнки менә шушы җырны ишетергә туры киләчәк. Күңел тынды, дөнья буш калды. Ташланды гый, җимерек өй сыман. Йөрәк бирешә, әче төтендәй. Каплый күкне сагыш һәм томан. Сукмагымны ник син югалттың? Шушы беркү караңгылыкта. Ябышып мин сынган ботакка, нишләп карыйм син киткән якка?
Бу җыр минем барып чыкмаган тормышыма бик охшаш. Хәтергә ул шуңа күрә килгәндер дә. Хәзер хушлашам бугай. Соңгы тапкыр синең иреннәреңә кагыласым. Күкрәгеңә сыйынасым һәм шулай ыеп, югалып каласым. Кулларың җылысын. Кычагың кайнарлыгын соңгы тапкыр тоясым килгән иде. Бу теләгем коточкыч көчле иде. Әйтә алмыйм әле. Мин синнән башка яши алырмын микән? Ләкин тырышып карыйм. Шул кадәр йөрәк сызлый. Аңлата торган түгел. Нишләп булай килеп чыкты соң әле? Моннан берничә көн генә элек бөтенесе әйбәт иде ләбаса. Миңа инде безнең буласы улыбыз хакына гына яшисе кала. Аны харап итмәскә тырышырмын. Сиңа булган бөтен сөюемне аңа бирермен. Аны яратырмын. Сау бул, сине үбәм. Яратам, хуш. Абба, соңгы 2-3 көндә үзгәреш килеп чыкты. 2-3 көнлек уйлаганнарым коточкыч төш сыман тоела. Әмма төш шул гына. Безнең балабыз булу өмете акланмады. Ләкин белмим, аклана калса мин мондый җаваплылыкны үзем генә күтәрә алыр идем микән? Синең өчен, аның өчен һәм үзем өчен дә булган җаваплылыкны минем көчсез гәүдәм күтәрә алыр идеме? Һич башыма сыймый. Бүген урамда кайтып баруыңны күргәч, һәм син исәнләшкән кебек булгач та, күңел хәлсезлеге үтмәде. Апатия, ешайып киткән аңлашылмаучанлыклар безне барыбер аерылышуга якынайткан икән. Гаризага бүген виза салдылар. Обходной кәгазьгә дә куллар куйдырып бетергәч, шул килеш саубулашмакчы идем, тик гыйльми секретарь монысын килештермәде. Бүлмәдәшләр җыелып, чәй булса да эчик инде дигәч, мин буфетка төшеп конфет, печенье кебек ризыклар алып мендем. Чәй кайнады, зур бүлмәдәге бер өстәлдә 5 кеше җыйналдык. Яңа урында миңа уңыш, бәхет теләүләр әлбәттә булды, ләкин гаҗәпкә каршы минем хакта сөйләүгә караганда, күбрәк синең турыда сөйләделәр. Минем өчен шатлыкка сәбәпләр күп түгел, кыяфәт чырай да шуңа тәңгәл килгәндер. Аларга кушылып сөйләшә көлә алмый интеккәндә, телефон шалтырады да үземнең якка бәрелә сугыла чаптым. Ялгышмадым. Син идең. Булай хәлләремне генә сораштың. Очрашулар хакында да юк. Әмма күңел күтәрелергә, тавышыңны ишетү җитә калды. Булар ягына тыела алмыйча елмаеп чыккач, кинәт үзгәреш аларга сәер тыелды ахрысы. Аңлашыла, дип куйды Суфия апа. Һәм сүз тагын сиңа күчте. Гыйльми секретарь шунда нинди әйбәт кызны харап итте дип куйган иде, мин сискәнеп киттем. Ничек харап итте? Ну, эштән китүең, аның аркасында бит. Бәлки шулай хәерлерәктер. Сиңа заводта бәлки мөстәкыйль эш бирерләр. Сәләтең ныклап ачылырлык. Мин ышанам, син анда тиз өйрәнерсең. Кабат кайтасың килсә, пожалуйста, тилелекләреңне онытсаң, бу эшләреңнән арынсаң, иртәгә үк сине каршыларга әзербез. Рәхмәт. Сезнең кебек үк саф булмаячакмын. Эштән киткән кешегә һич тә охшамагансың, шул кадәр бойкая, дип куя Сәлимә апа. Чәй тәмле, чөнки аңа синең хактагы уй кушылган. Секретарь абый сүзләре дә аның татлылыгын киметерлек түгел. Анда үзеңнең аббаңа әйт. Сине югалтуыбызны кичерсеннәр дисә, бәхилләшергә бер шешә коньяк белән керсен. Юк, бу югалтуга бер генә шешә җитми. Бер әрҗә кирәк булачак, дип көлде безнең белән эшләүче икенче бер кеше. Сезне алкоголик ясатыр хәлем юк. Көтмәгез. Бер сүз дә әйтмим, дип көлдем. Шушында юк-бар белән күпмедер гомерне калдырып киттем. Алдагысы, хәтта иртәге көннең нинди буласы ук билгесез. Башта һаман бер уй. Ни өчен? Ни өчен? Үзем әле елмаям. Кадерле кешем, Абба,
Теләкләреңә, тәкъдимнәреңә, аларның чынлыгына күңелем белән ышанып җитмәсәм дә, дөньяга, тормышка күз йомарга тырышмыйм мин. Күзгә чалынучы кешеләр дә булгаламый түгел шикелле. Очрашмый башлагач килгән беренче бәйрәмдә, туганнарыма кунакка баргач, алар кайсысы беләндер танышалар дип өметләнеп ахрысы, кичәгә шактый гына егетләр чакырганнар иде. Пианинода уйнадым. Зал бетереп, тыелгысыз шигән биюен биедем. Барлык күзләрнең үземә текәлгәнен тойдым. Танцыга чакыручыларга карышмыйча гына чыга тордым. Тик күзләрем берсенә дә без уйлаган мәгънәдә карый алмадылар. Танцы вакытындагы якынлашу да күңелгә тия. Теге коньяк исе сыманрак. Тулай торагыбызда үзгәреш. Осия исемле дус кызым кияүгә чыкты. Яңа Кузнецк шәһәреннән кайткан шахтер егет белән танышып, бер атна эчендә ЗАГСка гариза илттеләр дә, вакыт җитмәү аркасында блат буенча язылышып та кайттылар. 24 яшендә егетнең чәче кыелган. Тосмалы автомобильләр күренгәч, йөрәгем дертләп китә торган кеше, иң якын дустым бәхетеннән көнләшә алмадым. Туйда тагын биедек, җырладык, күлдек, ләкин истә һаман син. Соңыннан әйтүләренчә, шунда миңа бер егет игътибар иткән икән. Осияне озатырга аэропортка баруымны белгәч, ул да килгән һәм Осия, чиратта син хәзер, кара аны дигәч, яныма шушы егетне дәшеп китерде. Танышыгыз әле, я? Көлгән була Осия, шаярган була. Мин аның шаянлыгына иярәм дә, танышуга кул сузган кебек итеп, Осия кулындагы чәчәкне сыйпыйм. Егетнең кулы һавада асылынып кала. Егетнең исеме Ришат иде. Күңелем аңа төшмәсә дә, миннән бизгәнең өчен җәза булмасмы, котыртмасмы дип, ул егетне кумадым. Егетнең сиңа бөтенләй охшамаган булуы да аралашуның өзелмәвенә сәбәп булды. Ул әлеге дә баягы әрсезләр нәселеннән. Мәхәббәтен дә шулайрак игълан итте. Мине күргәч, читкә борыласың килмиме? Әйбәт, димәк без бергә була алабыз. Сиңа да вакыт, миңа да. Союз? Тәкъдиме сорау хәлендә калган килештә өмет җуймады. Синең нинди карашта икәнеңне сорашып белгәч исә, бигрәк тә еш күренә башлады. Хәтта үзең белән дә танышып өлгергән икән. Троллейбуста Ришат миңа артык йылышканга түзә алмыйча, имеш җыяу барсак, сөйләшү уңайрак, әйбәт сылтау, беренче тукталышта ук төштек. Синең белән без генә белгән тын урамнан киттек. Киң, тыныч урамнан. Янымнан баручыны син дип, онытылып кайчак чит кешегә йылышканым өчен ялып куя идем. Синең белән минем өчен генә салынган трассаның уртасына җитәрәк, таныш Макмай килеп чыкты. Аның туп-туры безгә килүеннән сагайып, Ришат туктап калган иде, мин аны җитәкләдем. Хәтта курыкма дип куйдым. Егет кеше, хәзер каушап кара. Эт минем өскә аякларын ук күтәргәч, Ришатны күреп, илемсез ырлап куйды. Менә шунда Ришат егет булып кала алмады. Барыбер кинәт читкә тайпылды. Бу очракка нинди бәя бирергә белмичә, һаман аптыраудамын. Бер уйласаң, егет куркаклыгы кыз кешене рәнҗитә. Икенчедән, аны якларлык сәбәп бар. Этнең безгә яләшкән, инде танышу икәнен ул белми бит. Макмай артыннан йөгерешеп килгән малайлар да аптырап калдылар. Ришатка гаҗәпләнеп, танырга тырышып карадылар, һәм аның син булмавын минем сиңа хыянәтем дип кабул иттеләр дә, усаллаша китеп бардылар. Икенче юлы без аларга ярусны өстерәбез. Хи-хи-хи. Фас ярус, фас. Эт аптырап тора. Ләкин кая, кемгә фас икәнен аңламый. Һәм малайлар да хәзергә аны конкретлаштырмыйча ары йөгерәләр. Алар киткәннән соң, бүтән беркем дә очрамаячагын тоеп, син мине күтәреп ала торган идең. Хәзер дә ахрысы шуны көтәм. Ришат моны башына да китерми.
Әйтә алмыйм. Әгәр ул мине күтәреп китсә, аны син дип кабул итәр һәм карышмас идем микән? Аннан соң инде эшнең ничек буласы томанлы. Үзең гаепле, абба дустым, үзең. Үкенерсең, соң булыр. Үзебезнең урамга чыгар алдыннан сиңа беренче көннән үк таныш булган караңгырак почмакта тукталдык. Синең кебек булмаса да, Ришат та чак кына кочаклау галәмәте сиздергән иде, шуннан да файдаланып, ярамый, минем монда егетем тора. Күрсә, сугышырга керешәчәк дидем. Егетең? Нинди егет? Менә инде, үзеңә хәтле беркем белән дә таныш булмагандыр дип уйлыйсыңмы? Юк синең бүтән. Абба гына бар. Ножар? Без бит аның белән булай гына дус. Ул просто минем киңәшчем. Моңа ышаныр өчен круглый идиот булырга кирәк. Ни сөйлисең син, Ришат? Безнең арада бары тик тойгылар гына бит. Бүтән берни юк. Монысына ышанам. Ул артык тәрбияле кеше. Герметичный. Бәхетсезлеге дә шунда. Ул сиңа бәхетсез сыман тойылдымыни? Күзләре соң. Яшь атылып чыгарга тора баса. Җайсыз хәл. Ришаттан нәрсәне дә булса яшерү кыен ахрысы. Ну, син мине вряд ли ярата алырсың. Монысы да каты күренә диде ул. Менә сына инде алайса сәләтеңне. Мин дә синең эздән турыга киттем бит, Ножар. Хәерле булсын. Түзмәсә китсен дигән котыласым килү теләге көч бирде микән? Тиз арада капланып төшмәүнең тылсымлы нәрсә икәне дә беренче кат шунда сизелде. Беренче кыенлыклар егетне куркытмады гына түгел, аны үчектерде булса кирәк. Чөнки ул минем янга килүдән туктамады. Ә син исә күзгә бөтенләй күренмәс булдың. Әйе, моннан соң тыныч яшәрсең, рәхәтләнеп эшләрсең. Үзеңнең иң олы мәхәббәтеңнән, үле һәм тере күзәнәкләрдән, яшәү сереннән сине беркем дә аермас хәзер. Сиңа үч итеп, теге чакта икәүләп сайлаган маршрут буенча Ришат белән атлауда дәвам итәбез. Бер көнне хәтта синең белән икебез генә белгән кафега кердек. Киемне алып торучы апа да, официантка да, гаҗәпләнеп, хәтта рәнҗеп карадылар. Бу карашлардан мин үземне карак итеп тойдым. Уялдым, кызардым. Мондый да буталчык хәлдә калганымны хәтерләмим. Син мине утка салдың, абба. Инде күңелемә су сип. Әхсән Баянов. Аргы яр. Бөтенесе хәерлегә булыр, Гөлчәчәк. Кайбер галәмәтләр инде шул хакта сөйли. Моңарчы минем янга еш керә идең. Хәзер сирәкләдең. Моңарчы миңа көненә 5 тапкыр шалтыратып, бергә эшләгән иптәшләремнең сукрануына сәбәпче була идең. Һич маза бирмәде бу сиңа диләр иде. Хәзер атнасына бер шалтыратасың. Анда да озак сөйләшүләр кабатланмый. Эшләгән җиреңнән сөйләшкәндә кем аркасындадыр кычкырып көлүләрең ишетелә. Син бит кәеф кешесе. Язгы көн. Кояшың, күкрәвең, яңгырларың мул була да тиз алмашына. Тыныч җәй ерак түгелдер инде. Ул Ришат белән икегезгә атап килер. Минем өчен килмәс. Шулай да сезнең белән гомерлеккә саубулаштым дип йөргән көннәрнең берсендә
Ришат минем янга килгән иде. Юк кына бәхәстә җиңелеп, 3 шешә йөзем шәрабы оттырды да, мине ресторанга чакырды. Мин вәгъдә бирсәм дә, көнен оныткан булып чыктым. Лабораторияда артыграк маугып, агудан исән калган күгәрчен бавыры күзәнәкләрен карап утыра идем. Яныма Фәнүзә килеп, анда сине сорыйлар диде. Кайда? Коридорда. Үзләре керергә кыенсына. Шит кешеләрнең монда кереп йөрүләре мөмкин кадәр тыелган нәрсә. Берәрсе аларга шулай иткәндер. Коридорга үзем чыктым. Карасам син, яныңда Тәнзилә атлы кыз белән Ришат. Нәрсә? Бик әйбәт дип чынлап шатланам. Менә ачкыч, минем кабинетта бераз сөйләшеп утырыгыз. Кара сакал әйткәндәй, кич сезнеке. Син тагын үпкәләп иреннәреңне бүлтәйтәсең. Пробиркаларны тиешле язулар белән урнаштыргач, өстәлләрне җыештырып, центрифуганы ычкындырдым да, буларның бөтенесе күп дигәндә 10-15 минут вакыт алгандыр. Фәнүзәнең сәер карашын абайлап, туктап калдым. Ул нәрсәдер әйтергә җыена иде шикелле. Соңгы көннәрдә безнең аралар җылына төште. Сәбәпнең башы авылдан килгән хат иде. Өйдән үзе китергән конвертны кулыма тоттырды да, нәрсә язганнар дигәнрәк сорау белән тукталып калды Фәнүзә. Хәбәр күңелле иде. Җәй көне кайтып сөйләшүләремнең кайтавазы буларак, безнең районда Үли елганы, тымызыкны терелтү өчен яшьләр махсус комиссия оештырганнар. Дулкынланып хатны Фәнүзәгә суздым. Укып чыккач, аның да күзләре балкып китте. Котлыйм. Молодец. Рәхмәт. Булай булгач, өмет тә терелә түгелмесең? Көрәшне өр-яңадан башлыйбыз, шулай бит? Уянып киткәндәй булдым. Димәк, ул безнең эшне гел уртак дип исәпләгән. Хәзер дә көрәшнең дәвам итәчәген тоя һәм минем янда булырга әзер. Димәк, теге вакытта хыянат булмаган һәм мин кайбер нәтиҗәләрне дөрес ясамаган булып чыганмы? Беркемнән курыкмыйча, үзенең яшьлеге белән бәхәскә керүе. Элекке мәхәббәт белән ара өзү өчен генә кирәк булган түгелмесең? Чынлап та, хәзер вәкил белән бернинди мөнәсәбәт, хәбәрләшү юк лабаса. Ярты ел аерым яшәп, кемгә дә булса елмаю кадәресе дә сизелмәде. Киресенчә тагын да катгыйлаша төште. Эш мәнфәгатьләре беткәч, элек мөдир булган гыйльми секретарь белән хәтта сөйләшми үк башлады. Кайда соң монда хыянат? Тәрәзәгә таш аткан малайлар минем иң ышанычлы дусларым. Без ашыктык. Без ялгыштык бугай лабаса. Фәнүзә синең белән аралашуымны белеп, күреп торды. Мин дә үзем теләгәнне дөнья яктысында курыкмыйча эшләдем. Фәнүзәнең рәнҗүләре чырайына сары булып куелса да, юк. Ул үпкә сиздерергә мөмкин дип тапмады. Башта моны яратмау галәмәте дисәм, хәзер икенче уй. Минем киңәйгән территориям шулай законлы төскә керде. Аны хатыным таныды. Фәнүзә күзләреннән менә шушындый фикерләр укыдым. Шулай да инде вәгъдә бирелгән һәм мине көтәләр. Иртәгә хәтле хушлашып, югарыга кабинетка менеп киттем. Яңа хәлдә үземне ничек тотармын? Анда син Гөлчәчәк. Хәтәр экспериментка тотындык. Күзәнәкләрнең агулымы түгелме икәнен тикшерү генә түгел бу. Хисләр агулымы түгелме? Менә нәрсәне белергә туры киләчәк. Моны тикшерү өчен төгәл приборлар хакында сүз йөрмәстән, аларның бөтенләй юклыгын әйтергә туры килә. Башка махсус белгечләрне әйтмим, үземне генә күздә тотам әлбәттә. Түрә булып өстәл артында утырырга тиеш тапмыйча, дивар буйлата тезелгән урындыкларның берсенә син утырган якка, арада бер-ике урындык калдырып урнаштым. Каршыда Тәнзилә белән Ришат. Ничек хәлләр дип сораштырган буласың? Ничек яшәп ятасың? Молодец, Гөлчәчәк.
Валлахи, син миңа караганда 1000 кабат зирәгрәк. Нишләп соң син ни барысы кече гыйльми сотрудник? Монда ниндидер хаксызлык бар билгеле. Рәхмәт, безнең берки. Сездә ниләр дигән булам? Безнең дә булай тәртип. Ә сезнең Ришат? Егет тыныч кына. Зыянсыз дип куя. Бу егет миңа инде шактый таныш. Горбунов берләшмәсендә эшли. КАИ бетергән. Тумышы авылныкы да, шәһәрнеке үк тә түгел. Бар җәһәттән Гөлчәчәк сиңа бик туры килә. Тәрбия, уку, биография, яшәү кагыйдәләре, дискотекалар, шараплы кичәләр, очрашу һәм ташлашулар һәм башкалар. Шулай 30 елы тулганны сизми дә калган. Хәзер өйләнергә йөри. Күрәсең ич Гөлчәчәк, рәхим ит. Тышкы кыяфәте белән дә шулай. Гөнаһсыз караш, тыныч, кара күзләр. Мишәр егете дә димәссең. Тик телегенә үзен бераз фаш итә. Авазлар әдәби түгел. Теләк булса әдәпкә, шул җөмләдән тел әдәбенә дә ирәнә торырсыз. Яшәү дигәннән менә мин үзем дә шушы көнгәчә яши белмәүчеләрнең иң беренче категориясеннән булып калам бит. Ярый әле исән йөрим. Бер хәйләсез яшәп, ничек шушы көнгә килеп җиттең дип син гәрчә гаҗәпләнсәң дә. Сент-Экзюпериның бәләкәй принцы гел турыга барсаң, ерак китә алмассың дип кисәтүгә дә карамастан, сукмагымны үзгәртә алганым юк. Соңгы вакытта көннәремә ялган катнаша башлаганга күрә генә килде бу хәерсез әңгәмәләр. Бүген дәвам иткән комедияның авторы мин бугай. Безнең арада гомумән һич тә роман түгел, фельетон килеп чыкты. Сүз эшләрнең ничек барышыннан буш вакытның ничек узуына күчә. Ришатныкы безнекегә караганда байрак төсле. Институт кичәләреннән аерылып бетмәгән, завод тормышына да ияләшеп өлгергән. Шул ук вакытта Гөлчәчәк ул синең принцип белән. Хочу растратить себя всего, без остатка дип яшәгән кешеләрнең берсе. Менә ичмасам, тапкансың үз ишеңне. Бергезгә дә үпкәләр урын булмаячак. Шуның нәкъ үзен раслап, мин сезне базарга чакыра алам, ди Ришат. Базарга? Онысы ни? Егет көлеп куя. Мәхәббәт базары. Мин тагын шаярырга җай эзлим. Кызык, я, анда күпме тора мәхәббәт? Бәясе бик түбән түгелме? Киресенчә бик биек, ни өчендер югары түгел. Дефицит, надо сказать. Анда да блат. Пожалуй. Ну, алай да булмасын. Ну, чын хисләр хәзер аерым бер элитага гына хас. Без алайса шул элитага керәбез инде, Гөлчәчәк, син ничек карыйсың? Базарның үзен күреп карамыйча әйтү кыен бит дисең син. Шаян сүзгә катнашып. Без аны карыйбыз, әлбәттә барабыз, чакыра бит Ришат. Чакырам. Беренче базарга ук. Башта белешергә туры килер, кайчан булырын. Шушы минутта мин ни өчендер Ришатны да сакаллы, кара сакаллы итеп күрдем. Сакал аңа килешәчәк. Тора бара әгәр дә мәгәр Гөлчәчәк белән дуслаша калса, әлбәттә сакал йөртә башлаячак ул. Ә миннән булмады. Ришатның холкы моңа рөхсәт итәр шикелле. Ярый килештек, туганнар, базарга без барабыз. Ә хәзер Ришат тыйнак булмаган бер сорау. Сезнең сакал үстереп караганыгыз бармы? Гафу итегез, монда, как сказать, сакалның ни катнашы бар? Каушап калырга ярамый. Югыйсә, шаярудан узып, кешене рәнҗитү була. Ихласрак кыланырга тырышып, елмай да дәвам ит Наҗар. Безнең бер танылган галимебез, сакалы мыйыгы булмаса, мин кешене иргә чутламыйм аны ди. Үзегезнең дә сакалыгыз да, мыйыгыгыз да юк ич. Монысы синең сүзләр иде, Гөлчәчәк. Син нәрсә? Миңа каршы сөйләшә башладыңмыни инде? Димәктән, шулай дөресрәктер дә ул. Күчә башла. Үзгәрә башла. Мин димәк, чынук түгелдер инде. Сезнең затка билгелерәк торганысы, дип елмаярга тырышам да Ришатка борылам.
Сакал сезгә килешәчәк. Кара, 7 кара сакал. Гөлчәчәкне гашык итәсегез килсә, тиз арада сакал җибәрергә киңәш итәм сезгә. Бәлки ул булай да гашык булгандыр. Ого, егет, син көткәннән кыюрак бит. Йөрәккә эләккән беренче йодрыктан соң чираем җимерелгәндер мөгаен. Син тиз үк эшне төзәтергә тиеш табып, әйдәгез, тойгыларга бүген кагылмыйк дидең. Күзләрең шактый җитди караганлыктан мин тындым. Егет тә сагаерга мәҗбүр иде шикелле. Сөйләшмичә диярлек, кәгазь, газета актарган булыбрак шактый вакыт уздырдык. Тышта инде караңгы. Бузлы тәрәзә аша ай интегеп карый. Ул да ниндидер күңелсез нәрсә, буталчык хәл сизеп, безне кызгана сыман. Ришат кына тыныч. Өметләре, теләкләре бөтен, йөзе ак. Бүлмәдән чыгышлый кинәт мине тагын алыма хисләр электреп алды. Кая барып чыгарбыз? Барысы да шушы бүлмәдә калсын, иярмәсен иде. Чыктык. Урамда боз кристаллары безнең кәефләр сыман шыгырдап тетелә. Баскан сайын җир сызлый, ыңгыраша, йөрәкләр шыңшуын ишеттермәс өчен табигать юри шулай эшли. Рәхмәт әйтик, ләкин эчтән генә. Ришат ишетә күрмәсен. Һәм оттырган шәрапны түләсен. Сүзләр ресторанда да интегебрәк ялганды. Урыныбыз эстрада төбенә туры килгәнлектән, музыка яңгырый башлагач, нишләрбез дигәнрәк темага, аннары кемдә нинди пластинкалар бар шул хакта, аннары хәтта һава хәлләре хакында әңгәмә кыруга хәтле барып җиттек. Официантка килеп, ашамлыктан тик бер генә нәрсә, гуляш кына булуын ишеткәч, ресторанның фәкыйрлеге хакында зор башланды. Шарапның да кызларга тәкъдим итәрлеге табылмагач, официантка кызлар өчен әйбәт коньяк бар дигән иде, син кытың очып, юк-юк дип кулларыңны бутап куйдың. Башкалар моның мәгънәсен аңламый әлбәттә. Синең Шамил белән булган хәерсез кишеңне алар белмиләр бит. Сез аракыдан да баш тарткач һәм Эретти дигән очсызлы шараптан рәтләрәге табылмагач, нәзберекләнер җай калмады. Кырыла язган кәеф аркасында сүзсезлектән интекмәс өчен, мин үзебезнең башсыз калган елга хакында кыйтга сөйләдем дә, шушы көннәрдә генә авылдан килгән мәгълүм хатны сиңа суздым һәм ялгышмадым. Сызылган шырпы кебек тиз кабынып киттең. Менә шәп, поздравляю, булай булгач, теге аю да терелә инде. Терелә, Гөлчәчәк, терелә. Без аны терелтәбез, шулай бит, икәүләп, бергәләп. Синең кайнарлануыңа гаҗәпсенгән Тәнзилә, менә тиле, үлгән аю тереләмени диде. Аннары әллә миңа, әллә Ришатка ымлады. Шушы бер катлы кызны ничек җитди яратып буладыр? Бәлки, тилелегендәдер аның бөтен зирәклеге дим, сүзне шаянга бару нияте белән. Тик тырышлыгым урынсыз. Чөнки Ришат бу сүзләргә бөтенләй илтифат итмәде. Хәтта сак кына иснәп тә куйды. Нинди мәгънәләр кызыклырак тоелачагын чамалап, көн тәртибен тагы үзгәртергә булдым. Сез, Ришат, безнең янда бердән-бер интеллигент, джинсовый костюмда. Чит илдә еш булырга туры киләме? Ришатның чырае сизелерлек яктырды. Юк, еш түгел. Дуслар еш була. Кирәк булса, табарга мөмкин. Сезгә нәрсә? Велюр, дубленка, джинсы? Сездә бит интеллигент. Шунсыз ярамыйдыр. Әйе шул дип, син, Гөлчәчәк, баягыча ук җанлылык белән Ришатны җөпләргә керештең. Кыяфәтең гади булса, үзеңне дә простой дип уйлыйлар. Мондый киенүчеләр синнән хәтта затлырак сыман тоелалар. Үзләре, аларны каян белсеннәр? Киемнәрен салдырып караучы юк бит. Бәлки, кайчакта бардыр. Астыртын мәгънә кабул ителә, син елмаясың һәм дәвам итәсең. Ну, синең аларга бирелми торган чын байлыгың бар әлбәттә. Талант дигән хәүфле нәрсә. Тик анысын бит сирәк кешеләр генә белә. Белгәне дә күп вакыт күрмәскә тырыша.
Киметмә Гөлчәчәк, минем өстенлегем бүтән нәрсәдә. Чынлап ярата беләсең. Шулмы? Әйе, шулдыр. Ришатка бу бурылыш әлбәттә тагын ошамады. Ул хәтта үртәлүен сиздерә язып, ихлас туйгы, анысы инде анахронизм дип куйды. Кинәт колакларга шау-шу кирип тулды да, күзләребез белән генә йылмаеп, сүзсез калдык. Хушыбызга килә, күнегә төшкәч син миңа, сине танцыга күтәрәбез әле дип куйгач, Тәнзилә кинаяле карап куйды. Ришат игътибар итмәде. Бер мәлне солист, ватык җимерек теле белән инглизчә җырлый башлаган иде, син миңа йылмаеп, тәрҗемә ит әле зинһар, нәрсә хакында җырлый ул дип, минем тел белүем белән мактанганда иттең. Бер нәрсә дә аңламыйм мин әйтәм. Нишләп? Син инглизчә әйбәт сөйләшәсең ич. Бу үзе җырлый белми. Миңа күләгә төшерергә һич риза түгел идең син. Башкаларның безне һәм оркестрны гына тыңлап утыруларын килештермичә, Ришатка тәкъдим ясадым. Бәлки кызларның танцыга талпынуларына күз салырсыз, Ничек уйлыйсыз? Әйе, дип егет сиңа карады. Ярый, турып бастың. Югыйсә, кәефе китәчәк иде. Сез өстәл янына кире кайтканчы, Тәнзилә белән бер сүз әйтешә алмыйча, һәркем үз уен уйлап утырдык. Сездә генә икән тотка. Шул беленде. Һәр хәрәкәтнең башы син бугай. Бөтенебезнең күзе синдә генә. Тик син бераз гына утыргач та, өстәл янында кулларың белән бер дә юктан буталып куйдың да, алдагы бокал салат тарелкасын ауды. Син нәрсә дип борчылды Ришат? Алай гына була инде ул. Зыян юк диде иптәш кызың. Мин, синең хәрәкәтләр бүтән вакытта бик салмак бит. Оркестр аркасында бу дип якладым. Ләкин үтенеп сорыйм. Гел миңа гына карап утырма. Егетең, киләчәк өметең каршыңда. Үпкәли күрмәсен. Тагын оркестр, тагын тиз ритм. Озакламый, тагын кузгалдың да, синең карашка буйсынып, мин дә күтәрелдем. Ләкин тизрәк, иптәш кызыңа якын килдем. Ләкин без чынлыкта бер дә икәү түгел, дүртәүләп танцевать иттек. Үзеннән үзе шулай килеп чыкты. Өстәл янына кабат килү, тостлар һәм оркестр ихтияры буенча залга чыгулар кабатлана һәм ешая барган саен, безнең дә буталулар, йылмаюлар, көлүләр, чуалышулар арта тора. Гомуми настроение мине дә үзенә йәртеп каядыр алып китте. Мин дә көләм, мин дә танцевать итәм. Синең белән бергә ешрак туры килә башлау гына уйны күктән җиргә кире кайтара. Бигрәк тә шунысы хәтердә калган. Акрын танецта бер генә кабат Ришат белән булдың да, аннары тиз танцыда гына аның белән, акрын ритм ишетелдеме, гел минем янга килә башладың. Хәүфле якынлык зиһенне шәрәптән бигрәк чуалта. Музыка белән союздаш булып, мине әллә нинди ашкындыргыч дөньяга очырып китә. Фикер таркала. Бу минутларда тик син генә бар. Кул башымда синең иркә башың. Рәхәт, гомерлек бәхетләргә биргесез, татлы сулышың бар. Калган бөтен нәрсә, Ришат та, иптәш кызың да, ресторан үзе дә юклыкка таба шуыша. Бөтерлә ага. Кайчандыр без белгән дәрья сулары шикелле. Без, алар агышын җиңеп, үзебезне җилкетеп торган күксел томанга, аръякка, аръяктан да арыракка таба йөзәбез. Инде кайдадыр адаштык, үзебез дә юкка чыктык. Хыял белән, бәхет белән, максат белән, һәм икебез бергә кушылып онытылдык. Оркестр гына хәерсез, тукталмаса ни булган? Ник безне биргә ярга? Хәтта аннан да якынрак, менә шушы 4 кыр белән чикләнгән өстәл янына чакыра. 4 ягыда кыйбла булган киңлектән, ник айыра ул безне? Дөрес, син моннан соң Ришат белән дә танцевать иттең, Тәнзилә белән генә чыктың. Ләкин сизәм, бары тик әдәп хакына.
минем фикерне, аяк астына салып таптамас өчен генә чыга идең алар белән. Ә без синең белән булганда, бөтен шартлы нәрсәләр, кыенсыну һәм оялулар, тыю һәм тыелулар, җанны кыса торган чик киртәләр барысы әйтерсең таптала. Барысыннан да югарырак күтәрелеп, күңелләр бернинди мәҗбүриятсез кушыла. Дөньяда бернинди күләгәсез яктылык, кер дигән мәгънәне белмәгән сафлык, бөтенлек тантана итә. Өстәл янына узышлый официантка безнең янга туктала да, сез шул кадәр матур танцевать итәсез дип, миңа комплимент ясый. Гомерен лаборатория киңлегенә сыйдырган кешегә. Һәм үзенчә серле, кинаялы елмая. Бөтен зал сезне күзәтте. Ләкин сез ир белән хатын түгел. Нишләп алай дисез? Бер-берегезне артык көчле яратасыз. Бәхәсләшерлек җай да, көч тә калмаган иде инде. Ришатлар сизмәс диген шуннан соң. Читтән мөгаен яхшырак күренә. Кешеләр үзебез белмәгәнне дә белә. Килешик алар белән. Рәнҗетмик аларны. Җитәкләшик. Ришатның кәефе шактый кырылган кырылуын. Әмма монысы да әйбәт билгеле баса. Димәк, битарафлыктан колак каккан ул. Далой гамсезлек. Димәк, ул да яратырга өйрәнә. Сүз бирәм, тәүбә, бу соңгысы. Сиңа булай ук якын килмәм. Ришатны рәнҗетмәм. Күптәнге хокуксызлыгымны ниһаять таныр чак җиткәндер. Гөлчәчәк. Синең исемең 100 кабат язылган кагаз белән бергә бөтен тилелекләрне, соңгы талпынышларны учка кысып, кәрзингә аттым. Телефон трубкасын көненә 3 тапкыр күтәрсәм, 5 кабат номерлар җыйсам да, соңгы санны әйләндермәскә көч табып, трубканы яңадан шап итеп куям. Кайвакыт тавышыңны ишетеп ял алам. Алло, тавышың яман су, ләкин тере. Җәйге су белән яшел су ефәге берләшкән кебек. Эшеңнән аерган булсам кичер. Шалтыратмавыңа карап фикер иткәндә эшең дә күп. Ришат белән очрашуларда дәвам итә. Исемә төшсә, бөтен гәүдәм көзән җыергандай бирешә дә, яман иянәк тәмам хәлдән тайдыргач кына яңадан ычкындыра. Шундый хәл белән килешеп, инде тынычлана да язган көннәрнең берсендә Ришат шалтыратты. Вәгъдәсендә торган, базарга чакыра. Анда кемнәр буласың? Үзегез генәме? Үзем генә түгел, Гөлчәчәк тә. Аның эчендә шулай бергә булсак, әйбәтрәк сыман. Килешенгән сүз. Һәр кем үз юлы белән атлап, Каинның ишек төбендә очрашканны көтә. Башта риза булгач, хәзер баш тартсаң җайсыз. Булай да нишләптер барасы килми. Җан карыша, килештерми. Ләкин барыбер билгеләнгән сәгать сине үзенә буйсындыра. Мәҗбүри рәвештә. Хәтта ишек төбенә беренче булып килгән кеше үзем булдым әле. Икенчесе син. Өченчесе баскан җирдә авам дип торам. Ришат. Кул кысышканда гына таныдым. Сакаллы. Әйе, кап-кара сакал. Инде бөтен нәрсә аңлашылды димәсәк тә, бер нәрсә көн кебек ачык. Сез килешкәнсез. Якынлаша алгансыз. Инде син Гөлчәчәк, бу сакалга чытырдап ябышта. Аны бу юлы әллә нинди очракларда да ычкындырма. Мин сине бераз беләм бит. Нәкъ шулай булачак та ул. Мин сине котлыйм, Гөлчәчәк. Ни белән? Кара сакал белән. Ришат моны гади шаярту дип кенә аңласа, син икенче төрлерәк кабул иткәнсеңдер. Елмаюын елмайдың, ләкин ниндидер үпкә белән. Иреннәреңне кыскалап. Тик сүз озайтырга вакыт беткәнлектән, тиз генә эшкә уздык.
Базар билгеле нисбәти базар. Башта ник алай атадылар икән дип гаҗәпләнәсең хәтта. Чынлыкта ул гадәти концерт, һәвәскәрләр чыгышы. Тагын да дөресрәге, Мәскәү телевидениесе оештыра торган КВН шаукымының әдәбият һәм музыка белән кушылмасы. Тагын шуны өстәргә кирәк. Безнең шәһәр өчен буларның бөтенесе яңа, джаз, рок. Халык музыкасы ишетәм дигән кеше монда йөрми торгандыр. Концерттан соң шул ук музыкаль кычкырулар, уфтану, чакыру, эзләү югалтулар, чуалулар арасында конкрет кешеләр бөтерелүе, сикерү, ыргулар, көлү, шаярулар, елаган булып кылану һәм чынлап, ләкин яшьсез елаулар, бөтенесе бергә. Кешеләрнең бәясе бу базарда тышкы кыяфәт белән билгеләнә. Велюр яки джинсы костюм беренче категория. Калганнары исәпкә алынмый. Үзеңне кыйммәтрәк бәяләсеннәр дисәң, шуны истә тот. Синең элекке дусларың Шамил белән Тәнзилә мөгаен шушындыйрак җирләрдә чыныгы алганнардыр. Базар минем өчен мәҗбүри түгел. Көткәнемчә син танцыны Ришат белән башладың. Синең белән мин күп дигәндә 2-3 тапкыр чыкканмындыр. Эшнең үзем теләгәнчә, әдресрәге, теләмәгәнчә булуын сизеп, шатланырга тиешле кеше ярым үлек хәлгә төштем. Күз алдында төштәгечә сүрәтләр буталышы. Күңелгә тынычлык биргәне шул гына. Әкертән танцыларга тагын минем белән чыктың. Үзем өчен азакысы дип исәпләнгән танцыдан соң икенчесенә чыкмыйча, без синең белән тукталып калгач, Ришат килеп җитте дә, мин үзем өчен балалар вакытының инде беткәнлеген әйтеп, сабуллашырга керешкәч, Ришатка матуррак сүзләр әйтү өчендер. Монда сез һаман үз кеше икән әле. Студентлардан аерылмыйсыз ук. Ә миңа инде бераз уңайсыз дип куйдым. Бары тик сүз куешканга күрә генә килдем. Тәүбә, бүтән булмас. Начарлыгым тигән булса, гафу итегез. Хушыгыз дидем. Студентлардан сез дә аерылып тормыйсыз дип җавап кайтарды Ришат. Шуннан соң кул кысыштык. Ә сиңа нишләптер башкына кактым да киенергә чыгып киттем. Гардеробтан балония куртканы кулга тоткан килеш, аркага салып кына чыктым. Аннары бөтерелгән кешеләргә, чайкалган дулкынланган чуармасыга карап, бераз торгач, әкрен-әкрен атлап, әйтерсең кемнедер көтәм, чыгып киттем. Нәрсәдәндер, чынлап та аерыласы килми, ниндидер көчтер йөрәкне өстерәп чыгарырдай үзенә тарта. Ләкин яшертен көчтән мин өстен чыгарга тиеш. Мин аны йырып үтәргә, мәңгелек иркенлеккә чыгарга тиеш. Һәм җиңдем, һәм чыктым. Баскычтан көч хәлгә төшеп, асфальт урамның тап уртасыннан атлап киттем. Ножар! Кемдер эндәшә. Ишетәм, таныйм, ләкин колакка, зиһенгә ышана алмыйм. Ышанмаска тырышам. Инде тавыш елаудан яман ачыргаланып эндәшә. Абба, ишетәсеңме, тукта! Ортка борылам. Син. Ни уйларга, нәрсә эшләргә белмичә каттым да калдым. Син шашкан кешедәй кулларыңны бутый-бутый йөгереп килдең дә күкрәгемә ташландың. Еларга, үксергә керештең. Мин исә үземнең баягы көрәшүемнең җиңелү белән төгәлләнүен, җиңелүнең әйтеп аңлата алмаслык татлы икәнен, нәрсәгәдер әзерләнүем, теләсә нинди фаҗига, теләсә нинди җәзага әзер булуымны тойган хәлдә, синең чәчләреңне сыйпап торам, урамның нәкъ уртасында. Ә баскыч төбендә кара сакал. Кем соң әле бу? Әй, барыбер түгелмени. Сакал булгач, сакал лабаса. Хәзер ул шунда калачак. Хәерсез кара сакал моннан ары сине һич кайчан эзәрлекләмәячәк. Әнә ул моны үзе дә аңлады. Безгә кул селтәде. Ләкин китте дигәч тә, яңадан баягы урынына килеп басты. Мин аның ни теләвен, әллә нинди бик зәгыйф тыйымлау белән генә тоям да, сиңа ялынып эндәшәм.
Син молодец, Гөлчәчәк, син акыллы, искиткеч син. Тик бүтән болай ярамый, ишетәсеңме? Тагын да акыллырак булырга кирәк. Әнә Ришат сине көтә. Ачулана күрмәсен. Бар син аның янына. Ә безгә, икебезгә бер кая да юл юк. Без болай да читтән ашып, шактый ерак киттек. Адашып йөрдек. Бөтенләй югалмыйк дисәк, бар син Ришат янына. Юк, аның белән булмый. Тавышың шул кадәр кискен иде ки, миңа кулымны тартып алып, ара атларга гына калды. Ялгызың бераз торырсың да, аптыраудан гына булса да, бер үзең калудан гаҗизләнеп кенә булса да, аның янына кире борылырсың дигән актыкка өметемне дә таптап, яңадан мине куып җиттең. Һәм без сүзсез генә такси тукталышына таба киттек. Дөресрәге шунда таба атлаганбыз. Мин моны машина килеп, шунда утырып барганда гына абайладым. Әйе, без барабыз. Кая? Мин сездән тәки ишетмәдем, кая барыргасың? Шоферга мин кая икәнен аңлата алдым шикелле. Син торган өйгә, һәм аннан соң минем өйгә. Өйгә түгел, зинһар, кая булса да бүтән җиргә дип, син кулларымны тотмакчы буласың, ә мин аларны яшерәм, кире алам. Булай да ярсынган нечкә күңелгә шушы кичкенә нәрсәдә җитә кала. Нишләргә белми үрсәләнә, үртәләсең. Син нәрсә инде бөтенләй? Соңгы кабат, аңлыйсың ич. Икәү генә калырлык җиргә, җир читенә. Алай тиеш түгел дим. Күңелдә Ришат янына китергә тиеш дигән уй. Аңлата алдыммы, юкмы белмим. Күңелдә мин сине хәзер алып китсәм, коточкыч ялганчы, синең киләчәгең каршында хәтта җинаятьче булыр идем. Ә син һаман бүгенге белән канәгать. Бүген менә шушы сәгать, шушы минутлар гүзәл булса, шул җитә. Калганы башыңа да керми. Шушы мизгелләр хакына елларны корбан итәргә әзер син. Сиңа хәзер ярдәм кирәк, булышчы. Ә миннән дә якынрак кемең барсың синең? Әллә уйлар белән мавыгып, әллә артык көчле каушаганга күрә, күзле бүкән булып катканмын да калганмын. Шул хәрәкәтсез бүкәнне тегеләй дә булай да тарткалап уята, кузгата алмаганны сизмичә, инде син миңа бөтенләй аңлашылмас сүзләр пышылдыйсың. Барысын да аңладым бүген. Син ялгышасың. Мин сиңа бер качан хыянат итмәдем, бер кемгә дә ияләшә алмаячакмын. Сиңа өметләнү барыннан да олырак тилелек. Инде бер генә нәрсә кала. Син аны беләсең. Була язды дип әйткән идем. Тик юкка өметләнгән булып чыктым. Хәтерлисең бит? Хәтерләмим, аңламыйм, Гөлчәчәк. Синең дәвамыңны алып китергә кирәк миңа. Соңгы өмет шул гына. Мин үләргә җыенмыйм, үзең беләсең. Ашыктырма зинһар. Аннан соң бит беләсең, минем инде дәвамым бар. Ул инде үз көнен үзе күрерлек. Ә бусы озаграк, арырак алып китәчәк сине. Тагын да арырак. Мин үз балама, энҗегә хыянат итә аламмы? Ул бит үзе генә булуга күнеккән. Ул мине кичермәс иде. Юк, Гөлчәчәк, син мине җинаяткә тәрәсең. Ә җинаятчы синең яратуга да лаеклы булмас иде. Гафу ит, Гөлчәчәк. Син үзең мине гафу ит. Сискәндереп, кискен ят тавышың колагымны урттырды. Туктатыгыз, зинһар. Машина чырылдап туктады да, минем башка ни буласы килеп җиткәнче чыктың да, ишекне ачу белән шакылдатып яптың һәм каядыр йөгереп тә киттең. Ә минем машина үз юлым белән ара алып китмәкче. Ләкин 2-3 минут узгач та ниндидер каты нәрсә сугылгандай, кинәт баш чатнап китте. Төнге урамда бер үзен калдырдым бит. Машинаны мин дә синең кебек капыл туктаттым. Синең кебек үк чыгып та йөгердем. Ләкин кайдадыр еракта шәүлә. Син булырга тиеш. Ә мин куып җитәргә тиеш. Ләкин ул да булмады, аркама тупас тавыш бәрелде. Эй, тукта! Тукталам. Сезнең өчен кем түләр? Акча, ә? Менә нәрсә? Биттем мин булай булгач. Синең кебек тиз генә китә алмыйм икән. Нинди минутлар кесә кабалап, акча эзләп үтә.
син бит ераклашасың. Шоферга күпмедер акча бирдем дә, юләр кешедәй тагын торып йөгердем. Ләкин бу вакытта инде алдагы ерак шәүлә бөтенләй юкка чыккан иде. Йөгердем дә йөгердем, чаптым да чаптым. Макмай шикелле телләрне асылындырырлык хәлгә җитеп алҗыдым. Мәгәр сине таба алмадым. Атлап кына да ары сугылдым, бире ыргылдым. Изләрен калдырып китмәгән идең. Күккә ашкандай юкка чыктың. Аякка уралырга азапланган кылка күлдәүкләрне үстери-үстери, үкенүләр һәм уфтануларның, хәерле һәм хәерсез хатирәләрнең өсләренә баса-баса, һәм ахрысы, төнге утлар сыман юлга яткан уйларны, өметкә охшаган тойгыларны таптый-таптый, төн карасы шикелле куе, дөнья хәтле зур кара сакалны йолкып атырга тырыша-тырыша, һәм максатка һич тә ирешә алмыйча, хәлдән таеп, вакытлы чагына дип яшәгән фатирыма кайтып аудым. Ләкин монда мин чит кеше, квартирант кына. Кем нәрсә әйтсә дә төшенер, җавап бирер хәлем юк. Миңа тизрәк үз өемә, гаиләмә кайтырга, таңга, якты иртәгә чыгарга кирәк. Хөрмәтле Наҗар, инде миннән хәбәрләр көтмә, үземне дә эзләмә, барыбер таба алмассың. Гәрчә син мине ишетсәң дә, моннан соң арабыз бөтенләйгә өзек булыр. Безне таныштырган, якынлаштырган һәм мәхәббәт иделенә ыргыткан шаулы шәһәрдән мин инде еракта. Монда ни дә булса эзләп килмәдем. Нинди дә булса яңа бәхет, яңа эш, яңа мәхәббәт табармын дип уйламыйм. Китүем синең янда, синсез газап чигүне калдыру өчен генә, һәм сиңа комачау итмәс өчен. 8 яшьтә Кама аръягына йөзеп чыкканда ук шушы язмышны сайлагачсың, хәзер инде кемгә үпкәләргә мөмкин? Зарланмыйча түзәргә кала. Зарлану, ах урынына бәлки әле котылгысыз җәзаны аңлы рәвештә кичереп, шиктән уза белү бәхете белән ялгызлыкта горур калу мөмкиндер. Дөньяда бәхәсле булмаган бәхет юк бит. Ләкин инде шуны беләм. Ялгызлык сагышын дискотекалар шау-шуы күмә җиңә алмый икән. Өйдә дә, кичәләрдә дә. Үз мисалымда, җаным тәнем белән тоеп инандым. Шулай булгач, синең мине башка тормышка күчерү өчен булган интегүләрең әрәмгә китмәгәндер. Мин чынлап та гарип кеше. Гариплегем программасызлык. Эштә һәм тормышта. Сизмәстән, сине дә шул хәлгә төшерә яздым шикелле. Хәтерлисеңдер, гел стресс хәлендә яшәүемнең фәнни сәбәбен син баш миендә гаҗәеп молекулалар, эндорфиннар җитмәү белән аңлаткан идең. Баш миендә эндорфиннар синтезлауның артуы дөрес тәртип өчен, әйбәт эшләр, гамәлләр өчен бирелә торган бүләк, шатлык, тынычлык, ләззәт тойгысы белән түләү. Акыл без җәнлекләрне камчылап та, сыйлап та өйрәтә. Стресс эндорфиннарның җиткелекле ясалмавы. Зиһенем әгәр җаныма шундый җәза бирә икән, моңарчы булган тәртибемә, тәртипсезлеккә дисәм дөресрәктер, бөтен организмым, табигатем каршы килә дигән сүз. Тикшерә эзләнә төшсәң баш миендә, эндорфиннарны ясалма рәвештә барлыкка китерә торган препарат эшләп чыгарырга, һәм шул дару ярдәмендә вөҗдан җәзасын, уңышсызлыклардан канәгатьсезлек тойгысын җиңеп, гел рәхәтлек, шатлык кичереп кенә йөрергә дә мөмкин булыр иде. Ләкин бу наркотик сыман алама нәрсә. Кешелек каршында гафу ителмәслек җинаять булыр иде. Әйе, табигатьне алдарга ярамый. Чөнки ул барыбер алдатмый. Ахыр чиктә барыбер үчен ала. Колакларны томалый алса да, шау-шулар баш миен, вөҗданны алдый, саңгыраулата алмадылар.
Инде табигатым белән килешермен дип ышанам. Әгәр шуңа ирешсәм, әйдә, син әйткәнчә булсын. Иярә бирсен артымнан ялгызлык. Кара сакал. Син үзеңчә яшә. Бәхетле бул. Бәхил бул. Кайту. Бәхетле азак. Ножарның күп төрле кәгазьләре арасында борын-борыннан, нәсел-нәсәптән, кардәш ырудан калган төрле язулар саклана. Аларны укыганда буыннан буынга күчә килгән тойгылар, ерак аралар, океаннар аркылы кыска дулкыннар аша килгән сәер авазлар, соклану аптыраулар, уфтану үкенүләр, чакыру эндәшүләр, ялвару пышылдаулар, рәнҗү үпкәләүләр, табышу һәм югалтышулар җирне ураган радио сигналлары белән кушылып ишетеләләр. Ножар кәгазьләр актарып утырганда шул авазларны тыңларга ярата, һәм бу вакытта аның үз йөрәгедә шундый ашкыну, талпынулар белән тула. Дөнья өстендә ике кеше сөйләшә, ир заты һәм хатын-кыз заты. Соңгы вакытта Ножар бу затларның берсенә Гөлчәчәк, икенчесенә Ножар дигән исем бирде. Ләкин мәңге тынмас тыелган сөйләшүләр аның өчен кинәт өзелде. Аерылышуның гомерлеккә икәнен Ножар бөтен җан тирәнлеге белән тоя хәзер. Гөлчәчәк бөтенләй юкка чыктымы? Монысы белән Ножар килешә алмас. Ножар белә, бөтенләй юкка чыкмады Гөлчәчәк. Ул табигатьнең үзендә калды. Тынлыкта су, яңгыр шыбырдавы, җил белән яфрак очрашуына әверелеп килә дә, үзенең таныш мәгънәләрен кабатлый. Ножар ишетә, Ножар тыңлый, Ножар аңлый. Табигать күп чакта музыка булып ишетелә. Яңамы ул, искеме? Кемдер үзенең яман табигатын эшкә кушып, яңаны тирги. Искене яклаган булып кычкыра, яза, кемдер исә искене кирәксез, реакцион кудрәт дип, яңа дигәнне дә битерли. Ножар буларның фәкыйр үк кешеләр икәнлеген белеп яши. Ножар һәр төрле үзгәрешләргә бармаклары белән кагыла алмаган сурәттә дә күзләре белән, күзләре белән барып җитмәсә, акылы белән эзли, таба, тоя. Барысын бөтен итеп күрә һәм ишетә ала. Яшәр көче булган һәр яхшылык дөньяда шик дигән нәрсәне белми. Еллар аша алга омтыла. Үлде дигән искелек тә бөтенләй үк бетми. Алар да шулай бергә үрелә-үрелә, киләчәк яктылыгына үрмәли, үсә тора. Ножар аның буынга сикергәнен, үскәнен тыңлый. Бу мизгелдә каяндыр бик якыннан гына килә ул аваз. Нинди әсәр әле бу? Диккать беләнрәк тыңлагач, авторы исеме ачыклана. Тигеш исемнәрдәмени? Эш шунда. Бу өр-яңа музыка. Электр органы, компьютер. Тавышы ачык ишетелсә дә, ритм бәйләнчек түгел. Йокы даруы сыман тынычландыра, хәтта оята да бугай әле. Бүтән төрле поп-музыка әсәрләрендә була торган һәлакәт сиземе, усаллык, агрессивлык шаукымы юк монда. Pink Floydка да, бүтән ансамбльләргә дә хас булмаган җиңел, тыныч моң. Тыңларга мәҗбүр итсә дә, һич ирексезләми. Тыңламасаң тыңлама. Рәхәт һаваны суламасаң сулама. Ул барыбер күңелгә үзе тула. Юкка гына кислород дип аталмаган бит әсәр. Тема акрын үсә. 4 бүлек, бөтен бер пластинка. Вариантлар кушылмасы. Кайдадыр борынгы орган тавышы, Бах. Тыңлаганда борынгы стилгә хәзерге заман призмасы аша карыйсың.
Дөнья музыкасы шулай. Рәнҗеп, усаллашып, кычкыра-кычкыра дарыгач, яңадан бахка әйләнеп кайта. Бүтәнчә булдыра аламыни ул? Күпмедер буталулар, мәгънәсез сыман шау-шулардан соң дөнья барыбер тынычлана. Тыныч иртәдә чыккан кояшка ияреп, хакыйкать калка. Көн күрештәге модерн көче бер ара халык җырларын вакытлыча читкәрәк этәрде. Аларны җырлау модадан чыкты, искерде, кызыксыз, тавыш-тынсыз гына ята бирсеннәр. Юк, монысы да икенче төрле булып чыкты. Саф мәгънәсендә моданың соңгы авазы нигезендә пөхтә һәм матур киенеп, халык җыры барыбер үз юлын таба һәм дөньяга чыга. Яңа ритмнарда, яңа инструментлар, яңа тавышлар белән үз киңлекләренә әйләнеп кайта. Наҗар үзенең гөлчәчәк белән ни сәбәпле очрашканын һәм аерылганда әрәм тоелган вакытның заяга гына китмәгәнлеген кабат төшенә. Яшәүнең гомер озынлыгы белән генә үлчәнмәвен ул булай элек тә аңлый иде шикелле. Шулай да моннан ары ул үз биләмәсендә генә гомер сөрер. Читкә чыгуы тик гөлчәчәк аркасында. Аның мавыктыргыч көчендә, кызыктыргыч ирегендә, табигать каннарга үзе салган теләк-теләпләргә бирелүендә, үзенчә саф бер катлылыгында, тилелегендә булгандыр. Әйе, Наҗар моннан соң тыныч, сабыр гына яшәр. Гыйльми совет утырышларының берсен дә калдырмыйча йөреп, өлкән галимнәр белән бер сыйфатта акыллы чыгышлар ясар. Һәр кемгә билгеле булган, моңарча банальны дип үзе мыскыл иткән мәсьәләләр буенча бәхәсләр купса да катнашып, озын-озын нутыклар сөйләр. Көлгәндә дә җитди көләр. Гөлчәчәк хәтерли микән? Аның белән дуслашкан, табышкан көннән башлап, Наҗарга бер ак чырайлы, дөм кара чәчле, тулырак кына чая кыз гел генә сүз куша, алгысындырырга азаплана иде. Бер елдан артык инде бергә яшәмәгән якын кешеләр янына, хатыны Фәнүзә һәм кызы Энҗи янына бөтенләйгә савыгып кайтканнан соң һәм 10 көн буе тагын авырып ятканнан соң эшкә баргач, Наҗарга ул кыз белән баскыч буйлап тагын икәүдән-икәү атларга туры килде. Ләкин ул кыз илтифатсыз гына керфек сирпегәч, Наҗарга бүтәнчә күтәрелеп карамады. Чөнки ул аны бу юлы танымады. 1979 ел. Әлеге һәм башка аудио китапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудио китапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.